Mhm. Рахмет. ВКонтакте соцсети. Oh, 1, 2, 3. Oh. Oh.
Сәлем, қойшандыр Йылдыз Миңнуллина, шық қараңғы пішмағыңнан, шық урамға, шықта қора көпме тұрмыш жанлы ғауға, бұл урамда бір кіші де ортық түгіл деп язған еді, әмі қазір бар да өзге, жер де өзге, көк те өзге, һәм бұл исемлекне шексіз ұзақ давам етергә булыр иде, әмі ең мөһиме вазғият өзге. Һәм біз әлеге вазғиятка яраклашырга мәҗбүрбез. Әмі миңа калса, біз әлеге вазғиятка искиткеч шәп яраклашабыз, һәм нәкъ менә шуңа күрә хәзер без монда. Һәм быел мин татарча сөйләшәм акциясе 15-нче тапкыр уздырыла. Шуның белән сезне тагы бер кат сәламлыйм һәм тәбриклим. Һәм шушы урында мин быелгы мин татарча сөйләшәм акциясының форматы белән кыскача таныштырып уздырырга телим. Без башка елларны Бауман урамында күрешә торган идек, әмма быел да без ерак китмәдек һәм без Аудио Казан студиясында. Бу урында безнең партнерлар белән таныштырып үтү дә урынлы булыр дип уйлыйм. Без Татарстан Республикасы министрлыгына, Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгына, Аудио Казан студиясына, Yummy Music Label'ына һәм Ялкын журналына бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Мин татарча сөйләшәм акциясе ул быел бит инде менә бүген Габдулла Тукайның туган көне. Һәм Габдулла Тукайның туган көне миңа калса ул гомумән татар шигърияте, татар сүзенең дә көне. Мин моның белән нәрсә әйтергә телим, комментарийларда активрак булыйк һәм үзара аралашыйк. Һәм әле мин үзем белән дә таныштырмаган идем, хәзер менә шундый мөмкинлек тә килеп чыкты. Хәзер чатта кайда сез безне карыйсыз, мөһим түгел. YouTube, ВКонтакте, Facebook мөһим түгел. Сәлам, мин фәлән һәм ниндидер берәр җөмлә язабыз. Мисал өчен, мин гүзәл һәм мин сезне бик яратам. Сез үзара таныша торган арада искә төшеп китте, һәр елны мин татарча сөйләшәм акциясе үзенчәлекле һәм башка елларга охшамаган булып уза. Әмма алайда кайбер якларда үзенчәлекләр һәм уртаклыклар бар. Һәм шуларның берсе ул кызыклы мизгелләр. Хәзер без махсус сезнең өчен алдагы елгы мин татарча сөйләшәм акциясының кызыклы мизгелләрен туплап видеоролик әзерләдек һәм хәзер шуны карап үтик. Татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Өемдә, урамда, мин татарча сөйләшәм, шәһәрдә, авылымда, мин татарча сөйләшәм, кайда гына булмасам да, мин татарча сөйләшәм, хәтта йоклаганда да, мин татарча сөйләшәм. Хәлләр ничек? Шәпме? Әйдәгез бергә шәп дип әйтик әле. Хәлләрегез ничек? Афәрин. Афәрин, менә шулай күренә кәефләр күтәренке көннәр бүген кояшлы. Бүген 26 апрель дуслар барчагызны чын күңелдән бәйрәмнәр белән тәбриклибез. Нинди бәйрәм турында сүз барасың? Нинди бәйрәм кайсыгыз белән? Тукайның туган көне әлбәттә. Һәм менә без бүген инде ничәнче ел, 6нчы ел рәттән Бауман урамы үзәгендә мин татарча сөйләшәм акциясына җыелдык. Сез татарча сөйләшәсезме? Сәлам Казан. Ютырмыш безнекеләр барысы бергә Factum Production. Зиги, Балук, Монгол. Кояш яктысында үтсен, киләчәктә юлыгыз, бергә яшәп бергә үтсен, безнең тормыш юлыбыз. Кояш яктысында үтсен, киләчәктә юлыгыз, бергә яшәп безнең тормыш юлыбыз. Бәбәм бәрән, бүрі булып булаган, була тағын. Оныттың әлі, күстәдә шүкеш барын. Итифақ ешкіш, күтәрә кулын, битрәш белән дәтіш. Киләчәк буын, аяққа басыр өчен, кешен басын. Итифақ күтәрә татар басын. Итифақ ешкіш, сүзебез таш, коралыбыз шүкеш. Әйләнмеме баш, телебез тирәсендә, кырыштай хата теш, синең алдында кайнар, музыкаль бөлеш. Эй малайлар, кызлар сөйлем юк әкият. Татарчага тәрҗемә итәм. Әйтегез әле миңа, минем сезгә бер сорау бар. 2017 елның иң популяр җыры нинди булды? Деспасито, әлбәттә, дуслар. Сез аның тәрҗемәсен татарчага беләсезме?
Точно беләсезме? Әйдәгез әле хәзер. Мин дә сезгә җырлап күрсәтәм аны. Киттек, дуслар. Татарча Деспасито. Әкрен генә. Yok indi gel uya kabına bir dediniz mi? Uya! Mene bulay eybek, mene bulay eybek. Bu benim kayıp mı yok mu? Haydi gez, ağı 3, 11. Yok, tağı da kişi ettiğiniz indi bulay ezbit. Bizning Tatarcha 3,5 jurimiz bor. Nishab 3,5 deb aytam. Uchisi tatar tilida. Birisining yartisi o'ris tilida, yartisi tatar tilida. Mening yigitim tatar, u Odrublyas Toritarin. Sizniki da shulay. Наверное, siz tatarlar bo'lsangiz. Сәлем тагын бер кат. Безне алдагы сәгатьләрдә нәрсәләр көтә? Безгә Алсу Хафиз белән Лейла Лерон татар теленә бәйле фейллар һәм уңышлар турында сөйләячәкләр. Тяжело татарский мантипремиясын тапшырачакбыз. Тат Оскар бирәчәкбез. Татарча Википедиягә мәкаләләр язучыларны акчалата бүләкләячәкбез. Шулай ук безнең чит ил милләттәшләребезнең дә безгә әйтер сүзләре бар, әлбәттә аларны тыңларбыз. Һәм әлбәттә инде мин татарча сөйләшәмнең иң көтелгән һәм иң мөһим мизгеле ул музыка. Билгеле инде мин татарча сөйләшәм, һәр елны яшь иҗатчыларга сәхнәдә беренче адымнарын ясарга, үзләренең тыңлаучыларын табарга ярдәм итә торган мәйдан булып килде. Һәм бу елда бу искәрмә түгел. Бүген сез ишетәчәк музыка яңа, сез күрәчәк иҗатчыларның күбесе сәхнәдә әле беренче адымнарын гына ясыйлар. Һәм музыка бүген искиткеч төрле булачак. Монда фолк-рок та бар, татарча кей-поп та бар, акустик басу көе дә бар. Бу сүзләр сезнең өчен ят булса, курыкмагыз, барысында сез үзегез күрәчәксез һәм ишетәчәксез. Хәзер шундый бер сорау туа миндә. Татар теленә бәйле соңгы елда татар теленә һәм мәдәниятенә дип әйтик инде. Нәрсәләр булды, нинди үзгәрешләр булды һәм гомумән нинди яклары белән соңгы ел безгә истә калды. Хәзер әлеге сорауларга җавап табар өчен сүзне Алсу Хафиз белән Лейла Леронга бирәбез. Барысга да сәлем. Күпме халык җыелган, кайлардан сез? Безнең иртә белән Казанда куеп яңгыр яуган иде. Сездә һава торышы нинди микән? Чатта язып чыгыгыз әле, дуслар. Барыгызга да сәлем. Әлбәттә бүген бәйрәм, бүген Габдулла Тукайның туган көне. Һәм инде гадәттәгечә мин татарча сөйләшәм акциясе да сезнең белән бергә. Һәм бу акциянең бер өлешен бүген без алып барачакбыз. Лейла Лерон һәм Алсу Хафиз.
Бу ике кыз кем микән дип сорап утырмагыз инде, дуслар. Без Үрдәк ТВ шоуының YouTube каналында алып баручылары. Йолдызлары. Алсы коралы. Әйдәле фейл сүзен тәрҗемә итик әле синең белән. Ну, мәсәлән, уңышсызлык дип тәрҗемә итеп буланы. Дөрес, уңышсызлык татар теле белән бәйле булган, татар халкы белән бәйле булган нинди уңышсызлыклар искә төшә синең? Әйдәле карыйк, быел инде әлбәттә андый фейллар берничәү иде. Берничә генә түгел инде. Бигрәк тә күп. Иң беренче искә төшкәннәрдән арасында инде ул Салават Фәтхетдиновның туры эфирда барган концерты. Шул тамашаны алып баручылары ни өчендер русча сөйләште. Һәм безнең атаклы җырчыбыз шулардан артта калмыйм дип татарча сөйләште. Күз алдынан русча сөйләште. Русча күз алдыгызга китерә аласызмы? Мин карадым ул туры эфирны. Әкәмәт. Шулай ук җырчылардан ерак китмәскә, Алсу исемле җырчыбыз да бар безнең. Һәм аның кәҗә турында гыйбарәсе. Ләйлә, хәтерләсәң, мин сине яратам, кәҗәне ашатам дигән иде, ман чыган иде ул бер интервьюсында. Хәзер Собчак та татарча бер-ике сүз белеп калды. Ярар, бу ике генә фейл булды бит әле. Мин алдан бер список әзерләгән идем. Әйдә аларны әйтеп китик. Әйдә, миндә дә бар ул. Google белән Facebook юк иттеләр бит кечкенә телләрне. Реклама биреп булмый хәзер Google'да татарча. Зур хата бу, бик зур хата. Әйе, мин дә шулай уйлыйм. Һәм шундый хаталарның берсе ул менә йөрәккә тияйме, рус телләрен конституцияга кертәләр дип әйтәләр. Әйе, ансын да ишеткәнем. Һәм шунда ук шундый бер зур сорау туа, ни өчен туган телләрне һәм кече милләтләрнең телләрен шулай ук әлеге документка кертмәскә икән? Ярар, конституцияне кабул итмәгәннәр, бәлки ниндидер үзгәрешләр булыр. Карарбыз. Мәктәпләрдә татар теле дәресләре кимәгәннән кими, һәм әле шуңа өстәп татар теленнән программаларын урыс теленә тәрҗемә итәргә кушалар. Менә минем әнием көндә программаларны тәрҗемә итеп утыра хәзер. Бу бит инде еллар буе сузылып килә торган проблема һәм шундый ук еллар дәвамында безнең проблемаларның берсе шулай ук сузылып килә, ул илмә такталарында татар теле азлыгы. Бу әлбәттә үзгәреп булмастай әйбер түгел. Һәм аны ничек үзгәртергә була икәнен турында без әле алдагы минутларда сөйләшәчәкбез. Ләйлә белән, сезнең белән, шулай ук безнең белән калыгыз. Калыгыз, әлбәттә. Һәм YouTube'та бит әле без бүген YouTube'та да утырабыз, име? Татарча юк, саф яхшы контент. Хәзер бар. Чөнки без YouTube'та. Ярар, файлар турында сөйләшсәк, күңелсез булып китер, име? Әйдә күңелле өлешкә күчик. Нинди яктан уңышсызлыклар булып алды соң? Әйдәле, бүген бит бәйрәм, күңелле әйберләр турында да сөйләшергә кирәк. Беренчесе ул минем яраткан, безнең яраткан президентыбыз Рөстәм абый үз Инстаграмында татарча хәрефләр белән яза башлады. Менә бит ниһаять, хәзер инде хәерле иртә, хәерле иртә түгел, хәерле иртә саф татарча языла. Бу үзе бер бәйрәм булырга тиешле бер көн кебек. Календарьга кертегез, пожалуйста, ул көнне. Нәрсә әйтергә кирәк? Заманча сәнгате үсеше дәвам итә. Сәнгать үсә, яңа постановкалар, яңа яшь буын иҗатчылар барлыкка килә. Һәм әлбәттә кемнедер бу факт сөендерә, кемдер инде бу постановкаларны тәнкыйтьли, ләкин шуны әйтергә кирәк, беркемне дә алар битараф калдырмый. Егетләргә, кызларга афәрин. Афәрин, дөрес, чыннан да. Тагын бит әле ике телле мәктәпләр дә ачыла, полилингваль мәктәпләр дә ачыла хәзер Татарстанда. Бу бит инде безнең бер-ике телне белгән кешеләр күпкә зирәкле икәнен психологлар инде ничә тапкыр әйтеп чыкты. Менә бит Ләйлә, син ничә телне беләсең? 4-5 тел беләм дип әйтә алам. Шулай ук татар теленнән ерак китмик, әйме? Бүген бу безнең төп темаларның берсе, әйме? Әйе. Татар телен өйрәнергә теләгән һәрбер кеше, танылган полиглот Дмитрий абый Петров иҗат иткән тапшыруларын карый алачак һәм шунда аның ярдәмендә татар телен өйрәнәчәк, әйме? Ул былтыр федераль каналларның берсендә чыккан, инде хәзер бүтән тапшырулар интернет шелтәрендә бар. Кирегез, тыңлагыз, өйрәнегез, карагыз һәм рәхәтләнеп татарча сөйләшегез. Һәм тагын бит әле Google татар теленә күчте, әйме? Татарча тәрҗемә итә алабыз хәзер без Google'да. Бу да бәхет.
Әйе, һәм моны булдыручыларга инде аерым бик зур рәхмәт һәм зур сәлам юллыйбыз, име? Әйе. Тагын бер уңышлы хәбәр турында әйтәсем килә. Бу инде бик зур бәхәсләр тудыра торган тема, име? Бик актуаль тема, әлбәттә соңгы 2-3 атна эчендә. Зөләйха күзләрен ача сериалы. Ниһаять Зөләйха күзләрен ачты. Һәм шуның белән бергә бөтен ил татар артистларын, татар сөйләмен ишетте, татар артистларын күрде, татар җырларына гашыйк булды һәм инде безне бу факт әлбәттә сөендерә. Бу бит татар артистлары федераль каналга ләгүн, аларның бит зур хыял бит инде уйме. Әлбәттә. Алар лектеләр, хыяллары чынга ашты. Һәм Котлыйм. гонорарлары да үсәчәк. Шул вакытта мин әйтмичә кала алмыйм. Умырта берләшмәсе Мәскәүдәге Эхо аккаунтында, Эхо Москва аккаунтында татарча постлар чыгарып киде. Менә бит. Әйе. Мин аларга рәхәтләнеп лайклар куям һәм сез дә дуслар безнең тапшыруга, безнең туры трансляцияга лайклар куегыз. Аннарсын Эхо Москва аккаунтына кирип, шулай ук лайклар куегыз. Хәзер әйдәгез озакка сузмыйча, татар теленә багышланган ролик карап алыйк әле. Анда безнең кандашларыбыз, фикердәшләребез үз уйларын сөйли. Бірінші сұрау, как ты выучил татарский? Баштан мин аны әйрәнеп бетермәдем әле. Мин гомрем буе әйрәнеп ятам. Беренче тапкыр мин беренче класста таныштыра башладым. Башкалардай, шундый ук. Айырмасы башкада. Мин аны онытмай калдым. Ни өчен мин мәктәптә барысын биргәнне онытмадым. Чөнки стимулларым менә шундый булды. Вот сез монда яшисез, сезнең яныңда башка кешеләр әле нинди серле телдә сөйләшәләр. Сез аларны аңламыйсыз. Ни өчен бу? Сез бит кызганучан, сезгә ачык булмаган серләр булмаска тиеш. Вот шундый стимуллардан мин миңа барысын биргәнне онытмый калдым. Ике телне белгәннәр, аларга чит телләр дә ачык. Аларга бер нинди абстракцияләр ачык. Вот үстерү өчен мин үз балаларым белән баштан русча, но татарча да бераз сөйләшәм. Минем өчен бу бик тә мөһим. Миңа чит кешеләр татарча эндәшсә, мин шат булыр идем. Чөнки хәзер шундый эндәшүләр юк Казанда. Сез зыялы битне күрсәгез, яшь зыялы битне күрсәгез, сез аларга татарча эндәшә аласыз. Аңламаса гына русчага күчегез эндәшүне. Ике теллек нәрсә ул? Ул нигезгә бик яхшы үстерү ысулы. Аннан гына ике тел белсәгез, сездә ике тел бар, ике өй бар, ике идентичность бар. Сезгә күбрәк ишекләр ачык. Аннан гына, бер нинди гадирәк файдалары бар, әлбәттә. Вот Төркиягә барсагыз, сезгә барысы да ачык. Язмалар ачык, сөйләшүләр ачык. Кызыксынучан булыгыз. Сезнең яныңда бер нинди сер калмас. Уйлагыз. Будьте любопытными. Не допускайте того, чтобы вокруг вас что-то оставалось от вас в секрете. Это самое главное. Баршагызга сәлам, минем исем Ринат. Мин Инстаграмда татар малай булам. Хәзерге вакытта мин 5 төркем алып барам татар телендә. Ул үзенең аккаунт, Татар Суперстар, Татар Family һәм башка 2 аккаунт. Татар интернеты бармы? Бар. Соңгы 5 ел эчендә бик зур уңышларга ирештек. Bütün sosyal şirketlerde, Facebook'larda var, biz YouTube'da türlü akkauntlar açalım ayme, TikTok'ta, Instagram'da, Vkontakte, Одноклассников, hatta Twitter'da bizim alıp barışçılar var. Nindi bloggerlarını qarayım. Min köbrək үзем белә торган кешеләрне qarayım, әйме ул теге вайн шүрүчеләрне, Разил Боршак, Кишермен, Дневник Татарина, кавер ясаучыларны qarayım, Айдарчик бар әйме, вайн шүрүчеләр, шулай ук Инста Татарки, Илюсик Пампусик әйме, ашарга пешүчеләр, Рәфилә Теләшидән, лайфстайл блогерлар ул безнең Василий,
күпме арадан кызык-мызыкны, үземне карыйм, илүземне карыйм, әниемне карыйм. Блогерлар бик күп, хуҗабикәләр бик күп. Мин моңа бик шатмын. Блогер буларга теләүчеләргә берничә киңәшем бар. Иң беренче, үзегезгә җиңел булган контент булдырыгыз, дөресен төшерегез, сыйфатлы контент булдырыгыз, иренмәгез һәм яраткан эшегезне яратыгыз. Һәм бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Әйтергә кирәк, мин Татар гимназиясендә беренче сыйныфтан бирле белем алдым. Шуңа күрә ни өчен мин анда укырга кердем дигән сорау ул күбрәк әти-әнигә туры киләдер инде, чөнки мин ул вакытта әле инде җитди карашлар кабул итә торган яшьтә түгел идем. Ләкин минем фикеремчә, әти-әним барыбер мине шул гимназиягә укырга биргәндә минем татар телене онытмавымны кайгыртканнар. Һәрхәлдә әгәр аларга менә татар гимназиясе белән башка мәктәп арасында сайлау мөмкинлеге биргән булсалар, алар һичшиксез татар гимназиясын сайлаган булырлар иде инде. Шул вакытта безнең туганнарыбызның балалары да, минем 2 туган, 3 туган абый-апаларым да шул гимназияны бетергәннәр иде инде. Кайберәүләре мин укырга кергәндә әле белем алалар иде. Шуңа күрә әти-әниемнең мине кая укырга бирергә дигән сорауга җавап күптән әзер иде инде. Мин Казан федераль университетының математика һәм механика институтына укырга кердем. Яшәгәндә фән, фундаменталь тикшерүләр белән бәйлисем килә. Инде сыйныфташларым турында әйткәндә, алар барысы да диярлек үзләре теләгән уку йортларына укырга керделәр. КГСУ булсынмы, энергия институтына, Казан федераль университетына да укырга керүчеләр шактый. Гомумән барысы да үзләренең вузлары белән канәгать. Кызганычка каршы, мин һәркайда да, бөтен җирдә дә татар телен кулланам дип әйтә алмыйм. Чөнки бөтен җирдә дә аның өчен ал шартлар да юк. Ләкин мөмкин булганда, мин һәр вакытта да татар теленә күчәргә тырышам. Дусларым, танышларым белән аралашу булсынмы, яңа шәхесләр белән очрашулар булсынмы, һәр вакытта да, әгәр дә мин әңгәмәдәшемнең татар телен белгән аңламый икән, мин һәр вакытта аның белән татарча сөйләшергә тырышам. Инде гаиләдәге аралашуны мин әйтеп тә тормыйм. Минем фикеремчә, татар гимназиясендә белем алуның кимчелеге бер дә була алмый. Ни өчен дигәндә, чөнки милли мөхиттә белем алу кешене шәхес буларак формалаштыра. Милли мөхиттә үсеп белем алып, кеше әхлакый ориентирларны таба һәм инде тормышта нишләргә кирәклеген аңлый. Бүгенге көндә татар интернетында бик тә кызыклы фәнни популяр проектлар эшләп килә. Аларның миңа калса иң беренчесе һәм иң әһәмиятлесе ул гыйлем проекты. Чөнки ул бер юлы бик күп фәннәрне үз эченә алып эшләргә тырыша. Әмма аңа караганда да яхшырак проектлар бар һәм аларның беренчесе ул әлбәттә дигән проект. Әлбәттә ул постнауканың татарчасы һәм беренче чиратта татарлар турында фәннәрнең, татарларны өйрәнүче фәннәрнең, безнең әдәбиятыбызны, тарихыбызны, мирасыбызны өйрәнүче фәннәрнең шундый тупланмасы, видео язмалар белән баетылган бик яхшы чыганак. Моннан тыш та безнең төрле волонтерлар тарафыннан ясала торган төрле кичкенә проектлар үсеп килә. Аларны Инстаграмда да күреп була, ВКонтактеда да күреп була. Шул безнең татар Википедиясы ул шулай ук фәнни популяр проектта булып тора өлешчә. Безнең татар энциклопедиясының бар Татарика исемле сайты, ул шулай бик яхшы сыйфатлы сайт. Аны да мин әйтер идем безнең фәнни популяр проектыбыз дип. Шулай ук менә татар телендә фәнни мәкаләләр басыла торган журналлар да бар. Ул фәнни Татарстан исемле журнал мәсәлән, Татарика дигән шундый Татарика дигән исемне алган фәнни журнал бар. Балар да безнең, балар инде популяр проектлар түгел, әмма булар фәнни проектлар һәм алар барысы да безнең өчен бик кадерле. Ни өчен без татарча фәнни популяр проектларга игътибар итәргә тиеш? Чөнки алар безнең телебезнең шундый әгәр дә фәнни тел белән сөйләшсәк, телебезнең функциональ үсешен күрсәтүче проектлар. Алар безнең татар теле ул сөйләм теле генә түгел, шигърият теле генә түгел, фән теле, белем алу теле, гыйлем теле икәнен күрсәтә. Бу бик тә мөһим безнең телебезнең яшәеше һәм үсеше өчен.
Шунда безнең милләтебезнең хурланырлык бик зур галимнәре, фән әһелләре бар. Ул менә барыбызга билгеле булган Рәшит Сөнәев мәсәлән. Сөнәев ул кара укканнар дөньясында шундый алыштыргысыз шәхес, аның кебек менә астрофизиклар бик тә кадерле бу дөньяга. Аларны без дә белергә тиешбез. Ул безнең милләттәшебез, татар булуын белә торган һәм татар булу белән хурлана торган милләттәшебез. Аның уллары да менә шул юнәлештә эшлиләр. Бар безнең менә бик сирәк кеше белә торган, әмма шул вакытта татар милләте белән бик бәйле Харун Таҗиев дигән вулканолог. Ул Франциядә министр урынбасары булган, вулканнарны бик яхшы өйрәнгән. Ул менә вулканнар өлкәсендә Жакив Кусто сыман бик күп видео язмалар, тапшырулар төшергән, вулканнар дөньясын кешеләргә ачкан кеше, һәм ул Харун Таҗиев исемле. Ул татарлар белән турыдан-туры бәйле шәхес. Язмышы бик тә сикәлтәле, катлаулы, әмма ул безнең милләттәшебез. Бар безнең Раил Сәгъдиевләр, Ринат Сәгъдиевләр, бар безнең математикларыбыз, химикларыбыз, менә милләтебезне төрле өлкәләрдә үстергән кешеләр. Шуңа күрә без фәнни милләт, барыбер без фәнни милләт, шигъриятле милләт һәм дә фәнни милләт. Күп теллек яисә билингвизм турында сүз алып барганда, шундыйга гади мисал искә төшә. Мин Казан дәүләт техник тикшеренү университетының Алман Рәсәй алдынгы технологиялар институтының директоры булып эшлим, һәм күптән түгел генә миңа Алманиягә шалтыратырга туры килде. Телефон трубкасын профессорның хатыны алды да, минем сорауга "Could I speak to Professor Herman, please?" дигәнгә ничектер аңламый дип җавап бирде. Ләкин мин бик яхшы беләм, инглиз телен бу хатын бик яхшы белә. Ләкин ниндидер сәбәпле ул миңа җавап бирмәде. Шул ук вакытта аптырамыйча мин аңа "Ich möchte mit Professor Herman sprechen, bitte" дигәнгә ул миңа җавап та бирде, профессорны да чакырды, бик җылы рәвештә минем белән саубуллашты да. Бу гади мисал Нельсон Манделаның сүзләрен яңадан ассызыклый. Кешеләр белән чит илдә сөйләшсәң икән, аларның акылына мөрәҗәгать итәсең. Туган телендә җавап бирсәң икән, аларның йөрәгенә үтеп керә аласың. Һәм күп теллек турында сүз алып барганда, иң мөһимен шуны аңларга кирәк. Күпме күбрәк без телләр беләбез, күпме күбрәк без мәдәниятләрне аңлыйбыз, шул кадәр безгә җиңелрәк булачак төрле ил, төрле милләт кешеләре белән элемтәдә булырга һәм мөнәсәбәтләрне үстерергә. Дөнья хәзер бик глобаль һәм һәрберебезгә дә чит ил кешеләре белән яисә эшләргә, ял итәргә, яисә башка мөнәсәбәтләрдә булырга кирәк. Һәм күп теллек ул шул мөнәсәбәтләрнең нигезе. Әлбәттә, күп теллекнең башка алдынгы яклары да бар. Күбегез беләсездер, когнитив яктан, фикерләү рәвешеннән билингваль балалар һәм олылар тизрәк фикерли беләләр, тизрәк һәм яхшырак проблемаларны шишәләр, хәтерләре яхшырак. Билингваль кешеләр Паркинсон һәм Альцгеймер авыруларыннан үзләрен саклап кала алалар. Һәм бик күп башка фәнни яктан дәлилләнгән билингвальлекнең алдынгы яклары бар. Шуңа күрә бар кешегә дә мин мөмкинчекләре булгач, Татарстанда берничә телдә сөйләшкән, мөхиттә яшәгәч, шул мөмкинчелекләрне кулланып, татар, чуваш, инглиз, алман, француз, нинди телләрне өйрәнергә мөмкинчелекләрегез, теләкләрегез булса икән, өйрәнегез. Бары тик файдага булыр ул сезгә. Безгә инде музыкаль өлешкә дә күчергә вакыт, шулай бит? Әйе, хәзер Амаш төркеме чыгыш ясый. Амаш Әлмәттә оешкан яңа төркем. Алар татар телендә, Европада чыгып аткан синти-поп музыкасын да яраталар икән. Менә бит. Белүемчә, Амаш ул Yummy Music лейблының яңа ачышы. Ул төркемнең катнашучылар арасында Әлмәтнең атаклы электрон композиторы да бар. Мостапейс Айрат Нуркаев. Каршы алыгыз. Күз нурым кебек кенә
минем йөрәк туктар, анат димә генә. Anat dime gene. Ailey, gölgeye, kumbelek, kınayım seni uylap. Ve gölgeye, özüle, uzakkeye. Сәлам дуслар. Арабызда шундый безне илһамландыручы, татар телен үстерүче, фәнен алга сөрүче, яңа мәдәният, яңа сәнгатьне үстерүче кешеләр Аллага шөкер бар. Яхшы, Аллага шөкер, алар безнең арада бар. Алар каяндыр ярдәм дә көтеп тормыйлар. Кемдер алар өчен бу эшне эшләр дип тә көтеп тормыйлар. Рәхмәт өчен дә эшләмиләр. Һәм бер туктаусыз яңа проектлар ясыйлар, үз эшләрен алып баралар. Тагын нинди сыйфатлар безне илһамландыра, тагын нинди кешеләр безне илһамландыра? Ул үзләренең гражданлык позициясын белдерүче кешеләр. Безнең өчен күмәк, уртак эш эшләүче оештыручылар, галимнәр, тел белгечләре һәм башкалар. Дөресме, мин гомумән әйтер идем, безне менә кыю кешеләр илһамландыра. Менә без теге караңгы бүлмәдә утырабыз, күк барабыз да куркабыз нәрсәдәндер. Кемдер менә баса да кыю адым ясый шул караңгылыкка, һәм утны кабыза, без күрәбез, бу инде кичкенә генә подвал түгел, менә зур бер бина, анда люстрал, колонналар, шундый менә минем өчен шундый кешеләр безне илһамландыра. Һәм менә кайвакыт нидер кеше уңышка ирешә дә, син көнләшәсең дә, мин яхшырак эшләр идем дип инде, нигә ул моңа бөтен бәхет килгән дип инде. Киресенчә, мәсәлән, кеше нәрсәдә эшләде дә, үз безнең күмәк эшебез дип кабул итәсең дә, һәм сез бергә шатланасыз. Минемчә, менә безнең шундый кешеләр. Кайвакыт күңел төшкән вакытлар бар. Кайвакыт уйлыйсың, вакыт җитми, бик авыр, ничектер алда безнең үтәлмаслык юл көтә, туктыйм әле эшләнер әле дип туктыйсың, ләкин безнең арабызда юл ярып баручы кешеләр бар. Һәм безгә нәрсә кала? Шундый кешеләргә, лидер, актив кешеләргә иярергә кала, аларга үз рәхмәтебезне әйтә белергә һәм алардан үрнәк алырга кала. Һәм гадәттә инде бездә примерно билер өлкән кешеләргә, менә стаж өчен менә инде эшләдең күп итеп, менә сиңа премия дип. Яисә кешегә премия биреп, ниндер аны элитага кертәләр инде. Менә сез безнең арабызда хәзер син дип, один из нас. Ләкин безнең премия андый түгел, ул менә хәзерге мизгелне шундый фотога төшерүче кебек инде. Без менә бездә күңелдә саямаслык, шундый әфәрин сүзен әйтәбез. Әфәрин сиңа дустым дип иде. Һәм без аларга премияны бирәбез. Менә тәбрис биреп күрсәтер. Кимне күрсәтәм? Рәдиф күрсәтә тора. Безнең татарларның яңа буыныннан 3 кешегә көмеш рәхмәт билгесе тапшырабыз. Рәдиф, әйдә башлыйбыз. Конвертлар синдә, беренче конвертны ачабыз һәм игълан итәбез. Мин сиңа микрофон тотып торам. Беренче премия бу бирелә Туфан Мамединовка. Режиссер Туфан Имамудинов, аның өчен билгесе ул әлифтә, әллүкидә һәм дәртмән дә хәрефеннән соң хәрефе бар. Туфанга моны хәбәр иттек, аның реакциясын карап узыйк. Миннән һәм Әлиф иҗади төркеменнән. Сәлам, егетләр, кызлар. Мин бик шат бу премияга. Әмма мин уйлыйм, бу минем генә премия түгел. Минем белән бер рәттән барган иҗади егетләрнең дә премиясы. Һәм мин аларны менә мен дип атыйм. Кешеләр, чын иҗади кешеләр. Мен инде ул Марсель, Эльмир, Нурбәк. Аларга мин бик рәхмәтле. Нинди теләкләр бар?
менә мин татарча сөйләшәм, ул безнең инде максат булырга тиеш. Ә инде мин гел татарча сөйләшәм, ул безнең хыял. Һәм теләгем шул хыяллар инде тизрәк гомергә ашсын. Бик зур рәхмәтләр миннән һәм Әлиф иҗади төркеменнән. Туфан, рәхмәтеңә рәхмәт. Рәдиф, икенче конверт. Конверт, мин дулкынланам. Һәм икенче премия, вау, ул безнең дустыбыз Рашат Якуповка. Рәдифнең дустына Рашат Якуповка, ләкин ул тапшырыла күп еллар дәвамында тел активисты булган, татар теленең яңа методикасының авторларының берсе булган кешегә. Гомумән Рашат ул белем таратуда, мәгърифәттә шундый бер якты йылдыз. Аны котлыйбыз. Без аннан да аңа да бу хәбәрне җиткердек. Аның реакциясын һәм видеосын карап алабыз. Дуслар, бик зур рәхмәт. Бу минем өчен бөтенләй көтелмәгән хәбәр. Шул ук вакытта ул бик сөенечле дә. Ни әйтергә дә белмим, дөресен әйткәндә. Ышанычыгыз өчен әлбәттә ки бик зур рәхмәт. Мин татар телле проектлары белән татар телле контент булдыру һәм аны арттыру өстендә мәктәптән бирле эшлим, 10нчы сыйныфта укганнан бирле, дөресен әйткәндә. Һәм нәрсә әйтәсе килә, мин һәрвакыт бер зур принциптан эш итәм, һәм моны бөтен кешегә дә киңәш итәм. Әлбәттә ки, татар теле өлкәсендә мәсьәләләр, проблемнар, үстерәсе юнәлешләр алар бик күп, алар шактый. Һәм без һәрвакыт бары тик дәүләт кенә эшли ала, башкалар гына эшли ала, ой, бу бик зур проект, бу бик мөһим проект дип әйтергә яратабыз. Һәм һәрберебез шулай әйтеп утырса, әлбәттә ул шулай булачак та. Минем иң төп әйтергә теләгән сүзем ул шул: татар телен үстерүдә һәрбер кеше катнаша ала. Моның өчен бернинди катлаулы әйберләр дә кирәкми. Моның өчен кимендә кайвакыт берәр кызыклы проектны булдырыр өчен бары тик сезнең кулыгыздагы смартфон гына да җитә. Һәм мин мәсәлән укучыларым белән дә төрле кызыклы проектлар ясаганда шундый принциптан чыгам. Гади булсын, ләкин ул үтемле булсын, кызыклы булсын, кеше куллансын, аның файдасы булсын. Һәм ул Мөхәммәд татарча булсын, татар телле даирәне арттырсын, контент арттырсын. Һәм шуңа күрә мин барыгызны да шулай ук татар телен үстерүдә катнашырга чакырам. Кызыклы яңа проектлар булдырыйк. Аларны ясау бик җиңел, авыр түгел. Күбрәк контент, татарча контент күбрәк булган саен, без аны күбрәк кулланган саен, татар теленең дәрәҗәсе дә артачак. Татар теле шул рәвешле яшәячәк. Шуңа күрә бу эштә бергә булыйк. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Ниһаять, өченче конверт Рәдиф. Өченче һәм иң авыр. Бу Галим Илнур Миргалиевка тапшырыла. Әйе, алкышлыйбыз аны, Рәдиф, виртуально. Илнур абыйга чынлап та зур әфәрин, чөнки ул Золотоордынское обозрение дигән журналның баш мөхәррире. Ул Алтын Урда тарихын, татар тарихын танытып, алга аның татар тарихының продюсеры ул Илнур абый. Һәм бу журнал нәрсәсе белән мөһим, ул Scopus дигән дөньяда иң абруйлы индекска кергән. Һәм мондый журналлар Татарстанда бармак белән санарлык. Илнур абый бу эшне тартып алып бара. Илнур абыйның реакциясын яздыртып тормадык. Әгәр дә сездә аның телефоны, Facebook'та булган аккаунты бар икән, бездә комментарийларда да аңа котлаулар һәм аның үзенә дә шәхсән язып булаймы, котлыйбыз дип, аңа менә шундый сюрприз булсын иде. Без аңа алдан хәбәр итеп тормадык. Премиядан кире кайтык музыкага, һәм безнең хәзер җанлы музыка башлана. Сезне истә булса, без инде берничә ел мин татарча сөйләшәм конкурс кысаларында конкурс уздырабыз инде, һәм менә яңа төркемнәр эзлибез, яңа җырчылар, арны кулдан җитәкләп, хәтта сәхнәгә чыгарабыз инде, син дә булдыра аласың дип. Һәм менә ниһаять тагын бер конкурс узды, тагын яңа җырчылар табылды. Шуны әйтергә кирәк, без гадәттәгечә уздырабыз анда тавыш бирү, һәм безнең ике
җырчы 2 төркем булачак һәм менә хәзер сәхнәдә иң күп тавыш җырлган төркем моны аңлап була инде аны күргәч. Сен икәндә һәм рәхәтләнеп тыңлагыз. Хәзер сәхнәдә Зәкәрия төркеме. Зәкәрия ул безнең Татарстанның консерваториясында Исәнмесез, кадерле дуслар, кадерле тамашачылар, сезнең алдында Зәкәрия фольклор группасы. Һәм инде беренчедән безнең сезне Татарстан өчен шундый мөһим бәйрәм белән, татар теле бәйрәме белән котлыйсыбыз килә. Һәм инде берничә сүз үзебезнең коллектив турында сөйләп китәсебез килә. Безнең коллектив 2017 елда барлыкка килде һәм безнең репертуарда төрле милләт җырлары бар. Димәк, ул Идел буенда яшәүче төрле халык җырларын җырлыйбыз. Монда татар теле, рус теле, удмурт, чуваш, мордва һәм башкалар. Һәм инде сезнең өчен әле генә яңгыраган җыр, ул Трай-рай исемле җыр. Һәм мин Лилиягә сүзне тапшырам. Без аны Чүпрәле районында язып алган идек. Һәм инде бу мишәрләрнең уен көе булды. Хәзер инде икенче яңгыраячак җырыбыз Берлегән җыры. Сез барыгыз да аны беләсез. Бакчаларда чәчәк ата, син утыртканы берлегән. Бакчаларда чәчәк ата, син утыртканы берлегән. Ул да сине көтә сыман, ник белмисең берлегән. Берлегәнем, берлегән, сагындырды бергәнә. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бергәнә. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бергәнә. Син таныймыш мин җаным, гүя кара берлегән. Гүя кара берлегән, гүя кара.
Бөрелегәндәй күзләреңне бик сагындым бер генә. Бөрелегәндәй күзләреңне бик сагындым бер генә. Сөям дигән сүзләреңне кабатлыйм мин җыр белән. Бөрелегәнем, бөрелегән, син бит минем бер генә. Бөрелегәнем, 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 син бит минем бер генә. Син бит минем бер генә. Бик зур рәхмәт. Сәлам дуслар, мин янәдән монда һәм безнең хәзер коточкыч шәп бүләкле конкурс. Шортлар бик гади, безнең ВКонтакте төркемендә барган эфирны үзегезгә репост итеп аласыз һәм күп итеп, максималь күп итеп лайклар җыясыз. Җиңүчегә безнең нәрсә дип уйлыйсыз? Җиңүчегә безнең толстовка менә ул хәзер миндә. Һәм яңадан кабатлап үтәм, репост һәм күп итеп лайклар. Киттек. Безнең менә әлерәк кенә тәбрис белән Рәдиф премиясын тапшырдылар. Тат Оскар дип әйтик инде. Әмма барысы да алда гөл булса, безгә бер нәрсә эшләргә туры килмәс иде һәм безгә үсеш өчен бернинди мөмкинлекләр дә булмас иде. Мин шулай әкрен генә тяжело с татарским антипремиясына таба сүзне бурам. Быел тяжело с татарским антипремиясына кандидатларны сайлау ничегрәк узган һәм гомумән кемнәр кулына китәчәк бүген әлеге антипремия. Хәзер шуны белер өчен сүзне Айрат белән Рашатка бирәбез. Шундый ел җитсен ки, дә шуннан бирле 2000 дип атал. Дуслар, барыгызга да сәлам, минем исемем Рашат. Мин татар сөйләшәм акциясе активистларының берсе. Һәм мин сезгә мин татар сөйләшәм акциясенең тяжело с татарским дип аталган антипремиясе турында сөйләп китәм. Акция башлаганнан бирле аның төп максатларының берсе шул иде: төрле дәүләт һәм коммерцияле оешмалар үз эшчәнлегендә татар телендә куллана башласын, татар теле дә рус теле белән бер тигез дәрәҗәдә кулланылсын дигән теләк иде. 2012 елда без универсиада дирекциясенең татар телен кулланмавын күрдек. Бер елдан соң бөтен дөньяга зур күләмле спорт чарасы узачак. Һәм аның бөтен информацион алып барылышы, мәгълүмати баннерлар, сайты һәм башка төрле мәгълүматы никтер бары тик рус һәм инглиз телләрендә генә башкарыла иде. Шул ук вакытта безнең туган телебез татар теле һәм дә дәүләт телебез аның кулланылышында артык күренми иде. Бу вазгыятькә битараф булмыйча, безнең күп кенә активист мөрәҗәгатьләр юллады һәм дә инде без татар телендә кулланылышын сорадык. Башта уңай җаваплар күрмичә, без бүтән чара күрмәдек, без әлеге оешмага антипремияны тапшырдык. Һәм дә шуннан соң күргәнебезчә универсиада алдыннан бөтен мәгълүмати алып барылыш, бөтен информацион баннерлар, сайт һәм башка төрле мәгълүмат татар телендә дә эшли башлады һәм моны без шактый уңай күренеш дип күрдек. Һәм дә шуннан бирле 2002 елдан бирле тяжело с татарским дигән антипремия тапшырыла. Әлеге премия дәүләт оешмаларына бирелә, ягъни татар телен кулланырга тиеш булган, ләкин никтер үз эшчәнлегендә аны күрмәгән, аны кулланмаган һәм аны хөрмәт итеп бетмәгән оешмалар турында сүз бара. Без, әлбәттә, һәрвакыт позитив яктан тәэсир итәргә тырышабыз. Беренче чиратта без бу оешмаларга язабыз. Без аларга әйдәгез татар телендә кулланыйк дигән тәкъдим белән чыгабыз һәм мөмкин кадәр үзебездән нинди ярдәм кирәк булса, шуны күрсәтергә әзербез. Тәрҗемәме, ул татар теленнән консультациямы һәм башкалар. Ләкин ни кызганыч, һәрвакыт бу оешмалар безне ишетеп калмый. Һәм инде без шуннан соң нәкъ шул соңгы адымга барырга мәҗбүрбез. Без аларга тяжело с татарским дип аталган антипремияны бирәбез.
Антипремияны кемгә эләгә? Мисал өчен 2013 елда без бу премияны Казан мэриясына да тапшырдык. Чөнки ни кызганыч, урамга чыксагыз, еш кына урам исемнәре кебек информацион элмә такталарын без урысча һәм инглизчә ясалганына күрәбез. Татар теленә никтер анда урын юк. 2014 елда без бу премияны мәдәни оешмаларга тапшырдык. Үз эшчәнлегендә татар телен кулланмаган һәм күрмәгән сайтларында татарча аерым битләре булмаган беренче оешманы барладык. Мисал өчен Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры сайты, Әкият Курчак театры. Һәм аларга мөрәҗәгать иткәннән соң алардан уңай җавап күрмичә без антипремия тапшырдык. Һәм бераз гына вакыт узуга әлеге оешмалар үз сайтларын татарчада ачып җибәрде. Һәм без моны бик уңай һәм матур күренеш дип саныйбыз. 2017 елда без транспорт мәсьәләсенә игътибар иттек. РЖД, Россия транспорт şirkәтенә һәм Содружество оешмасына антипремиялар тапшырдык. Сәбәбе бик гади. Кызганычка каршы Казанның Төньяк вокзалында татар теленә урын юк. Анда игъланнар да, язулар да русча һәм инглизчә генә башкарылган. Без РЖДга күп тапкыр мөрәҗәгать итсәк тә, мөрәҗәгатләр хатлар яудырсак та, ни кызганыч, уңай нәтиҗә әлегә күрә алмадык. Шул ук вакытта Казан һава аланыннан, аэропорттан Үзәк вокзалга бара торган электричкалар, аэроэкспресслар элек шулай ук үз эшчәнлегендә русча һәм инглизчә генә мәгълүмат кулланган. Без аларга антипремия тапшырганнан соң уңай үзгәреш барлыкка килде. Әлеге электричкаларда хәзерге вакытта татарча да игъланнар ясала һәм без мондый уңай күренешләргә әлбәттә ки бик шатбыз. Узган елга килгәндә антипремия Казан Экспо үзәгенә тапшырылды. Моның сәбәбе шулай ук аның навигациядә, элмәләрдә кызганычка каршы татар телен кулланмауда иде. Бу оешмада безнең дәүләт теленә игътибар итеп, татар телен кулланылышына кертер дип өметләнәбез. Быелгы антипремия кемгә эләгер, моның турында сез бераздан белерсез. Ахырда безнең иң зур хыялыбыз һәм теләгебез турында да әйтәсем килә. Безнең хыялыбыз шул, бер шундый ел җитсен ки, biz антипремия нинди оешмага, кемгә бирик дип баш ватып утырганда, Татарстанда мондай оешмалар калмавын аңласак иде. Һәм инде менә шул ел безнең өчен мөгаен иң бәхетле ел булачакты. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сәлам дуслар. Быелгы Тяжело с татарским дигән премияны без дәүләт статистик федераль хезмәтенә бирергә булдык. Һәм без аларга булай дип күрсәтәбез. Ни өчен дигәндә, чөнки быел без аларга берничә мөрәҗәгать җибәрдек. Һәм ул мөрәҗәгатьтә ни өчен сезнең сайтыгызда татар телендә бернинди мәгълүмат юк дигән мөрәҗәгать китте. Берничәсе татар телендә, беренчесе рус телендә китте шундый мөрәҗәгать. Һәм безнең җаваплар, безгә килгән җавапларда бу статистика хезмәте шулай дип җавап бирде. Россия Федерациясендә рус телендә җавап бирде, әлбәттә. Россия Федерациясендә бер генә дәүләт теле кулланыла, дәүләт органнарында, федераль органнарында. Шуңа күрә без мәгълүматны бары тик рус телендә генә сезгә бирәбез дигән җавап килде. Һәм әгәр дә без канунны карасак, бу дөреслеккә туры килгән җавап түгел. Чөнки мәсәлән, хәтта дәүләт думасында да республика телләрендә чыгыш ясап була. Республикадан булган депутат үз чыгышны Россия халыклары телләрендә ясый ала. Мәсәлән, яки канунда федераль органнарда бары тик рус телендә генә хезмәтне күрсәтү дигән чикләү юк. Әлбәттә, федераль килнектә бер дәүләт теле, рус теле, әмма федераль органнар, республикада урнашкан федераль органнар үз хезмәтендә мәгълүматны җиткерүдә дәүләт республиканың дәүләт телләрен дә кулланырга мөмкин һәм тиеш тә. Шулай да дип әйтеп була. Һәм кызганычка каршы татар телен кулланмау ул безнең граждан хукукларын боза дип уйлыйм. Һәм хәтта федераль хукукка да мондый җавап федераль канунга да каршы килә дип әйтеп була. Һәм
Әле быел безнең җан исәптә була, 2020 елда без беләбез, яки 21 елда була. Һәм әлбәттә татар кешесенең башка республика кешеләренең мәгълүматны үз туган телләрендә, республиканың дәүләт телләрендә дә аласы килә. Шуннан да тыш, җан исәптән башка статистика органнарында күп кызыклы мәгълүмат җыелган, һәм алар барысы бары тик рус телендә генә куелган. Шуңа күрә менә бу телләрне бары тик рус телен генә куллану безнең Татарстаныбызда гражданнар хукукларын боза дип уйладык. Шуңа күрә аларга тяжело с татарским дигән антипремияны бирергә булдык. Тагын бер тапкыр аларга фу дип әйтәбез. Музыкаль өлешкә яңадан әйләнеп кайтабыз. Менә әлерәк кенә безнең Зәкәрия төркеме чыгыш ясады һәм безнең Мин татарча сөйләшәм музыкаль акциясенең, музыкаль бәйгесенең тагын бер җиңүчеләре чыгыш ясаячак хәзер. Әлеге төркемнең лидеры Алмаз Асхадуллин, мөгаен аны безнең милли мульти-инструменталистыбыз дип әйтергә буладыр, чөнки ул сазда уйный, домбырада уйный, дәфтә уйный, кыскасы Алмазның булдырмаганы юк һәм ул үзенең төркемен оештырды. Хәзер әлеге төркем сезнең каршыда чыгыш ясаячак. Каршы алыгыз, Алпар төркеме.
Дуслар, сәлам кабаттан сезнең белән без, Ләйлә Лерон һәм Алсу Хафиз. Бик рәхәтләнеп тыңладык без безнең музыкантларыбызны. Сез дә шулайдыр дип уйлыйм. Чатка әлбәттә языгыз, кемнәр ошый сезгә, кемнәр ошамый, кемнәр ишетелми, кемнәр ишетелми. Кемнәр ошый, лайкларыгызны, комментарийларыгызны укып барабыз. Рәхмәт сезгә. Без Алсу белән икенче темага күчегәле. Без аны вәгъдә иткән идек инде, име? Татарстанда ул безнең республикабыз ике телле дип санала инде, ләкин нишләптер рус теле барыбер өстенлек ала. Ләкин кайсыдыр җирләрдә барыбер татарча ишетәбез. Кайларда ул? Мәсәлән, автобусларда, троллейбусларда йөргәндә, шулай ук метрода рәхәтләнеп татар телен ишетеп була. Барлык тукталышлар өч телдә игълан ителә. Шулай ук берәр кая чыгып китим дисәң, вокзалда да сине татар теле тавачак. Анда Камал театр артистының тавышы, Ләйсән Файзуллинның бик матур, бик ягымлы тавышы бөтен игъланнарны татарча әйтә. Бик рәхәтләнеп тыңлыйм мин ул игъланнарны. Аэропортта? Махсус шуның өчен вокзалга барам. Аэропортта да шулай ук татар телен игътибарсыз калдырмыйлар. Гомумән аның исеме бит хәзер Габдулла Тукай исемле аэропорт безнең хәзер Казаныбызда. Бәйрәмгә туры килтереп эшләгәннәр. Менә бит. Дәүләт ничек карыйна безнең бу ике теллеккә? Моңа да минем җавабым бар. Әзерләнгән. Мәсәлән, ЗАГСның барлык документлары татарчага тәрҗемә ителә. Ул да булса туу турында таныклык, никах турында таныклыклар, алар тулысынча татарчага тәрҗемә ителә. Шулай ук нинди дә булса идарә органнарына сез татар телендә мөрәҗәгать итәсез икән, алар сезгә шулай ук татар телендә җавап кайтарырга тиеш, беләсеңме? Аның өчен аерым кешеләр утыра анда. Дөрес утыралар. Ләкин төрле утырышлар, республикада булган утырышлар, мәсәлән, дәүләт советы утырышы булсын, мәйме Казан шәһәре думасы утырышы булсынмы, анда кызганыч 99% инде русча сөйләшәләр безнең идарә вәкилләре. Исәнәшәләр дә урыс теленә күчәләр. Менә бит. Тагын паркларны әйтеп китәсем килә. Паркларда, мәсәлән, кызлар, егетләр эшләүче кызлар, анда бик тырышалар. Ике телдә язмалар эшлиләр. Һәм җырны да кушалар татар телендә. Менә бит. Бу афәт узгачтын, барыбыз да кемнәр Казаннан түгел Казанга килеп, казанлылар урамнарга чыгып, барыбыз да паркларга, яр буйларында, Кабан буе яр буенда да шулай ук татар музыкасы яңгырый, урамнарга чыгабыз да татар җырларын рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Әлегә өйдә утырабыз, кызганыч, ләкин менә ничек булса да барыбер күңелегезне күрәбез, өйдә утырсагыз да. Менә бит тагын бер сорау, Алсу. Кайсы җирләрдә сиңа татар теле җитми? Ләйлә сорау бирә, ләкин минем җавапларым бар. Әзерләнгәнсең бу исме алдан. Мин әзерләндем. Иң беренче искә төшкәннәрдән ул урамнар. Казан урамнары, Татарстан урамнары. Шулык менә еракта булмаган Бауман урамы, шунда чыксаң, күпчелек илмә такталары я рус телендә, я инглиз телендә, татар телендә булса да бик кечкенә хәрефләр белән язып куялар. Кызганыч. Нигә микән шулай? Белмим инде, бизнес менә шулай карар кабул иткән. Ул айрым акча таләп итә бит инде, аның тәрҗемәчесен табырга кирәк. Әмма дә ләкин безнең республикада Татарстан Республикасында телләр турында закон эшләп килә. Аның буенча Татарстанда эшләгән һәрбер оешма үзенең эшен ике телдә тигез рәвештә алып барырга тиеш. Һәм тагын нәрсә өстисем килә. Әгәр дә шул кафе булсын, ресторан булсын, менюсы татар телендә булса, официантлары рәхәтләнеп исәнмесез, нәрсә алырга телисез, нәрсә ашарга телисез дип әйтсәләр, анда тагын да күбрәк кеше килер икәбек. Әйдә хыялланып карыйк. Бөтен бизнеста татар теленә күчкән диме? Бөтен тәрҗемә иткәннәр ди. Алар өчен бу бит инде уникальлек булмаячак. Нинди кызык инде аларга? Моңа минем җавабым шулай ук бар. Безнең Казаныбызга, Татарстанга күп кенә туристлар килә. Менә былтыр безнең 3 миллион турист килдеме Казанга. Күпме халык, күпме акча килә Татарстанга. Инде алар күбесе ниндидер үзенчәлек, ниндидер колоритлы урыннар эзләп килә бит инде аларның татар телен ишетәсе килә.
Һәм шулар өчен булса да, татар телен пропагандалау өчен булса да, бизнесны без менә татар телен күбрәк кулланырга дип үндик. Чыннан да Рәсәйдә яшәгән икенче халыклар өчен татар теле ул экзотика булып күренә. Әйе, әлбәттә. Нинди дә булса Липецктан килгән туристлар да рәхәтләнеп татар телен тыңлый дип уйлыйм. Почмак дип сөенеп кайтып китәләр име? Әйе. Димәк, яхшы әле шундый бизнесларга Татарстанда яңа тәрҗемә системалары барлыкка килә. Хәзер менә Фәннәр академиясының Гамәли семиотика институты директорының басары Ринат Гыйльмуллин һәм өлкән фәнни хезмәткәр Айдар Хөсәйнов институтта заманча IT технологияларга нигезләнеп, төрле программалар булдыралар һәм шуларның арасында тәрҗемә итә торган системалар да бар. Хәзер алар аның турында үзләре сезгә сөйләп китәчәк. Әйдәгез видеоны карабыз. Карыйк әле. Хәерле көн. Хәерле көннәр, исәнмесез? Без Мин татарча сөйләшәм фестивалендә барлык катнашучыларны да институт исеменнән сәламлыйбыз һәм бүгенге бәйрәм белән тәбриклибез. Дөрестән дә, телне сакларга дисәк, үстерергә теләсәк, ул телдә сөйләшергә, аралашырга кирәк. Инде бүгенге вазгыятьтә интернет һәм технологиялар заманында төп чараларның берсе ул инде телне информацион технологияларда булдыру һәм аны куллану. Институтта бу юнәлештә безнең бик күп эшләр башкарыла дип әйтергә кирәк. Шуларның нәтиҗәсе турында без шушы соңгы елларда популяр булган берничә продуктыбыз турында әйтеп тә күрсәтеп тә китәсебез килә. Беренчедән ул Android һәм iOS смартфоннар өчен тиз яз һәм татарча клавиатура дип аталган кушымталар. Әлеге кушымтаны теләгән һәр кеше үз смартфонына урнаштырып татарча яза ала. Бүгенге көндә аларны инде 200 меңнән артык кеше куллана. Тагын бер продуктларыбызның берсе. Ул Татsoft дип аталган тәрҗемә системасы. Хәзер аны сезнең игътибарыгызга Айдар тәкъдим итәр. Рәхим ит, Айдар. Tatsoft программасы translate.tatar сайтында урнашкан. Күптән түгел генә смартфоннар өчен кушымталар да чыкты. Аларны App Store-дан, Play Market-тан урнаштырырга мөмкин. Әйдәгез сүзне тәрҗемәче системасына үзенә бирик. Хәерле көн, кадерле дуслар. Мин Tatsoft программасы мин текстларны русчадан татарчага һәм татарчадан русчага тәрҗемә итә беләм. Мин күптән түгел генә эшлим, ләкин инде 3 миллионнан артык фразаны күчердем. Кулланучыларга тәрҗемә итү сыйфаты ошый. Әмма мин укуымны тагын да яхшырак тәрҗемә итәргә вәгъдә итәм. Моннан тыш, сез аңлаганча, мин татарча сөйләшә беләм. Әлеге система дөньядагы иң алдынгы технологияларга нигезләнеп эшләнде. Бүгенге көндә Tatsoft белән 21 илдән 100 меңнән артык кеше куллана. Система телләр турындагы дәүләт программасына нигезләнеп башкарыла. Шулай ук без Сәләт һәм Иннополис оешмалары белән дә актив элемтәдә. Алга таба без бу эшебезне дәвам итәчәкбез, Алла бирсә. Киләсе елда безнең планда берничә төрки телен дә өстәү. Сау булыгыз. Ничек соң бизнесны этәрергә ике телдә яшәшәргә? Бу бик яхшы сорау. Менә монда Уфа мисалын китереп булаймы? Анда барлык Илмә такталары ике телдә. Башкортчада, урысчада булдыралар бит. Нигә Уфа булдырганны Казан булдыра алмый икән? Әйе. Бәлки ниндидер бонус системасын уйлап табарга. Штраф сугырга кирәк. Кисәтүләр ясарга кирәктер бәлки. Тагын нинди булса да тел активистлары булса, алар бизнесменнар янына кидеп, сорап, татар мөхитен күрсәтеп йөрсәләр име, ул бит инде аларның башларына ниндидер уй кертер кебек тоела. Әлбәттә. Әйе. Шуңа күрә без үз бизнесында татар телен кулланучы популяр татар дизайнеры белән элемтәгә кердек. Казанда Резида Аглиуловадан брошкалары кимәгән татар кызы юктыр дип уйлыйм. Әйе. Сүз уңайыннан Резида Тольяттидан. Сез нинди бизнес белән шөгыльләнәсез? Я занимаюсь изготовлением татарских украшений с 2014 года. Эшчәнлегегездә татар телен кулланасызмы? Татар телендә нинди хезмәтләр күрсәтелә?
Я стараюсь использовать татарский язык в прямом общении, а также в переписке. Что касается услуг, то это больше консультирование или при самой купле-продаже. Ни өчен сез моны эшләргә булдыгыз? Я родилась и выросла в русскоязычном городе, и моя семья максимально и в силу своих возможностей сохраняла не только традиции, но и татарский язык. Но, к сожалению, этого оказалось мало для того, чтобы я могла свободно общаться. И поэтому я планирую плотно заняться этим вопросом, потому что мне очень стыдно, что, будучи татаркой, я плохо знаю свой родной язык. Сам татарский орнамент плотно сидит в моем сердце. Возможно, от того, что моя Би занималась вышивкой. Может быть, от того, как я свыше говорила, что родилась и выросла вдали от исторической родины. Бу нинди нәтиҗәләр бирә? Начинала я с нагрудных подвесок, кто меня знает, наверняка помнит. И мои доходы были символическими. Где-то последние 2 года мои доходы увеличились. И на данный момент у меня есть шоурум на Татарской Слободе, чему я очень рада и очень сильно люблю, там моя душа. И в свою очередь я стараюсь постоянно совершенствоваться и радовать своих покупателей. Использую авторские узоры и мотивы, и каждая моя коллекция отличается от предыдущей. Эшчәнлегегездә татар телен куллануы киңәя барырмы? Конечно, я хочу и буду использовать татарский язык в своем контенте. Башка эшмәкәрләргә киңәш бирегез. Ни өчен аларга үз бизнесларында татар телен кулланырга кирәк? Знание татарского языка принесет положительные результаты. И стоит не забывать, что сам татарский язык является фундаментом развития татарского народа. Все, рахмет, сау булыгыз. Тагын бер хәбәрчебез, Юлбасма нәшрияты җитәкчесе, зәвыклы татар телендә китаплар чыгаручы Гүзәл Хасанова. Аның да безгә әйтер сүзе бар, әйдәгез аның ролигын да карап узыйк. Исәнмесез. Минем исемем Гүзәл Хасанова. Мин Юлбасма нәшрияты җитәкчесе. Нәшриятта без балалар өчен, өлкәннәр өчен китаплар бастырабыз. Безнең китаплар арасында 70% китап ул татар телдә, яисә татар телдә һәм рус телдә, татар телдә һәм инглиз телдә китаплар. Ни өчен без китапларны татар телдә бастыра башладык? Беренче сәбәп ул минем гаилә белән бәйле. Беренчедән, беренче китапларыбызны мин улым Азамат өчен чыгара башладым. Һәм бүгенге вакытта инде Юлбасма ул дусларыбызны, сәләтле кешеләрне берләштерү бер урыны. Безнең өчен Юлбасма ул яраткан эшебез һәм шул ук вакытта безнең өчен мөһим проблемалар, темаларны күтәрергә мөмкинлек тудыра торган бер урын. Ни өчен мин бизнеста татар телен кулланырга киңәш итәм? Монда инде мин хәзер рус телендә дәвам итәм. В последнее время мы с вами живем в период глобализации. И в таких условиях очень сложно предложить что-то свое. Очень сложно отстроиться от конкурентов, от отрасли. Очень сложно сформировать уникальное ценностное предложение, особенно в креативных индустриях. Только представьте себе, что было бы, если бы мы 8 лет назад издали книги на русском языке или на английском языке начали издавать книги, и мы бы стали одним издательством из 100, или одним из 500, одним из 1000, и это было бы совсем незаметным событием. В то время, когда мы начали издавать книги на татарском языке, мы начали печатать истории, которые на российском уровне, на мировом уровне до этого были совсем неизвестны. И здесь уж мы действительно стали своего рода уникальным издательством, заметным. И то же самое касается музыки, театра, кино, живописи, фотографии. Что, говоря о других сферах, то однозначно использование татарского языка в сервисе
татарского языка в обслуживании клиентов во многом повышает лояльность, как минимум, населения Татарстана и со стороны всех татароговорящих людей. Ну и к тому же обращение внимания на уникальность, на особенность, на культурные коды, вообще это сейчас мировой тренд. Поэтому используйте татарский язык в своих бизнесах. Татар тілін рәхәтләнеп кулланыгыз. Моннан тыш, Татарстанда бит федераль компаниялар да эшләп килә, алар үз эшчәнлегендә татар телен кулланалар. Һәм иң гыйбрәтле мисал минемчә ул пятерочка. Әгәр дә кадерле тамашачылар пятерочкага кергән булсагыз, әлбәттә игътибар иткәнсездер, анда күп кенә язмалар татар теленә тәрҗемә ителгән. Шулай ук бу юлдан Икея кибете, лента кибете бара. Һәм бу эш ничек башкарыла һәм күпме аңа көч киткәнен безгә хәзер Рима Бикмөхәммәтова үзенең видеосында сөйләшәк. Сәлам дуслар, 26 апрель, Габдулла Тукай туган көне, татар теле көне, мин татарча сөйләшәм акциясе котлы булсын. Мин сезне Казанда сәламлыйм һәм шушындай яңа формат булуына bir яктан аптырыйм, икенче яктан минем өчен бик кызык һәм аның үз хикмәте һәм кадере бар. 14 ел дәвамында ул Казанның Бауман урамында узган булса, бүген ул онлайн рәвештә дөньяның төрле кыйтгаларында яшәүче татарларны берләштереп, без бер-беребезне карый алабыз, сөйләшә алабыз, сәламнәрен алабыз һәм бер-беребезнең җылысын кешен тоя алабыз һәм шуның белән дә ул кадерле, шуның белән дә ул хикмәтле. Мин татарча сөйләшәм акциясенең 15 еллыгы икән, аның нәтиҗәләре дә булырга тиеш һәм миңа бу акциясенең мөһим һәм иң җитди булган өлешнең ике теллелек проблемасына ничек хәл ителгәнен, тәрәккыят бармы, прогресс бармы, юкмы, шуңа нәтиҗәләр ясарга йөкләнде. Әйдәгез, эшләп карыйк. Татарстанда ике дәүләт теле, татар теле һәм рус теле, һәм менә шушы ике тел арасында тигезлек билгесе бармы, юкмы, алар никадәр дәрәҗәдә кулланыла, дәүләтнең, җәмәгатьчелекнең аңа карата мөнәсәбәте нинди? Менә бу сораулар Мин татарча сөйләшәм акциясендә куелды һәм кимендә бу тел проблемасына без дәүләт органнарында, җәмәгатьчелегендә игътибарын җәлеп итә алдык. Кимендә 15 ел эчендә бу проблеманы хәл итәргә тырышучы тел активистлары барлыкка килде. Тел активистлары барлыкка килде генә түгел, 15 ел буена аларның саны артты гына. Урамдагы элмә такталарына, биналарда булган мәгълүматларга игътибар итүчеләр һәм хаталы язулар турында менә бит хаталы икән дип кенә түгел, аны төзәтер өчен, ике теллелек балансын саклар өчен бик күп кешеләр хатлар яза башлады дәүләт органнарына, муниципалитет органнарына, җаваплы кешеләргә, бизнес вәкилләренә яза башлады һәм аңлата башлады. Бу да үзенә күрә бер зур булмаса да, ләкин кечкенә армия барлыкка килде. Миңа калса, безнең шушы эшчәнлек аркасында 15 ел эчендә берничә буын хәтта барлыкка килде. Тел активистлары барлыкка килде генә түгел, аларның саны артты. Урамдагы элмә такталарга игътибар итүче, мәгълүмат татар телендә бирелә икән, хаталымы, юкмы икәнен күзәтүче, ягъни урысча, инглизчә бар, ни өчен татар телендә мәгълүмат юк дип кенә сукранып йөрүчеләр түгел, аның җаваплы кешесен, җаваплы оешмасын табып, аларга аңлату хатын язучы тел активистлары бик нык артты. Моны ялмыш әйтеп була, Мин татарча сөйләшәм акциясе аларны тәрбияләде. Кимендә кешеләрнең күпчелегендә Казанда, Татарстанда ике теллелек
бу безнең үзенчәлек, бу безнең фишка икәнен аңладылар, милли колорит булырга тиеш икәнен дә төшенделәр һәм бу безнең Татарстанны, Казанны аерып тора торган бер үзенчәлек икәнен беләләр, аңлыйлар. Бу да зур эш. Мәсәлән, 15 ел элек бу темага, бу проблемага игътибар итүче ул кадәр күп түгел иде. Йөри таш шымара диләр бит инде. Менә әйтә килә, яза килә, сөйли торгач, ике теллек проблемасы ниндидер тел активистлар тарафыннан гына түгел, бу проблема турында хакимият кешеләр дә сөйли башлады. Менә бу универсиада вакытында ачык күренде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов нинди генә корылма, төзелеш, бина төзелешенә бармасын, ул һәрвакыт әйтеп килде. Илмә такталары урыс һәм инглизчә генә булмасын, татар телендә дә дөрес, хатасыз язылсын дигән таләп куелды. Һәм бу аның тарафыннан да әйтелүе тел активистларының эшчәнлегенең дәвамы булды һәм президентның сүзе ничектер үтемлерәк була башлады һәм азмы күпме менә шушы универсиада вакытында төзелгән биналар чынлап та ике түгел 3 телдә хатасыз, дөрес язылган илмә такталар белән тәэмин ителде. Татарстан президенты таләп иткәч, башкалар да кымшана билгеле. Мәсәлән, Татарстан хөкүмәтендә дәүләт телләре турындагы канунның гамәлгә ашыру буенча махсус комиссия булдырылды. Анда апалар, абыйлар җитди кыяфәт чыгарып, менә монда безнең китек юк, менә монда безнең җитешсезлек дип фикер алышалар. Бу яхшы, чөнки дәүләт җаваплылыгын үз үстеннән төшерергә тиеш түгел. Татар теле дәүләт теле һәм аның өчен ни рәвешле куллануын беренчедән дәүләт карап торырга тиеш, күзәтергә тиеш һәм аның үтәлешен тәэмин итәргә тиеш. Шуннан тагын бер әйбер, вице-премьер Васил Шәхразиев, ул хәзер Милли шура рәисе, аның җитәкчелегендә дә даими мониторинг уздырыла. Мәсәлән, ел күрсәткечләре, елга күрсәткечләре, авыл күрсәткечләре, мәсәлән, авыл гына түгел, авыл шәһәр күрсәткечләре татар телендә башкарылганмы, хатасыз язылганмы, транспорт, автовокзал тирәләрендә, сәүдә өлкәсендә ике телнең бер тигез дәрәҗәдә кулланылганмы, юкмы икән тикшерелә һәм даими рәвештә министрлыклар, ведомстволар, муниципалитетлар вәкилләре белән берлектә шушы мониторингка нәтиҗә ясала, ниндидер биремнәр, фәрманнар, карарлар, актлар чыгарыла. Ягъни, мәсәлән, Әгерҗе районында елга атамалары бары тик урысча гына язылган икән, яки анда Алабугада яки Апаста юл күрсәткечләре бары тик бер телдә генә башкарылган икән, аларга вакыт бирелә шушы хатаны төзәтергә. Сүз уңайыннан, менә мондый мониторинг ясау, лидерларның рейтингларын һәм аутсайдерларны ачыклау, барлау Мин татарча сөйләшәм акциясендә барлыкка килде. Һәм бу эш нәтиҗәле булды. Ягъни министрлыклар арасында рейтингны булдырган идек, шундый бик ажиотаж сизелде. Шуңа бу эш дәвам итәргә тиеш, ләкин бер генә әйбер, дәүләт бу эшне үз кулына алган икән начар түгел, тагын бер тапкыр кабатлыйм, тел өчен дәүләт тә җаваплы, ләкин бер куркыныч бар, алар җыелышырлар, сөйләшерләр, проблема хәл ителмәс. Шуңа күрә бу очракта дәүләт иҗтимагый
оешмаларга, тел активистларына таянырга тиеш. Ягъни монда гражданское общество белән элемтә булырга тиеш. Ягъни белмим, менә түрәләр, чиновниклар үзләренә кирәкле булган хисап кына ясый алырга мөмкиннәр. Шуңа күрә мондый әйбер булмасын өчен, эшләр алга барсын өчен, чыннан да бер тигезлек булсын өчен, монда ике яктан да эш итәргә кирәк. Бер яктан тел активистлары, икенче яктан дәүләт. Менә бергә синтез булса, консолидация булса, аңлашу булса, нәтиҗә булачак. Мин татарча сөйләшәм акциясенең горурлыгы ул сәүдә һәм бизнес өлкәсе белән элемтә булдыру. Һәм бүгенге көндә сез Магнит, Пятерочка, Икея, Метро, Ашан кебек сәүдә үзәкләрендә навигацияның татарчада язылуын күрәсез икән, ул тел активистларының эшчәнлеге. Вакытында шундый проблема килеп туган иде. Менә сез сәүдә үзәкләренә керәсез, анда бары тик урысча гына язылган яки инглиз телендә язылган. Ягъни дәүләт телләре турындагы канун бар, ләкин ул үз гомере белән, нидер тормышы белән яшәп ятадыр. Кешеләр күпләп йөргән җәмәгатьчелек урыннарында татар теле кулланмый иде. Сәүдә үзәкләре бизнес белән ничектер кискен сөйләшү мөмкин түгел. Алар белән менә башка подход, башка формат кирәк иде. Шуңа күрә без аерым кешеләр белән сөйләшеп, татар телен куллансагыз, бу сезнең бизнесыгызга яңа керем өстәячәк, сезнең татар телле аудиториягыз артачак. Милли колорит куллансагыз, сез мәсәлән татар телен куллансагыз, татар бизәкләрен куллансагыз, татар телле кешеләр, аудиториялар рәхмәт йөзеннән хезмәтне татарча да күрсәткән үзәккә өстенлек ясаячак дигәнне аңлаттык. Телләр тигез булсын, татар дәүләт теле дә чын мәгънәсендә дәүләт теле булсын. Бәйрәм белән сезне. Форсаттан файдаланып, Рима Бикмөхәммәтованы туган көне белән котлыйсыбыз килә. Сез чатта да язасыз Рима апа туган көне белән. Риманы котлыйбыз. Сәлам, Рима, һәм туган көнең белән. Иң изге теләкләр сиңа, Рима. Шулай ук менә чатта безгә шундый комментарий төште. Концерт буламы инде, дуслар, дип сорыйлар. Концерт була, әлбәттә, безнең әле алда күп кенә матур чыгышлар. Без сәгать 8-гә хәтле бу тур трансляция дәвам итәчәк. Шуңа күрә монда калыгыз, бер кайда күчмәгез. Тиздән яңа сыйфатлы татарча музыка булачак эфирда. Әйе. Без кире кайтабыз инде үзебезнең яраткан темабызга. Татар телен илме такталарында кулланмыйлар икән аңладык без. Ләкин шул вакытта федераль компанияләр, дөньяви компанияләр татар телен, Тукай телен үз рекламаларында куллана башлады. Мисалларын әйтеп китәм инде, Макдональдс булсын ул, Вандроки сервисы, Озон, аннан соң English First дигән компанияләр татар телендә реклама җибәргәннәр. Менә бит әфәрин. Шулай ук күп кенә компанияләр үзләренең кол үзәге эшендә, онлайн хезмәтләре күрсәтү эшендә шулай ук татар телен куллана. Әгәр дә аларга нинди дә булса сорау белән мөрәҗәгать итсәгез, минем белән татарча сөйләшегез дип әйтә аласыз, һәм алар һичшиксез сезгә татарча җавап бирәчәк. Менә шушы урында минем тамашачыларга сорауым бар. Әйдә, сорауны юллыйк, Әйдәгез. Кадерле тамашачылар, әйдәгез чатка шундый нәрсә язабыз хәзер. Безнең Татарстан Республикасында кайсы оешмалар татар телендә үз эшләрен башкара икән? Кафе булсынмы, кибет булсынмы, фабрика булсынмы? Шуларның исемнәрен языйк, Алар бит бар. Бар. Искә алдык аларны. Мактап та куйык. Бардыр. Шуны кичкенә генә реклама булып китсен аларга. Әйе, шулай. Димәк, кая мөрәҗәгать итәсезме? Менә кара, мин шуны сорауым бар сиңа. Без тапканбыз димәк шундый компанияне, ул татар теленә тәрҗемә итми. Мин моны күреп алдым да, каядыр барырга тиеш бит инде мин моны
ашуынан түзә алмыйча. Түзмие, шикаят язасым килә минем, менә шул кешегә. Шикаят язганчы, беренчедән минемчә бизнесның хуҗасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бәлки ул инде күптәннән менә шул ук менюны, шул ук илмә тактаны татар теленә шундый тәрҗемә итәсе килә аның, әйме, но ярдәмчесен таба алмый. Кара әле, мин бит мондый тәҗрибәм булганым бар. Бер тапкыр бер мәл кирип килдем мин Сбербанкка, анда банкоматлар татар теленә тәрҗемә ителгән икән. Мин шуңа бастым да, бассам, анда татар теленең тихарбысы да юк. Дөрес язылмаган. Мин озак та уйламыйча яздым Сбербанкка. Алар миңа хат итеп җавап бирделәр. Ярдәм итегез безгә, идез тәрҗемә итәбез дип. Һәм без 2 атна буе әнием белән бергә тәрҗемә иттек банкоматларны. Менә бит афәрин. Хәзер инде Татарстан Республикасында барлык Сбербанк банкоматлары татар телендә менә дигән эшләячәк, әйме? Эшли инде ул күптәннән, килеп тикшереп китә аласыз. Тикшерегез, яме? Икенче юлы. Менә Ләйлә, син бизнес хуҗасы белән уртак тел таба алгансың. Ә кемдер бит таба алмаска да мөмкин. Андый вакытлар бардыр. Әйе, һәм андый очракта туп-туры дәүләткә бу сорауны юллый аласыз. Мәсәлән, услуги.татар сайты эшләп килә. Анда халык контроле функциясе бар. Әйтик, шул ук Бауман урамына чыктык ди. Анда рус телендә язылган илмә тактаны күрдек. Аны матур итеп фотога төшерәбез. Аннары соң халык контролена кирип, гариза тутырабыз, шул кибетнең адресын күрсәтәбез, шулай ук фотоны беркетәбез, һәм инде ул тиешле органнарга китәчәк. О, моны 25 эшләргә кирәк булачак. Әйе. Хәзер үк чыгасың да фотога төшерәсең. Шуны әйтергә кирәк әле, менә әйтергә онытканмын, республикада татар телен кулланмый торган компаниялар өчен штрафлар инде каралган. Менә бит. Шулай икән. Бар икән менә бизнесменнар, ул татар теленә тәрҗемә итәсе килә илмә такталарын, менюларын. Ләкин кемгә барып мөрәҗәгать итәргә тиеш соң ул? Бик әйбәт, бик урынлы һәм бик вакытлы сорау бу. Без инде күптәннән менә үзебезнең тапшыруларда да әйтеп киләбез Ләйлә белән. Безгә мөрәҗәгать итегез, яисә Татарстанда күп кенә кеше татар телендә рәхәтләнеп менә дигән сөйләшә, алар һичшиксез магазин сүзен кибеткә тәрҗемә итә ала. Круглосуточный сүзен тәүлек буе дип тәрҗемә итеп бирәчәк, ләкин тагын бер сорау туа шурында татар сүзләрен рус хәрефләре белән язган эшмәкәрләрне нишләтергә икән? Ну, аларны бик артык сүкмәсем мин. Мәр ягыннан аларга ярдәм кулы сузырга кирәк дип уйлыйм. Илмә такталарын яңадан бастырсыннар алар. Аларга ниндидер ташламалар ясап, бастыртырга кирәк яңадан. Хатасыз итеп инде. Бәлки бик яхшы тәкъдим бу. Инде бу урында безнең рәхмәтләребезне әйтәсебез килә безнең партнерларга. Әйдәгез, әйдә, атап китик аларны. Иң беренчедән Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгына зур рәхмәт юллыйбыз. Һәм ВКонтакте социаль челтәренә. Әйе, безне хәзер кемдер ВКонтакте челтәрендә карый. Шулай ук TMTV каналына рәхмәт. Кем безне YouTube'тан карый, инде сез менә TMTV каналыннан безне карыйсыз. Ялкын журналы, ялкын киләчәкне яктырта. Дөрес. Заманча татар музыкасын җитештерүче беренче инди лейбл һәм бәйсез музыкантларның иҗади берләшмәсе Yam Music лейблы. Криптон медиа үзәге турында да әйтеп китмичә булмый. Дөрес, әлбәттә, һәм инде без яраткан татарлар тормышы турындагы YouTube каналы Үрдәк ТВ каналына рәхмәт. Аудио Казан студиясенә дә рәхмәт. Әйе, менә без хәзер Аудио Казан студиясында, алар бик кунакчыл, бик рәхәт кешеләр икән. Һәм шулай ук безнең Фото Zoom студиясына рәхмәтебез дә калган икән. Әйе, барыгызга да бик зур рәхмәтләр. Рәхмәт безнең белән булганыгызга. Хәзер инде сәхнәгә без элек Мәскәүдән, хәзер инде Казанда яшәгән Ринат Әхмәтшин җитәкчелегендә төркем Карт аякны чакырабыз. Махсус безнең өчен алар яңа форматта чыгыш ясый. Шәп, хәзер Карт аякны тыңлаячакбыз. Инде алар җырлаган вакытта сез аларга лайкларны жәлләмәгез, аларга сәламнәр комментларда юллагыз. Егетләр, кызлар аны һичшиксез барысында карап, укып чыгачак. Каршы алыгыз Карт аяк төркеме. Сейчас сразу мы, да?
отношениях.
рәхмәт. Әле генә җырланган җыр, аның исеме Синең кебек, киләсе җырның исеме Көзге яңгыр. Рәхим итеп тыңлагыз. Барыгызны да шундый матур бәйрәм белән котлыйсыбыз килә. Бәхет, шатлык, исән булыгыз. Көзге яңгырлар
Зур рәхмәт Картаяк төркеменә. Монда карыйбыз инде, матур җырлыйсыз дип язып җибәргәнсез чатка. Шулай ук аралашуны дәвам итик чатта. Без инде киләсе темага сөйләшеп алыйк. Коронавирус таралу сәбәпле бөтен дөнья үз изоляция режимына күчергә мәҗбүр булган. Атналар, инде айлар буена. Ай булды буга инде. Ай булды, өйдә утырып нишләп була инде, Кайберәүләр киносериаллар карый, кемдер китаплар укый, кемдер яңа һөнәр өйрәнә. Аллага шөкер, интернет хәзер файдалы контент белән тулган. Ләйлә, син бу атналар дәвамында нәрсәләр карадыңмы, тыңладыңмы, нәрсә ашадың гынамы? Мәйтәм, ярый әле 21 гасырда үз изоляциядә утырабыз. Интернет бар, сериалын да карадым, китабын да укыдым. Үз марафонымны да булдырып чыктым әле. Кешедән артта калмаска булдым. Менә бит Ләйлә апагыз акча эшли икән. Апа димә инде Ходаем. Интернетта гомумән татар телендә контент бар микән? Менә шуның турында сөйләшербез хәзер. Сез дә языгыз, нәрсәләр карадыгыз, театр булсынмы, фильмнар булсынмы, башка кешеләргә дә ул рекомендация булып барсын. Әйдә мин башлыйм, мин үзем нәрсә караган. Әйдә сөйлә. Беренчедән инде безнең татар эстрадасы, татар җырчылары онлайнга күчте. Алар үз инстаграмларында гына түгел, инде Татарстан Республикасының төрле соцсетьләрдәге булган официаль рәсми аккаунтларда концерт куйды. Димәк, арагызда Фирдус Темаевны, яисә Салават Фатхетдиновны сагынган кешеләр булса, бу трансляциядән соң аларның концертларында карый аласыз. Ул бушка. Рәхәтләнеп шәйләрне. Анда матур күлмәк киеп, биек үкчәле туфлилар киеп утырасы түгел. Егетләргә тем более. Рәхәтләнеп карый аласыз. Аннан соң бит театрларда интернетка чыкты. Хәзер алар үзләренең элеккегеләрен куйсалар башта име? Хәзер инде репертуарларында булган спектакльләрен онлайнга салалар да, акча эшли башладылар. Түләүле дә эшлиләр. Бу татар театрлары өчен бик зур адым. Әфәрин аларга. Кемнәр соң? Нинди театрлар онлайнга күчте? Белүемчә, Камал театры. Кәриев театрда күчте, Тинчурин алардан арта калмый. Этнә белән Әлмәттә онлайнга күчтеләр. Районнарда булдырганны, калганнарга үрнәк булып торсын. Менә бит. Димәк, әгәр дә сез Казаннан ерак торган булсагыз, татар театрын сез дә хәзер карый аласыз. Һәм шулай ук шулай Мулла киносын да онлайнга салдылар. Аны 9 апрельдә 1-2 атна инде 100 меңгә якын кеше караган шуны. Ул шулай ук YouTube'та, шулай ук туры трансляциядән соң кирип, ул киноны һичшиксез карый алачаксыз. Бу бөтенесе күңел аша торган чаралар име? Белем ала торганнар бармы соң бездә? Андыйлар да бар. Күбегезгә таныш булган әлбәттә һәм гыйлем проектлары үз эшләрен активлаштырды. Күп кенә фәнни мәкаләләрне, шулай ук төрле видеороликларында алар татарчага тәрҗемә итеп, үзенең ресурсларына чыгарды. Ул роликларны һәм мәкаләләрне сез әлбәттә .ru һәм гыйлем.татар ресурсларында таба аласыз. Һәм шулай ук ачык университет курсларында әйтеп узырга кирәк, univер.татар. Менә кызык булсын өчен мин сезгә әйтеп куям. Әлбәттә сайтында Ләйләнең элеккеге җитәкчесе интервью биргән иде. Ул да булса Фәнзилә Җәүһәрова. Ул коронавирус һәм татар фольклор дигән темага бик кызыклы лекция укыган иде. Фәнзилә апа ул бит минем эш бирешимгә түгел, ул минем үз апамда булып чыкты бит әле. Менә бит. Карагыз дуслар. Тагын нәрсә дисем килә әле минем. Татар телен өйрәнергә вакытым юк дип йөргән кешеләр күбәялар. Безнең вакыт җитте. Утырабыз үз изоляциядә, тотта өйрән татарча. Аның өчен без кая керәбез? Ул әйдә онлайн ресурсына. Аннан соң сөйләм ана теле порталына да. Менә сөйләм телен ортасы килгән кешеләр инде. Алар Skype диалогына кушылып, татарлар белән аралаша ала. Бу проектны Мәскәүдә яшәүче Римма Гомәрова эшләп бара икән. Һәм аның белән роликны карабызык. Skytat
татар телендә аралашу клубының онлайн версиясы. Моңа кадәр Мәскәүдә Татар Speaking Club проекты эшләп килде. Без атнага 2 тапкыр Мәскәү үзәгендә җыелып, татарча сөйләшә идек, татарча өстәл уеннары уйный идек. Ләкин татарча сөйләшергә теләүчеләр саны Мәскәү белән генә чикләнми. Шуңа күрә без инде 1 ел элек онлайн форматка күчү турында уйлый башладык. Безнең Skytat программасы чагыштырмача бик яшь, аңа 2 генә ай. Без бу 2 ай эчендә 8 очрашу уздырырга җитештек. Очрашулар Zoom платформасында уза, алар әлегә бушлай, ләкин алдан теркәлү генә кирәк. Карантин вакытында без атнага 2 дәрес үстәдек, ягъни атна уртасында билгеле бер вакытта теләгән һәркем интернеттагы сылтама аша безнең бу конференцияга кушыла ала, башка илләрдә яшәүче милләттәшләре белән таныша, үзе белән таныштыра һәм татарча сөйләшә. Мондый конференцияларга безнең Италиядән, Германиядән һәм башка илләрдән кушылучылар булды. Киләчәктә без бу дәресләр санын, модераторлар санын арттырырга планлаштырабыз. Безнең даими дәрестә катнашучылар саны 8 кеше, чөнки онлайн конференцияларда дәрес алып бару өчен оптималь кеше саны 8 кеше дип килештек. Һәм онлайн проект булдырырга теләүчеләр өчен бер генә киңәш. Узакка сузмагыз, чөнки онлайн хәзер бик актуаль формат. Татарча контентка ихтыяж бер кайчан да кимемәде. Уңышлар. Риммага бик зур рәхмәт. Үзенең вакытын кызганмыйча безгә шундый видео мөрәҗәгать юллаганы. Рәхмәт, Римма. Монда бүген безнең Риммалар күбәеп китте дип. Һәм also соңгы вакытта халык подкаст дип шашты бит әле. Татарлар арасында бармы? Без дә шашып алган идек шул. Бер-ике подкаст төшердек бездә. Бармысың татарлар арасында подкаст? Кем эшли? Бар дип әйтә алам. Ләкин алар тулысынча подкаст версиясында түгел, әлбәттә, алар видео версияда чыга. Ләкин мин ничек эшләмәйме? Мин видеоны кабызып куям. Ләкин экранда нәрсә барган карап тормыйм, мин бары тик тыңлыйм гына. Һәм шулай иттереп мин менә безнең бүгенге алып баручыбыз Гүзәл, ул шулай ук Инстаграмда Ялкын журналының аккаунтында Лимон тапшыруын алып бара. Мин аны подкаст дип әйтерим. Менә аны да бик рәхәтләнеп карап тыңлап була. Менә мәсәлән Азатлык радиосында татарча подкаст дигән рубрикада бар бит әле. Әйе, анда бик күп көн кадагында булган темалар күтәрелә. Инде менә безнең ураза ае җитте бит инде, әйме, күп кеше ураза тота, намазлар укый, кемдер намазга баскан гына, әйме, шулар өчен дини роликлар бар татар телендә. Аларны azan.fm сайтында табып була. Әйе, һәм күптән чыгып килә торган инде беренче татар подкасты дип әйтеп була торган Казан кайный подкасты да бар бит әле. Аны безнең яраткан Тәбриз белән Рәдиф булдырып чыгалар. Бүген 30-нчы сериясе чыкты бугай, әйме? Әйе, әфәрин егетләр. Булдыралар, карагыз. Шулай ук безнең региондагы татарлар да артта калмый. Екатеринбургта яшәгән Илдар Хабибуллин Урал татарлары сайтын булдырды. Анда күп кенә татарларга бәйле булган хәбәрләр чыга. Аларны укып була шунда, әйме, татар телендә чыгалар алар. Безгә Илдар үзенең видеосын җибәргән иде. Әйдәгез шуны карап китик. Әйдәгез әле. Койнар Салям, Хафиз, Лерон из Екатеринбурга про проект Урал.Татар. В этом году у нас юбилей. 17 мая будем отмечать десятилетие. Сайт создавался 10 лет назад как площадка для освещения деятельности местного конгресса татар. Потом он вырос до проекта о татарах Урала, а в конце прошлого года новыми совладельцами стали я и Ренат Аскаров. В первую очередь мы сменили трудно читаемый и запоминаемый домен tatari-urala.ru на ural.tatar. Вообще мы продвигаем эту тему, скоро выйдет статья у нас, почему татары в республике и в регионах не создают домены в нашей национальной зоне. Дальше, значит, мы провели аудит сайта, визуальный, технический, удалили лишние блоки нечитабельные, рекламу, добавили новый логотип и начали писать. В нашей команде, кроме меня, как главреда, еще 2 редактора. Пишем мы в первую очередь о татарах Свердловской, Челябинской, Тюменской, Курганской областей и Пермского края.
То есть вот эта зона Урал, зона, где мы, как татары, вместе с башкирами, автохтонное коренное население, были еще до Ермака. И пишем мы по принципу татары для всех. То есть освещаем проекты так, чтобы это было интересно не только таким, как я, вы, да, которые и так гордятся своей нацией, хотят там развиваться в этом направлении, но и для обрусевших, для не знающих там культуру, традиции, язык, для не татар, для русскоговорящих. И, значит, когда мы все вышесказанное сделали, естественно, посещаемость у нас начала расти. В первую очередь мы потом дополнительно сделали телеграм-канал, запустили недавно соцсети, мы есть во всех соцсетях, скоро запустим YouTube-канал. И в планах также, кроме направления развития посещаемости, статей, работа в профессиональное русло. Мы хотим, чтобы наша команда была из профессиональных журналистов. Будем, Алберса, открывать корпункты по регионам и, соответственно, свое присутствие таким образом усиливать, так чтобы, значит, про мероприятия, про какие-то события писали не просто как-то, вот как вот любят многие, большими буквами, там один абзац максимум, а чтобы освещалось максимально все лаконично, то есть с визуальной поддержкой, с видео, с фото, чтобы о всех проектах узнавали и интересовались не только наше татароязычное население, чтобы и русские смотрели, и чтобы инфоповоды создавались от первоисточника. Мы не коммерческий проект, открыты к сотрудничеству, любые предложения рассматриваем по инвестициям, по взаимовыгодным проектам. Подписывайтесь на наши соцсети, надеюсь, в описании к ролику оставите ссылочки. Пишите, спасибо за возможность общения. Я думаю, еще будем общаться и встречаться. Берничә катнашучыбыз онлайн форматтан кулланып, үзләре өйдә калып, мин татарча сөйләшәм акциясенә видеолар җибәреп яталар. Дөрес эшлиләр, өйдән чыкмаска кушканнар бит. Шуларның берсе Айдар Гыйльманов, ул үзен кем белгән дип атап йөри. Менә тәхәллүс кирәк булса. Белүемчә, Айдар Алабугада яши. Алабуга сәлам. Бу җирдә Алабугага сәлам җибәрәбез. Айдар бездән шакыру алгач, хәтта аңа беренчедән ышанмады, беләсеңме? Ышанасыңмы шуңа? Мин дә шаккатырыйм. Кем ул мин һәм кая ул? Мин татарча сөйләшәм. Хәзер без бу урында сезнең белән саубуллашырга мәҗбүр. Ләйлә белән Алсу китә дип сүндермәгез трансляцияне. Әле сәгать 8-гә кадәр бик яхшы контент булачак. Һәм бик сыйфатлы татар телендә музыка булачак. Инде сезнең каршыгызда хәзер Айдар кем белгән, каршы алыгыз. Сүтілді түйінер, мен есімсіз қола бұлда мені кім білген. Есте түгіл қойдан мен, есте түгіл қойшан қам кім білен. Көзіні қапы тұзан, шын башады тыңған бүйік тігімен. Онға шығара дүнияны шөлелерінде шәбі қалдық арасында не бар, көзіме көрінмесең жасын білен бәкін керек түгіміңе артық сөз. Тезіргейде жиді қабатлама бақы тұздырасын түзілмегі өзеп өз бар. Техникал дейсің, тасым жоқ сенсіз, көкесі шул келеш барды. Қарама сенбе, сіз бөрсініп көз бөр шуқамда хешіксіз дейінгіз. Мәзәгі бұл мәселе, мәшақатләмә, қарашлар үшін қыланасың артығын. Сен аушы сен тілейсің құрбан, сен тәнне қопладың, әйтерсің қымтамыр. Еларға керек ектірам, қалқым соғып дедіге сен сыманға менің мерте бар. Сындырыр едің, ләкін ғафу етмейне, менің сүйеклерде бір көп темір бар. Тынычлан тирәнерәк сула, тынычлан тирәнерәк сула. Ник кызасың апайым, шамала сөйләшмә бөтенләй хурлап. Сен миңа бөтенләй кирәк түгел. Аңа кайда хама килә башыңа, шушындай уйлар, бу хәбәрләр күптән үткән заман. Карама алайм бит алама түгел. Эзлә җайыңны, ләкин булышмас булды. Син тырыштым аңарга, ләкин гафу ит минем мондыйга ятмый күңел. Кемне тыңлый, кем миңа тутырып туры әйтер, нигә нукта түгел тагы өтер. Нигә нукта түгел тагы өтер. Я җитте
Ежитесің қарбыттан бұлмай бұлай Сен мұнда ортық да шәмін лаувай Нихама минем яндайт лаувай Сен бит лаувай, мен да шәмін лаувай Ежитесің қарбыттан бұлмай бұлай Сен мұнда ортық да шәмін лаувай Нихама минем яндайт лаувай Сен бит лаувай, мен да шәмін лаувай Сезмейдір теряйын сенің деменкені, сен мұнда шет кіші Орында бұл дәмәкна юқ түгіл әтешіп кәшің Шетел шәһәрлері қаршы алмас күтән юғалды екен Баралдан таралды бір елдан қайталас қайтарыр кішкіне сәғын Көп рахмет, көремін сенің ашық Ай, сен салқын, қам білән біз қатнаша тұздай Ярады, бермейсің сен ұйқларға Шу шығарма, бейләмә юқ барға Бәлки бұл керек мейміңа, ләкин тәқдим етемін әфәрин шәбидәк Тұр шекер түгіл бұл кәрбейт, біздің зісілер жайызак Не сақ бұл қайғыртасың, негіздейсің сен түпсіз сұмның астын Сау бұл қарюлың жете алсақы, қатыңелі күтішәк бішен болсары Үзгі қады саны шығайда істерге топта Иқтырышмайсың сенде қараңғы ала топла Кісәде салқын, көздерде қар бар Игл әрі мешін кей жетмәді Әлі таңлар бұл тауыш Әлі шын түгел, бұшылды қойтауаз яңа ойын Башана келешек заманда ләкин тұман Көз алды қызда қойы кім әйтір Есермі яңа жилерлі Юқмай яңа туған бұран Қаршы қызға келесің болып Ежитесің қарбыттан бұлмай бұлай Сен мұнда артық да шәмін лаувай Нихама минем яндайт лаувай Сен бит лаувай, мен да шәмін лаувай Мен тағын сіздің білен, Менә безнең 2019 ел, соңгы ел татар музыкасы өчен тагын бер кызыклы чара белән истә калды. Әлеге чараның исеме Таткульт Лаб. Таткульт Лаб ул музыка белән кызыксынган яшь җырчылар, яшь битмейкерлар, яшь аранжировщиклар, яшь композиторлар, яшь шагыйрьләр һәм гомумән музыка дөньясында кайнаган яшь иҗатчылар өчен Татарстанда беренче музыкаль лаборатория һәм 2019 елда ул икенче тапкыр уздырылды һәм хәзер без сезгә әлеге лабораторияда язылган Кобан күле турында җыр тыңларга тәкъдим итәбез.
Adım sayın күгәршеннәр кебек утыралар. Кемдер кызлар күзәтә, ә кем егетләрне. Берсе фото төшерергә сорый Инстаграмга, икенчесе Фейсбуктан, бердә төшмәй. Балалар сугуенда йөгерә уйный. Кемдер идәндә йоклый, ул йога фанаты. Туристлар тимәдә аяклары чынлыктыра, кыскача әйткәндә, әйбәт барысы да. Yukarı kapan. Kapan. Tüben kapan. Orta kapan. Yukarı kapan. Kapan. Мең 1971 елда Берлинда ел сүзе дип аталган кызыклы акция уздырыла башлый. Һәм ул елны, мисал өчен, ел сүзе буларак Aufmüpfig сүзе билгеләнә. Мин бу сүзне әйтергә өйрәндем, рәхмәт Булат. Әлеге сүз строптивый дигәнне аңлата. Сүз уңайыннан строптивый татарча ничек була ул? Анда әйдәгез бераз уйлашып алабыз. Нәрсә әйтергә телим, әкренләп бу акцияда башка илләрдә катнаша башлый. 2007 елда, мисал өчен, Россиядә ел сүзе буларак гламур сүзе билгеләнә. Һәм соңарып булса да әлеге тенденция безгә дә килеп җитәргә тиеш иде бит инде, әйме? Һәм ул менә килеп җитте. Хәзер безнең бер бәйге. Кайдан сез безне карыйсыз? Шул социаль челтәрдәге чатка уйлыйбыз да язабыз. Быел безнең татарча ел сүзе нинди сүз булды? Ягъни безнең әйләнештә, сөйләмдә гел үтәли йөргән сүз, менә һаман телдә торган нинди сүз. Һәм әлбәттә инде безнең җиңүчегә толстовка булачак, ахырдан без аны билгеләячәкбез. Менә без Татарстанда, Казанда тел белән, мәдәният белән бәйле вазгыять белән яхшы таныр, чөнки без үзебез шул Казанда кайныйбыз, без хаталанабыз, уңышка ирешәбез, ниндидер нәтиҗәләр ясыйбыз һәм тел мәсьәләсе гел безнең сөйләмебездә үтәли йөри торган тема. Бу Татарстандагы вазгыять. Әмма безнең бәхеткә татар теле территория белән шикләнмәгән һәм безгә кызык татар теленең турышы, татар теле белән бәйле вазгыять чит төбәкләрдә, чит илләрдә ничегрәк соң. Без әлеге сорауга җавап бирер өчен чит илдәге һәм башка регионнардагы милләттәшләребез белән элемтәгә чыктык. Хәзер сүзне аларга бирәчәкбез. Сәлам Калифорниядән Надир абыйга, Сан-Францискодан Илхан абыйга һәм Мәскәүдән Радик Мусинга. Сәламнар. Кайнар, салям, Хафиз, Лерон из Екатеринбурга про проект Урал.Татар. В этом году у нас юбилей, 17 мая будем отмечать десятилетие. Сайт создавался 10 лет назад как площадка для освещения деятельности местного конгресса татар. Потом он вырос до проекта о татарах Урала, а в конце прошлого года новыми совладельцами стали я и Ренат Аскаров.
первую очередь мы сменили трудночитаемый и запоминаемый домен tatari-urala.ru на ural.tatar. Вообще мы продвигаем эту тему, скоро выйдет статья у нас, почему татары в республике и в регионах не создают домены в нашей национальной зоне. Дальше, значит, мы провели аудит сайта, визуальный, технический, удалили лишние блоки нечитабельные, рекламу, добавили новый логотип и начали писать. В нашей команде, кроме меня, как главреда, еще 2 редактора. Пишем мы в первую очередь о татарах Свердловской, Челябинской, Тюменской, Курганской областей и Пермского края. То есть вот эта зона Урал, зона, где мы, как татары, вместе с башкирами, автохтонное коренное население, были еще до Ермака. И пишем мы по принципу татары для всех. То есть освещаем проекты так, чтобы это было интересно не только таким, как я, вы, да, которые и так гордятся своей нацией, хотят там развиваться в этом направлении, но и для обрусевших, для... Хайырлы күн, дуслар. Минем исемем Радик Мусин. Мин рәссам. Башкортстанда бер районда туып үстем. 9-нчы сыйныфка хәтле мин музыка мәктәбенә йөрдем, фортепиано бүлегенә. Аннары Җәмил абыйның рәсемнәрен төшергәнен карап илһамланып киттем һәм баш белән кирип чумдым шул рәсемнәргә. Һәм 2005 елны укырга кирдем Уфа сәнгать училищесына, живопись бүлегенә. Аны тамамлагач Загир Исмагилов академиясында 3 ел укыдым, шул живопись бүлегендә. Шуннан күчәргә булдым инде Петербург шәһәренә. Барсын бөтен сәнгать кешеләрен тарта итен Петербургка. Ниядер. Берсе дә аны аңламай, но тарта ниядер. Һәм шунда инде мин аңладым, ничек миңа туган тел җитмәй, туган телдә аралашу, ничек милли ризыклар миңа җитмәй. Туган телендәге җырлар, битен яшисең Башкортстанда мәсәлән. Анда башкортлар да бар, башкортча сөйләшә, татарлар да, урыслар да, чувашлар, марилар барсы да бар. Һәм син уйлыйсың, бөтен дөньяда шулайдыр дип. Шундый алданып шулай ничектер яшәгәнмен һәм сагына башладым мин Питерда 1-нче ел яшәп шуны. Һәм эзли башладым, нинди заманча башкаручылар бар микән туган телдә. Таптым Мубайны. Аның иҗадына гашыйк булып, мин дә җырлай башладым. Лай җырлай торгач, ничектер шулай килеп чыкты. Казандагы милли заманча милли хәрәкәтләр оештыручылары белән танышып китеп, алар мине чакырды Казанга, мин татарча сөйләшәм акциясына катнашырга. Һәм Гаугаш төркеме белән без чыгыш ясадык. Аларга зур рәхмәт. Һәм барсына да зур рәхмәт, кем янда булышты. Бик күңелле кешеләр. Мин аларны нык итеп яратам. Көндә сагынам. Тагы нәрсә сөйләргә. Сагынулардан, җырлардан башка мин тагын сүрәтләр төшерәм инде. Үз специальностем белән эшлим, картиналар төшерәм, аларны сатам. Региональ, республиканский чит ил выставкаларында катнашам. Шулай итеп дөнья күреп яшим. Әле ятам бер айда. Мәскәүдән карантиндан качып кайттык. Менә сезгә ләпек, менә сезгә урман, шыпшыклар сайрый, менә агач, теләгәнен алда кач. Өйдә утырыйк, урманда яшик. Барыгызны да кочакладым, үптем, күтәрдем. Hallo isem, benim ismim İlhan Satri, hem min San Francisco'da oturam, hem min San Francisco yollarını yürüp garmonumla oynayayım. En gibi kişiler minin yanında olsa eyteler, hey thank you, pek rahmet deyip eyteler, pek katı bizden cırlar bizden yaratalar. Sizlerin anlamasalar da şu tavşını işitip, şulay neçiktir, şu tavşın pek katı yaratalar. Benimce şu garmonumdaki geç, yollarını yürümende teraslarga karab, şu Romeo hem Juliet şekilde buladı, biraz romantik. Kişiler kilerler teraslarga, kaysalar notalar koyarlar teraslar yanında iterler. Hey şu uzganken şu bir katı yarattık şu cırnaşın uzgan sayın. Hem benimce buladır kıska vizitler şu cennetke barga tilesen garmonlu ki kol yollarını yeri.
şu cennetini tabarsın onda kıska vizitler cennetke. Şu kişiler bağlarlarını biteler senin karşında, Kıtay hatınlarını beyler, avtobüs tutalışlarda, hem bir katı dostluk tabalasın. Müzik bilen şu içindeki ne bulmasın. Uramga çıkıp oynasan biraz kızıgırak şu. Çünkü bir universal bir şu tel, şu müzika. Hem min kürsatelem kişilerge Tatarlıkını hem sorular kanki gensin. Min etemin min Tatar bu Tatar halk müzik. Hemen etelip yartabız bir şulna. Namusum söyleyerlersin yüzlerine pentonik sistemin için kimler Tatarlar, men bizim tarihimizden mı şulay bit tutkansın kişine hazır söyleyerlersin, üretelersin yüzlerine. Hem bir kısık şul, şartlık tabalasız. Hem bir kısık şul. Şulay diye getirgetinim. Rahmet sizge. Selamlar, hayırlı günler. Bye bye. Birinchi topqir onlayn translyatsiya formatında uyushtirgach turli hallar bo'la. Mine Nodir abi bilan video qo'yilmishi qoldi, ammo olg'a toba biz uni ko'rsatashakmiz. Kim Nodir abini ko'rga tiladi, kechirigiz bizni, ham birinchi ratda Nodir abi bizni o'zi kechirsin. G'afu o'tindik. Hozir muzika ilushga yangadan qaytamiz. Bizning Marat Süleymanov turli tillarda jurlar boshqara, uning bilan hatto endi Moskva festivallari uyushtiruvchilari da qiziqsina boshladilar. Ham Marat bizga video yozdirib jiberdi. Qaraymiz. Barıгызга да сәлам. Минем исемем Марат Сулейманов, һәм бу минем җыр. Мин яраттым сине дип атала. Yarattım seni, sen görmedin. Öz canımla birden, tek sen almadın. Biz birge tezegen yurt, şulay uktura. Terezleri karanğı ulda yuksuna. İske alam min seni her bir günümde. Yaktı his bulup kaldı köngül türünde. Gitti güzele жылы ayaklarga. Nişlepsin seni kaldırdı o salkın kışlarda. Kaysı ilde sen bugün kimler bilen sen bugün dengizler tallar aşan sinan endeşem sen benim bilen tügüldik min seni kenleşem. Belge şakta yarattım deyip eyte almadım. Hislerimni anlatırlık sözler tapmadım. Bu sözler tabıldı kupten tiksin yarakta. Büklengen defter bitleri adressiz konvertta. Koy sahilde sen bugün
бүген Диңгезләр таулар аша сиңа эндәшәм Син минем белән түгел тик мин сине көнләшәм Без сөйләшәбез дә сөйләшәбез. Тагын бер бәйге игълан итәсе килә әле минем. Менә хәзер бөтен фантазиябызны эшкә җигәбез һәм Евровидениегә барыр өчен татар төркеменә, идеаль татар төркеменә исем уйлап чыгарабыз. Ул шатнап торырга тиеш, ул шәп яңгырарга тиеш. Һәм әлбәттә инде җиңүчегә нәрсә икәнен беләсездер, җиңүчегә толстовка. Алга таба без комментарийлар арасыннан иң яхшысын сайлап алачакбыз. Хәзер безнең менә кунакта Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Линария Мөслимова. Сәлам, Линария, ничек синең хәлләрең? Сәлам, хәерле көннәр. Ишетеләме? Бер икән. Ничек хәлләр? Хәлләр яхшы, үзең ничек? Аллага шөкер инде. Бүгенге көндә шулай оештыра алгач. Бүген ямьсез һәм начар кәеф берничек тә була алмый инде. Юк. 26 апрель. Бөтен яклап бәйрәме. Линария, син менә инде 1 ел була тиздән рәис буларак билгеләнгәне генә. Бөтен дөнья татар яшьләр форумында. Менә миңа бик кызык, синең үзеңдә нәрсә үзгәрде шушы җитәкчелеккә килеп кергәч? Үзеңдә ниндидер үзгәрешләр сизәсеңме син? Бу сорауларга җаваплар биреп бетергән дип уйлаган идем инде 1 ярты ел элек. Нәрсә үзгәрде? Мин бер фикер әйткән идем, безнең оешмада һәрберсе ул лидер мнений. Шуңа күрә без һәр вакыт без мәсәлән анда 15, 20, 30 кеше, 5 кеше булсак та һәрберсенең фикере бар, һәрберсе ниндидер проект алып бара. Шуңа күрә хәзер инде җаваплылык бәлки документация ягыннан арткандыр. Шуңа күрә андый әллә нинди шактый аермалар сизмим. Без һәр вакыт һәрберебез проект алып бардык. Шундый ничек әйтим инде, һәрберсе ниндидер проект өчен җаваплы кеше. Шуңа күрә бу эш безнең барыбызга да таныш. Бу нәкъ менә волонтерларга килгәндә дә мин бераз алга сикереп инде сөйли башлыйм. Без ике теллекне мониторить итәбез бит инде ул конкрет быел сайтлар белән бәйле булды, чөнки сайтлар дигәндә сайтка керүче кеше калмады инде. Без һәр күбрәк социаль шелтерләрдә утырабыз, күбрәк информацияны, мәгълүматны социаль шелтердән алабыз. Шуңа күрә быел статистиканы, мониторингны социаль шелтерләр аша волонтерлар белән бергә тикшердек. Районнар администрацияләрен, ничек үзләренең шелтерләрен алып баралар һәм Казандагы, Татарстандагы барлык министрлыкларны. Бу беренче чиратта халык белән дәүләтнең контакт барлыгы. Шуңа күрә инде бу илмә такталарда гына ике теллекне күзәтү түгел, хәзер инде социаль шелтерләрдә дә ике дәүләт телендә мөрәҗәгать итәргә вакыт җитте инде. Бигрәк тә без хәзер тем более телефонга әлеге соңгы айда Тулаем шунда яшибез инде без хәзер. Тулаем шунда. Шуңа күрә без быел шушы мониторингны сайладык. Бераз артка китеп алам инде. Син үзең менә форумга ничек килеп эләктең соң? Мин татарча сөйләшәмгә ничек килеп эләктең? Ничегрәк башланды синең юлың монда? Монда әлеге агымга килеп кушылуның бер юлы һәм ул бик стандарт дип әйтик, ул волонтер. Әлбәттә, мин дә волонтер буларак 2012 ел иде. 2013-тә 13-кә кереп инде әзерли башладык беренче печән базарын.
Шуннан соң мин татарча сөйләшәм акциясы. Нәкъ шулай волонтер булып, татар дозорда нокталарда торып, аннары инде мин үзем башка төбәктән буларак үземә татар мөхите эзләп йөрдем. Казанга килгәч, әлбәттә, шуңа күрә мин аны таптым һәм инде 8 ел дәвамында ул минем белән аерылгысыз. Шуңа күрә Менә син башка төбәктән, син Уфадан бит, Уфада туып үскән кеше син. Анда татар теле белән вәзгыять һәм менә син әле сөйләгән тема сайтларда һәм гомумән илме такталарга бәйле анда ничегрәк соң? Әле алдарак кызлар әйтеп үткән иде эфирда. Чыннан да Уфага килгәндә конкрет илме такталары әле бер 5 ел элек тә ике дәүләт теленә тәрҗемә итү бар иде. Әгәр дә кеше аны тәрҗемә итмәсә, ул штраф салына иде. Бу һәрбер объектка бәйле. Шуңа күрә хәзер штрафлары калганмы, калмаганмы белмим. Шушы бу инде әлеге ничек әйтик, административ шул ресурс белән файдаланып, хәзер инде һәрберсенең бәлки баш мизинесенә сеңгәндер. Һәм инде кемнеңдер табигый рәвештә бара торгандыр инде. Штраф түлисе килми, әлбәттә. Уфада 2 теллелек белән күренеш яхшырак. Бу тенденция безгә дә күчәр дип өметләнәбез, әкренләп булса да. Менә дәүләт органнарының сайтларында һәм социаль челтәрләрдәге татар теленә бәйле мөнәсәбәтне сез тикшердек дидегез. Менә моның белән кемнәр шөгыльләнде? Һәм гомумән бу процесс ничек оештырылды сезнең быел? Татар дозор уены уңышлы гына узып китте быел онлайн форматта. Соңраганы ишетәчәксез нәтиҗәләрен. Гадәттә мин татарча сөйләшәм өчен инде волонтерлар җыябыз бит. 1-2 ай алдан инде һәм кемдер илме такталарын тикшерә урамга чыгып, кемдер нәрсәдер тарата башлый. Шундый һәрвакыт хәрәкәттә идек. Быел инде безнең эшләр башланып киткәнче дөньяда вазгыять үзгәреп китте инде. Кисәк кенә. Шуңа күрә онлайн режимда шулай ук волонтерлар җыйдык. Нәкъ шундый ук азрак та түгел, күбрәк тә түгел, шулай ук 100дән артык волонтер ел саен җыела. Һәм инде уйлап, әйдәгез, интернетта һәр эшләгәч, димәк, интернет аша без нәрсә белән элемтәгә керәбез, димәк, сайтлар, димәк, социаль челтәрләр, аккаунтлар. Шуңа күрә инде тикшерергә булдык аккаунтларны. Әлеге без алып барган мониторингны сез мин татарча сөйләшәм официаль төркемендә күрәчәксез статистика. Конкрет бу районнар, министрлыклар белән нинди кайда уңайлы, кайда бик уңайлы түгел, анда процентлап күрсәтелгән. Волонтерлар башкарды. Әлбәттә инде бу безнең хәрәкәт. Сез күпме районны тикшердегез бу? Барлык 45 район. 45 районны кандай сайтларын, социаль челтәрләрен карап чыктыгыз? Барысында. Шушы бер кем әйтте әле алданрак, бер армия кеше әлеге эшне бергәләп башкарып чыктык. Һәм ниндирәк, ничек әйтим, нәтиҗә ниндирәк соң? Моңсумы? Әллә инде бераз яхшы якка үзгәрешләр сизеләме? Соңгы 5 елда барыбер позитив якка үзгәреш бар. Моның турында бүген күп кенә әйтелде дә. Чыннан да хәзер татар теленә караш позитив, аны урамда да кулланасың. Бу инде күзгә күренеп килгән ситуация дип әйтим ничек. Конкрет районнарга килгәндә Казан арты. Казан арты бу Арча, Балтач, Теләч шул яклар. Нәкъ шул яклар, Саба яклары да керә. Анда әлбәттә инде ялгышмасам бер 80% социаль челтәрләрен татарча алып бару. Бу инде кайбер очрактан да рус теле дә юк, бер татар телендә генә. Һәм безнең Азнакай, Актаныш, Мөслим кебек районнары. Монда шушы районнарга бик зур хөрмәтебезне белдерәбез һәм зур сәлам һәм чыннан да бу 100% татар районнары һәм алар самодостаточно дип әйтик инде хәзер рус сүзе белән барлык челтәрләрен татар телендә алып баралар. Сайтта татар теленә килгәндә, менә министрлыкларга күчеп киткәндә, хәбәрләре бераз искергән. Менә шушы күренеш бар. Аларның тәрҗемәчесе әле тәрҗемә итеп өлгерми, ничектер шундый
параллель рәвештә русчада, татарчада мәгълүмат чыкмый дигән сүз. Кемнең кулы җиткәнме, кемнең вакыты җиткәнме, шулай гына соңарып чыккан мәгълүмат. Ни кызганыч. Актуальлыгын югалтқан хәбәрләр. Бу исе өчен. Әйе, менә Казан артын Азнакай актанышны мактап үттек, рәхмәт әйттек, әмма бардыр бит бераз урышып алырлык районнарда. Бу аска төшкән безнең Спас яклары. Идел буенча конкрет районнарны әйтмим, сез статистиканы карап үзегез нәтиҗәләр ясагыз. Бүген рәхмәтне һәм хөрмәтне Казан артына шулай белдереп калыйк. Анда конкрет инде бер 40% татар 2 дәүләт телен үти, 60% юк. Шундый реаль соннар. Һәм шушы урында тагы бер кат рәхмәтләребезне әйтәбез инде әлбәттә. Хәзер музыкаль өлешне дәвам итәбез. Аны инде безнең берничә кат комментарийларда да сорадылар, көттеләр. Кайчан ул булачак, булачакмы ул бүген бөтенләй? Әйе, ул булачак. Хәзер сезнең каршыда Фәүзия Кадырова. Ул 2 ел рәттән Таткультлапта катнашты һәм хәзер ул сезгә быел Таткультлапта язган яңалыклар җырын тәкъдим итәчәк. Gözünün karası koyasın teger internet arbası kızdıra gaybetler Instagram'da basın İşe məlumatlı min zaman balısı Profilda vardı şundi kıyı En zor bəxət bu like'lar jiyu Cevap almasam kanım kaydı İkemek dostumdan koysun kanını Jeyada bulup her gün gördüm Yanalıklar Nişi bir eşmezge Ağır gizlerge buldurmuşta Biz gelişen yaşar tarih Bezdir suluşta Әлбәттә безнең шыр яхшы заманга Йөзәбез дөньяда кызу агымда Гомер тиз үтә, сизелми вакыт Үзгәртергә бу тормышны ашык Профилда барда шундый кыю Иң зур бәхет ул лайклар җыю Җавап алмасам каным кайный Икемең дустымнан кайсын таныйм Җыяда булып һәр көн төрле яңалыклар Ничек бирешмәскә авыр хисләргә бу тормышта Мизгел өчен яшәп карыйк без бер сулышта
Безнең киләсе видео сәлам Саба егетләреннән Булат белән Нияз хәзер үзләренең альбомнарын яздыру процессында һәм Иманым Камил аларга бернинди бәла казаларда комачаулый алмаячак. Хәзер аларны тыңлыйбыз. Каршы алыгыз, тараф төркеме. Без башлыйбыз. Беренче җыр Ярату дип атала. Рахмат. Гүзәл Закировага махсус рахматларыбызны җиткерәбез килә. Теләсәгез, безгә үзегезнең сорауларыгызны лайв барышында яза аласыз һәм без аларга җавап бирәчәкбез. Сүз уңаеннан сезгә үткәннән сәлам.
Yaz kemallar Жылысы yakın Biz izah tasma Hem super jilem buvanı Antena ormanı Radio dokun Sütüle akın Dinkalar tılımı İnternet aşağı Dünya kavuşa Browser'da gün sayı Özgerer resim Kuyga salıngan Printerler tavışı Elektron hisnin Yürege kuremsin Kızlar retrogradlı Merkuriy turunda başılganda bizning elda oyni öyrənүү programmасы бар. Кишилик Марска көчө турында ойлойт. Марс кезгеч инде планетадагы туфрактын анализларын öyrәнеп, Жердеги галимлерге жиберә. Алар үз чиратында кишилекне Марска колониялаштыруу әзерлейт. Булар барысы да кодек тосмасына төшүрергә менә дигән мизгилләр. Рахмат қараған үшін. Тарап сөзін яратты, тарап сөзін өзінің келешек концертларында күтіп қалашақ. Һәм 18 альбомын бірге тыңлайық, бірге күтейік. Сәлем Гүзел. Сәлем Тәбриз. Сені ялгызлыктан құтқарырға деп келдім. Ниһаят. Чөнки минемчә син күрми торасың, анда бик күп кеше комментарийларда яза. Бик актив язалар, бик зур рәхмәт. Һәм форсаттан файдаланып, мин теге служебный положениедан файдаланып, монда килеп, бөтен караучыларны ураза айы белән котлыйсым килә. Булатның видеосы ул уразага кадәр язылган иде, шуңа күрә аптырамагыз су эчкәнгә. Хәзер ул минемчә барыбыз кебек тә ураза тотыр дигән өметтә әле мин. Дин кардәшләребезне ураза айы башлану белән ихластан котлыйбыз. Шуңа күрә дә монда видео трансляцияда да бер дә сүгенмибез. Бик тәртипле барыбыз. Булай бер-ике моментта нервларым кокшаган иде, бик теләгән идем, ләкин тыелдым. Һәм комментарийларны да укып китәсе килде. Мин үземне хәзер ниндидер ТНВ-да үз вакытында Раил Өметбаев тур эфирларны алып бара иде. Мин аны үземне аның урынында хис итә башладым. Һәм килешә бу. Да ярый, рәхмәт үзә. Комментарийларны укып китәсем килә. Беренчедән, син игълан иткән бәйгеләр буенча карадым. Кешеләрнең фантазиясе эшләми, әз генә мин аларның теге аларга килеп җибәрмәкче. Моны әйтмәссең дип уйлаган идем, фантазия ярар инде. Котыртыйк әле. Фантазияларыгыз бер дә эшләми җәмәгать. Ярлы. Менә беренче сәйтен Евровидениягә. Евровидениягә идеаль татар төркеме өчен исем шатнап һәм яңгырап торырга тиешле исем дигән идем. Исем һәм бу беренче бәйге булды, шулай бит. Мәсәлән, Гүзәл, син үзең нинди исем уйлап таптың? Мин әле бер нәрсә дә уйлап тапмадым.
Әмма миңа калса, ул ниндидер аббревиатура булырга тиеш шикелле. Менә ниндидер 3 хәреф. 6 хәреф була ала. Ж, Х, Ә, У. Әйе, Мәсәлән. бәлки бөтен татар хәрефләрен җыеп, араларына сузыкларын да кыстырып, ниндидер берәр сүз төзергәдер. Яңа сүз димәк, син Яңа телисен. сүз, яңа сүз уйлап чыгарырга. Һәм шуңа яңа Калганнары мәгънә дә туйдырды. уйлап чыгарырга. Иң мөһиме ул кыска булырга тиеш, миңа калса. Һәм ул бик менә шундый яңгырап торырга тиеш. Һәм әйтер өчен, сөйләр өчен ул бик җиңел булырга тиеш. Гомумән Астагфирулла дигән сүз түгел, мисал өчен. Белмим нәрсәгәдер шул сүз килде. аңлашылды. Синең фобиялар турында соңрак сөйләшербез. Менә гомумән алганда син татар теле сүзлегенең 90%-ын әйттең, чөнки безнең бөтен сүзләр дә кыска бит. Игътибар иткән булсаң, ул телнең борынгылыгы турында сөйли. Мин ничектер Алтайга барган идем гаилә белән. Һәм анда без ял итәргә туктаган идек. Шундый чатырлар тора инде, төн җиткән, башка бар урын юк. Шунда туктадык та, алар әйтә, менә шушы йортыга, йорт дигән сүз инде ул, шушы йортка кергез йортыга. Тәбриз гаиләң каты бүлмәсе өчен мишкә гел утын ыргытып тор, төн буе ди инде миңа бер кеше. Шунда урынны караучы. Мин аннан сорыйм, сез кайсы милләт кешесе? Ул әйтә, мин тилингит ди. Ул әйтә, ишеткәнем бармы? Мин әйтәм, ишеткәнем бар, сездә төрки халыктыр. Ул аңламый нәрсә ул төрки халык һәм миңа әйтә инде, сез тилингитларны каян беләсез? Мин әйтәм, мин хәтта тилингит телен дә беләм. Ул шоккатты, ничек инде? Мин әйтәм, сездә собака этме? Ул әйтә, эт. Луна аймы? Ул әйтә, ай. Лошадь атмы? Ат. Мин әйтәм, бездә тилингит телен белгән халык. Мин әйтәм, йөзләгән, меңләгән кеше, мин әйтәм, Казанда. Ул шул кадәр мин аны теге кызып әйттем инде. Аның тормышы менә безнең очрашуга кадәр һәм безнең очрашудан соңга бүленә. Чөнки ул шуннан соң миңа шулай диде. Мин ди шәһәрдә бик сирәк булам, безнең авыллар арасы йөзләгән километр ди. Мин белмим бит анда дөнья ничек икән. Менә бит тилингит телендә беләләр икән Казанда дип истә күзләрен калдырды. ачып киттең инде ул кешенең. Ачтыммы? Киресенчә теге хәзер күз ачырга куркыныч бит. Комментарий яза башлыйлар. Хәзер минем шундый кешеләргә тәкъдим имә шундый чынлап та кыска сүзләр гүзәл теләгәнчә алар күп. Мин теләгәнчә. Бар, баз, ай, 5 Шотнап яңгырап торсын. Менә бөтен башка килгән беренче 10 сүз алар барсы да кыска. Шундый сүзләр языгыз. Икенче бәйге безнеңнән диде. Икенче бәйге шул сүзләр тирәсендә әйләнеп йөрибез инде без. Икенче бәйге ул татар ел сүзе. Менә соңгы елда татар телендә иң еш яңгыраган, безнең сөйләмдә иң еш яңгыраган, безнең сөйләмебездә үтәли йөргән сүз. Менә тел өчен дә тора торган сүз. Менә сиңа нәрсә Син бирем Симеңа сорап утырма әле. Мин синнән сорарга тиешем. Син кешегә бирем биреп утырасың. Үзеңнең вариантын юктыр әле менә. Күп кеше язды үз изоляция дип, тожвирус дип. Тожвирус, бу тожвирус сүзе миңа шул кадәр ошамый. Шундый шундый сәер яңгырый ул. Беренчедән турыдан-туры калька инде, үз изоляцияда шулай ук инде тожвирус. Бүген генә булса да ул турыда сүзе дә бит калька. Әйе. Ул шундый бөтен дөнья белә торган сүз. Әйдәгез без калька белән шөгыльләник монда. Без аны белән шөгыльләник. Яхшы, менә мәсәлән, җылы сүзен алыр идем, чөнки кыш җылы булды. Кыш җылы булды артык. Һәм әле бу афатларга кадәр бөтен кеше әйтә, Алла җылы кыш, җылы кыш, җылы кыш. Мин инде җылы сүзен менә 100 мең тапкыр ишеттем бөтен кыш эчендә. Һәм ниндидер вакыйгаларга бәйләп буладыр. Нинди вакыйгалар булды менә бу ел эчендә. Мәсәлән, мин Дәрдемәнд сүзендә алыр идем. Миңа якын шундый заманча сәнгать, яңа сәнгать. Заманча сәнгать. Анда Нурбәк чыккан иде ул спектакльдә, аның тәнендә сүлекләр идеме, ул кискән иделәр, аны яралаганнар идеме. Ул шул кадәр бик каты миңа тәэсир итте, ничектер менә Дәрдемәнд исемен гомерлеккә истә калдырдым. Менә бу бәлки бик аз кешеләр моны теге. Синең өчен бу сүз менә ел сүзе дип аталырга лаеклы инде, Синең үзең тормышыңда ул мөһим роль уйнады бу сүз. Әйе, ничектер мин аны яңадан ачтым бу шәхесне һәм гомумән бу образлар, символлар тудырды ничектер башта. Менә берсе попсовый, популяр сүз җылы, икенчесе Дәрдемәнд. Ул шәхес буларак та, сүз буларак та бик теге
синең критерийларга туры килеп бетми. Озын һәм аңлаешсыз. Шулай да лайык дип саныйм. Лайык дип саныйм. Димәк, бу ике бәйгеме? Ике бәйге. Ике бәйге. Минем үземнең тагын шул коронавирус тирәсендә буталу була инде бу. Әмма минем дуслар белән аралашканда иң еш яңгырый торган һәм языла торган сүз соңгы вакытта ул кочаклыйсы килә. Бу минем генә шулай түгелдер инде, күпләрнең шулайдыр. Ниндидер тактиль контактка ихтыяҗ артты кешеләрдә, кешеләрне кочаклыйсы килү теләге. Һәм ул шундый еш яңгырый. Мин аны менә ел сүзе дип атар идем. Ел сүзе булмаса да ярар, ай сүзе дип атар идем. Кочак сүзен ярар. Кочак сүзе. Әйбәт булды. Сиңа 16 бит име? Я 22. 22. Рәхмәт. Ләктән син. Рәхмәт. Юк, шуның белән бәйле микән әллә дип аңлаган идем. Кара әле, без сөйләшә торгач, менә бит комментарийлар китте. Җәүһәр. Мугҗиза дип язган. Шикләвек. Евровидениега исем бердән-бер. Яң Алиев. Дуслар, комментарий язганда языгыз әле менә. Сез Евровидениега төркем исеме билгелисезме монда? Әллә ел сүзен билгелисезме? Анда язганнар төркем дигән бәт бу сүзне әйтергә ярамый. Төркем әлбәттә яраткан сүзләрнең берсе. Әлбәттә. Бу гомумән ел сүзе дип тә атарга буламы? Кара, мин искә төштем. Мин әйдә сүзен дә әйтер идем. Чөнки берничә проект чыкты бу әйдә белән һәм алга сүзе. Менә ничектер хәзер искә төшә башлады. Алга дигән кием чыга башлады. Ничектер аны безнең иң популяр хоккей командасы ул бит инде теге. Татарлар күргән бармы? Чын татар мемы. Шундый нефть бочкасы кочаклап утыра, сөтле чәй янда, һәм анда Акбарс формасында утыра. Акбарс командасы ул иң шундый патриотик һәм татарларның яраткан командасы. Алар да шул алга сүзен кулланганнар иде. Һәм ул бик нык таралды. Әле җитмәсә, ул ел сүзе булыр иде, әгәр дә безнең Акбарс бара иде чемпионлыкка, дөресен әйткәндә. Һәм алар афәриннәр теге бу авыру башлангач, вирус тарала башлагач әйттеләр, юк, без финалны тамашачысыз уздырмыйбыз. Без менә нитәбез? В общем, уйнамыйбыз. Финалда тамашачысыз. Минемчә бик әйбәт булды. Әгәр дә шушы әйберләр булмаса, алар чемпион да булыр иде. Һәм алга сүзе, әйдә сүзләре алар иң популяр булыр иде. Миңа калса, ул алга, әйдә, әлбәттә, монда индене дә өстәргә була әле. Алар ел сүзе генә түгел, алар ниндидер 10 еллык сүзе дип тә атарга була. Гомумән ул татар сөйләмендә, шәһәр кешесенең сөйләмендә дип әйтик инде, бик еш кулланыла бит ул. Аны бер ел белән генә чикләп булмый ул сүзләрне. 10 еллык дип әйтмәс идем, 10 еллыкны мин бирер идем без булдырабыз сүзенә, чөнки һәр кеше теге үз ниндидер чыгышын тәмамлый иде. Без бергә, без мәңгегә, без булдырабыз. Монда ут сүзләре без бердән, без бергә әйтәм. Кара, әле генә әйткән идем, Таңсылу язып та куйган. Без бердән, без бергә дип. Мөгъҗиза, әлбәттә, һава сүзләре, моң сүзе. Менә бит. Моң. Әйе, безнең әле New Моң дигән төркемдә бар, ул Таткультлапта оешты. 2018 елда моң дигән искә төшеп китте. Бистә сүзе тел. Менә монда кешеләр сиңа тәкъдим итә, кочакланышасың килсә, менә үз исемнәрен язалар. Алар да моны телиләр, син ялгыз түгел. Җәмәгать фәкать онлайн гына. Безнең каралы бу бәйгедә катнашучылардан кала, әле гомумән теге язып ятучылар да бар. Миңа кызык тоелды, ВКонтактеда безнең ел сайын мин татарча сөйләшәмгә йөри торган кешеләр җыелды ахрысы. Аларның темалары да шул, исемнәре дә таныш шундый. Алар бер туктаусыз язалар, армый-талмый. Теге мин аптырый идем сәхнәдән, ничек итеп яңгыр яуса да кеше 6 сәгать басып тора, теге сәхнәгә карап. Менә хәзер алар 6 сәгать карарга җыенганнар. Ә менә YouTube'та бик кызык аудитория җыелган. Анда төрле безнең тугандаш милләттәшләр төрле телләрне барлыйлар һәм анда интернет активист дип әйтер идем. Безнең шундый хәзер бит интернет сугышчылар бар. Беләсезме син аларны? Әйе. Һәм шуларның берсе ул Бикташев дигән фамилиясе аның. Аны табып була. Ул һәр вакытта да теге
Ул тәрҗемәче булып эшли, мин аны яхшы беләм, Шамилне. Һәм ул яза һәр вакытта да, төрле графикаларда. Башта ул сине латинча язып алҗыта. Шуннан соң иске имләдә яза. Һәм төрле шундый кызыклы сүзләр таба. Менә ул бөтен безнең YouTube аудиториясын тотып торганда, комментарийлар язып, һәм шундый безгә теләкләр дә язган, мин сиңа җиткерәм. Шәп радиода шундый җырлар җитми дигән. Менә бит. Кадерле Мизгел исемле кеше. Уйлап кара исеменнән ди. Кадерле Мизгел. Һәм ул чынлап та шулай. Радиода бик сирәк яңгырый. Рәсим абзый язган, бәлки энекәштер дә ул. Ел сайын мин татарча сөйләшәм беткәннән соң һәрбер чыгыш ясаучының җырын эзләп утырам. Менә нинди афәрин кеше. Тарафны тыңлагач күңелдә җылы. Дип язган Линара дигән кыз, бәлки ул аны елап язгандыр хәтта. Күз яшьләре арасында хәреф таба алмыйча. Шамил Бикташ язган Питерны Питрәч атасагыз, туган якисе көчлерәк булып торыр. Шунда яхшы киңәш, Питерны Питрәч дип атау. Ярый. Төркем исеме Ташбаш. Ул сүз инде, ел сүз тизмәсе Зөләйха күзләрен ача, я Ходаем, әле дә бу тема бар икән. Йөрәк һәм монда безнең шундый киңәшләр. Сезнең телевизорыгыз искергән, өстеннән сугып куйыгыз, дөрес видео куелсын. Мин бу кешеләрдән чынлап та гафу үтенәм, анда безнең онлайн баргач 6 сәгатьлек аеруча. Төрле җитешмәгән җирләре була. Ул шунсы белән дә яхшы, чөнки бу җанлы видео мин менә монда керергә планлаштырмаган идем, мәсәлән. Мин кердем. Кемдер менә хәзер телевизорга сугып утыра, бу ялгыш була булган дип. Ләкин аңа аптырарга кирәкми, анда ялгышлар һичшиксез китеп бара. Илдарны менә 2 тапкыр күрсәттек. Ул бәлки кемдер язанда Илдарны 2нче тапкыр күрсәтәләр, ул күбрәк акча түләгән дип. Аның фикерен яхшырак аңлыйсыз, әйтергә теләгән сүзен. Мин комментарийларны гына карадым, Сбербанк онлайнны карамадым. Әгәр дә чын булса, Илдар, рәхмәт, чынлап та юкка булмасын инде, яхшы җибәргәнсеңдер. Вот милли ризыклар җитми дигән. Кайда җитми? Белмим, менә син монда кулинар мастер-класс остахана уздырга булгансыңдыр. Макс язган моны. Макс хатыныңнан сора, сиңа теге ифтарга әзерләсен. Рим абый строптивый татарча кире беткән. Демәк, бу бәлки кире беткән сүзен тәкъдим итәдер. Юк, мин сораган идем, менә Германиядә строптивый сүзе ел сүзе буларак билгеләнгән. Татарча ничек була ул дип сораган идем. Мине кире беткән. Кире беткән була икән. Рәхмәт. Рим абый ул Прагада яши. Һәм ул яхшырак белә бездән. Һәм минемчә шул җиткән үзе. Монда әле мин ничектер тәкъдим итәсе килде. Кемнәр ВКонтактеда карый, әзрәк теге һава алыштырыр өчен YouTube'ка кирип чыгыгыз, YouTube'да караучылар ВКонтактега кирип чыгыгыз. Анда аудиториялар шактый нык аерыла. Үзара яңа кешеләр белән дә танышырсыз. Һәм дәвам итәбез инде комментарийлар язуны, активрак булабыз. Һәм хәзер без музыкаль өлешне дәвам итәбез. Безнең хәзер Бәллүр триосы. Аларның ничегрәк сурәтләргә була икән, аларның клиплары бар, җырларын үзләре язалар, электроник музыка белән дә кызыксыналар, каверлар да яздыралар. Булдырмаган эшләре юк. Каршы алабыз. Бәллүр төркеме. Минем саф шатлыгым, җырлы минутлары салынган. Хәтирәләр үзе-үзекне, кайтып төшсәм әллә кайлардан. Минем ярсый йөрәгем булмады инде, су астында яткан ташларда. Шелтер шишмә ага, тау астына шишмә ага, тау астына җырлап ага, ага күбе шишмәләр,
Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнар күрсен, җырлап үссен. Шелтер, шелтер шишмә ага, тау астына шишмә ага, тау астына җырлап ага, ага көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнар күрсен, җырлап үссен. Чәчкәләр серле җырны тыңлап, тамчы тамызады ташларга, көмеш шишмәләрнең күз яшы булып кайсын диләр туган якларга. Шелтер, шелтер шишмә ага, тау астына шишмә ага, тау астына җырлап ага, ага көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнар күрсен, җырлап үссеннәр. Шелтер, шелтер шишмә ага, тау астына шишмә ага, тау астына җырлап ага, ага көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнар күрсен, җырлап үссеннәр, гөлләргә моңнар күрсен, җырлап үссеннәр. Барыгызга да сәлам. Сезнең белән Бәллүр төркеме. Без инде үзебезнең чыгышыбызны дәвам итәбез һәм барыгызга да сезгә яхшы кәефләр теләп калабыз. Киттек. Бердән берләр алыштыргысызлар, хәтер тизмәсенә Бик зур рәхмәт. Барыгызга да тагын бер кат хәерле кичләр дип әйтик. Шушы форсаттан файдаланып, барыгызны да үзебезнең туган тел бәйрәме белән тәбрик итәсе килә. Чынлап та инде безнең горурланырлык шундый матур, гүзәл туган телебез булганда, шундый милләтебез булганда, шушы борынгыдан килгән
элеккедән килгән хәзинәбезне саклап, ләкин шул ук очракта заманча сыйфатлы контент ясап, һәрдаим аны куллансак иде, һәм аның булган шушы контентыбыз белән горурланып яшәсәк иде. Һәм инде чыгышыбызны дәвам итәбез, алга таба. Һәм дә инде чыгышыбызны ретро җыр белән тәмамлыйсыбыз килә. Күпме күзләр күреп онытылган. Әйдәгез бергәләп җырлап утырыйк әле. Күпме күзләр күреп онытылган, күпме йөзләр чыккан исемнән, күпме күзләр киткән хәтеремнән, син һаман исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлар искә исердем. Айнагында синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлар искә исердем. Айнагында синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Йөрәгемне аклагансың, башкалардан да урын юк. Күңелемне синәп үтәнәргә, сөям дигән җырым юк. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлык искә исердем. Айнагымда синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Айнагымда синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Күпме күзләр күреп онытылган, күпме йөзләр чыккан исемнән, күпме күзләр киткән хәтеремнән, син һаман исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлык искә исердем. Айнагымда синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин минутлык искә исердем. Айнагымда синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Айнагымда синеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Менә сез ничек уйлыйсыз? Авыл җирлеге белән гызыгылы шәһәрдә татар теленең яшәеше һәм үсеше өчен шартлар никадәр аерыла? Мин моны нәрсәдән сорыйм? Миңа менә шунысы кызык, хәтта 21 гасырда да, хәтта хәзердә, 2020 елда дип тә әйтик инде, күп кеше авыл җирлегендәге тормышны печән чабу, бәрәңге утырту, көтү, мал асрау кебек эшләр белән генә бәйләп карый. Һәм татар теленең үсеше һәм яшәеше авыл җирендә ни бары анда сөйләшүчеләр булганга, табигый сөйләм булганга күрә генә бар дип уйлыйм. Әмма чынлыкта бу шулай микән соң? Һәм гомумән ыгы-зыгылы зур шәһәрдәге телгә бәйле, мәдәнияткә бәйле проектлар авыл җирлегендә дә актуаль микән соң? Хәзер без шул сорауларга җавап табар өчен Актаныш гимназиясе укытучысы Айдар Шәйхин һәм Берлин татар яшьләре берләшмәсе җитәкчесе Тимур Харасов белән элемтәгә чыктык. Хәзер карыйбыз. Сәлам Айдар, ничек хәлләрең? Сәлам, хәлләр әйбәт, Аллаһка шөкер. Өмет белән карыйбыз дөньяга. Яхшы. Айдар, син үзең бетергән мәктәпкә яңадан укытучы ролендә әйләнеп кайткан кеше. Сөйлә әле, хәзер нәрсәләр белән янып, нәрсәләр белән кайнап йөрисез сез мәктәптә? Безнең мәктәп башка бөтен мәктәпләр сыман ук хәзер дистанцион рәвештә белем бирә, ләкин без инде укытып кына калмыйбыз балаларны интернеттан булса да ничектер элеккечә алып бара тырышабыз безнең тәрбия процессын, иҗади процессларны. Шуңа күрә менә апрель айында үткәргә планлаштырган Шекспир марафонын үткәрәчәкбез тиздән интернетта. Үткәргә планлаштырган апрель айында лицензияле рәсми TEDx чарасын. Менә аны бүген үткәрдек әле TED Circus чарасы рәвешендә. Ничектер гел без балалар белән көн саен эшлибез һәм тормыш туктамый, хәтта укучылар проектлар эшләүләрен һәм
яклауларына дәвам итәләр. Менә минем күз алдымда бүгенге көндә 120 проект тора. Бу бик шундый кызыклы күренеш. Бездә тормыш туктамый, Аллага шөкер. Алайса сезнең проектлар һәрдаим нәрсәдер эшләп торасыз инде. Менә Шекспир дидең, нәрсә эшлисез Шекспир белән? Без бит инде Шекспирның татарча әле куелмаган әсәрләренә, өзекләрне куярга планлаштырган идек. Без аны инде гимназиянең үзендә куйдык та беренче тапкыр. Хәзер инде интернет шартларында без телибез Шекспирның әсәрләреннән татарча һәм инглизчә өзекләрне укырга. Һич югы укып карарга, һич югы шундый форманы эшләп карарга. Шәп, нинди темага багышланган иде? Тет бик тә актуаль темага багышланган иде. Ул безнең барыбыз өчен дә шундый четерекле мәсьәлә, глобализм шартларында милләтеңне сөюнең актуальлеге турында. Милләтеңне сөеп тә шул вакытта глобаль дөньяда яшәп тә була микән? Шул хакта без фикер алыштык, укучылар һәм башка безнең анда катнашкан кунаклар белән, хәтта безнең Таиландтан да кунаклар бар иде, фикер алышучылар. Без монда инде үзебезчә бу сорауга җавап бирергә тырыштык. Ул сорау бик актуаль балалар өчен дә, чөнки 21 гасыр кешесенә, баласына чыннан да менә үз милләтенә сөюнең кирәк икәнлеген болай гына аңлату җиңел түгел. Аның менә мантыклы нигезләре юксыман тоела. Бу бит хискә бәйле. Без менә үзебезчә җавап табарга тырыштык барыбер. Шәп. Айдар, синеңчә татар телен чигрә әйтергә икән. Авыл җирендә татар теле үсешенә нинди мөмкинлекләр бар? Күпчелек кеше татар телендә сөйләшүне исәпкә алмаганда инде. Беренчедән, ул хакта күп кеше уйламый, ләкин бик зур көчле ресурс бар авылларда. Ул татар теле укытучылары һәм гомумән укытучылар, татар телендә белем бирә алучы укытучылар. Ул инде шәһәрләрдә андый кешеләр аз. Авылларда аларның булуы безгә мөмкинлек бирә. Интернетта бик күп татарча ресурслар ясарга чынлыкта. Аларның белемнәрен кулланып, ул интернет энциклопедияларны баету буламы, анда гыйлем күп проектларны баету буламы. Алар безгә интернеттан да белем бирә алалар. Һәм Актаныш гимназиясенә мәсәлән шундый процессларга кушылалар иде. Ул бик зур мөмкинлек. Икенчедән, гомумән авыл кешеләрендә булган тырышлык, авыл кешеләрендә булган шундый борынгыдан калган үҗәтлек, аны куллана белсәң, кешеләргә дөрес юл күрсәтсәң, кешеләр барыбер нәрсәдер яңалыкка өйрәнә алалар һәм бик кызыклы эшләр майтарып кала алалар. Һәм киләчәккә нинди планнар белән, нинди идеялар белән янып йөрисең син хәзер? Инде менә Актанышта гимназиядә безнең шактый гына әле планнар бар, эшләр бар, шуларны башкарып чыгарга дип уйлыйм якындагы 2 елда. Һәм инде шуннан соң монда җыелган тәҗрибә, монда җыелган проектлар багажы һәм аларны эшләүче укучылар командасы белән алла бирсә Казанга кайтарга һәм Казанда милләтебезгә тагын да активрак, көчлерәк, яхшырак хезмәт итәргә дигән хыял бар. Шулай көтегез Казанда. Шәп, рәхмәт Айдар, бик зур. Сезгә бик зур рәхмәт, исәнлектә. Сәлам, Тимур, ничек синең хәлләрең? Сәлам, гүзәл. Хәлләр гелләр. Аллага шөкер. Үзегез ни хәлләрдә? Яхшы хәлләр. Тимур, син Берлинда татар яшьләре оешмасын, берләшмәсен җыйган, оештырган кеше һәм әлеге идея синдә ничек туды? Шул турыда кыскача гына әйтеп кит әле. Безнең 2017 елда шушында узды Берлинда Европа татар яшьләре форумы һәм мин шу форум турында гел ялгыш белеп шунда эләктем дә, әзрәк тат форумның нәрсә икән белеп киттем дә һәм шуннан соң Берлиндагы шактый гына булган яшьләр белән таныштым, хәтта белмәгән идем шуның хәтле күп яшьләр булган монда. Һәм шунда идея барлыкка килде дә, тиз генә бер егет белән без WhatsApp төркемен ясадык та. Һәм шуннан соң безнең тәгәрәп китте шушындагы төркемебез. Кызыксынучылар күп идеме соң һәм хәзер ничек? Без кызыксынучылар башта бик күп түгел иде, аннан соң әкренләп халык җыелды. Без хәзерге моментта 40-тан артык кеше була, ялгышмасам. Әмма чыннан да теге бик актив кешеләр, алар хәзердә бик күп түгел, дөресен әйткәндә. Проектлар менә синең фикереңчә, син үзең оештырган иң кызыклы проект нинди татар теленә бәйле Берлинда? Ну, безнең
Берлин татар яшьләренең бүтән проектлары татар теленә бәйле инде дөресен әйткәндә. Һәм дә инде төп максат, мин мәсәлән нәрсә өчен тырышам, татар мәдәниятен шушында Европада таратырга, күрсәтергә, интернациональ тамашачыны безнең татар мәдәнияте белән, заманча татар мәдәнияте белән таныштыру. Бу төп идеясе. Һәм шул ук вакыт бу инде ачык чаралар кебек без уздырабыз һәм шул ук вакытта ябык мероприятиялар, чаралар уздырабыз үзебез өчен, татарлар, татар яшьләре өчен, аралашыр өчен, кем икәнебезне онытмас өчен. Иң кызык чара турында син сорадың. Дөресен әйткәндә, иң шәпле, иң кызык чара безнең кызганычка каршы барлыкка килмәде. Безнең булырга тиеш иде 29 мартта шушында Берлиндә зур шәпле концерт. Безнең инде бөтен нәрсә әзер иде. Джуна төркеме һәм Супер Татар төркемнәре бездә чыгыш ясарга тиешләр иде. Кызганычка каршы килеп чыкмады. Әмма икенче кызыклы чараларда булды. Мәсәлән, Мулла киносының без шушында Европада премьерасын уздырдык. Юк, дөрес әйтмимдер, премьерасы бәлки Лондонда булгандыр инде. Но ЕСта, менә безнең булды Берлинда, Прагада, Франкфуртта, тагын берничә шәһәрдә, шушы тур форматында булды инде. Мин уйлыйм, безнең менә шушы эшебезнең иң кызык шушындай нәтиҗәсе, без менә шушындай концепт уйлап таптык, шушында Европага татар музыкантларынмы, я режиссерларнымы чакырганда без тырышабыз аны тур форматында ясарга. Чөнки кешеләр иҗат әһелләре алар монда киләләр һәм Европа эчендә йөрү инде ул кыйбат түгел. Шуңа күрә без элемтәдә төрле шәһәрләр һәм төрле илләрдәге активистлар белән һәм без бергә шундый тур форматында кечкенә гастрольләр аларга оештырабыз. Аңладым. Әмма синең өчен шундый шәһәр мөхитендә татар телен белүнең нинди файдасын күрәсең, нинди өстенлекләрен күрәсең? Башлык теге иң практик яктан. Мәсәлән, Терек кафесында син үзеңә теге шаурма сатып алырга теләсәң, әзрәк татарча сөйләшә башласаң, сиңа теге елмаеп, анда безнеке күбрәк ит истиләр. Бу инде теге шутка дип эшли, файдалы әйберләрдә инде чынлап та шактый төрки телләрнең, төрки илләренең вәкилләре белән аралаша аласың. Мәсәлән, шул ук үзбәкләр белән, казаклар белән бер әйтер идем 30-50%-ка төрекләрен дә аңлап була бу практик ягыннан. Шул ук вакытта инде ничек үз телеңне белмичә, белмим инде. Үз телеңне белергә кирәк. Шуңа күрә минем өчен бу сорау да түгел, теге ни өчен татар телен белергә я. Аңладым. Шәһәр мөхитендә синеңчә татар телен ничек саклап калып була? Шәһәр мөхитендә аралашырга кирәк, мин уйлыйм. Аралашырга кирәк татарлар белән, элемтәне югалтмаска һәм гомумән менә татарча сөйләшмәгән кешеләр булса да, аларны барыбер җәлеп иттереп, татар тарихына, татарларга бәйле ниндидер кызыклы мәгълүматлар белән аларны да җәлеп итеп, алар белән аралашырга, шулай әкренләп андый кешеләрнең дә, мәсәлән, русча сөйләшә торган татарларның да алар кызыгып китәләр телне өйрәнергә. Шуңа күрә мин уйлыйм, иң мөһиме шундый зур мегаполисларда яшәгәндә ассимиляция һәм глобализация процессларына тулысынча бирелмичә, әзрәк үзеңнең кем икәнен онытмау. Аңладым. Рәхмәт һәм элемтәдә калыйк дигән сүзләрең белән килешәм. Элемтәдә калыйк. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин дә шат булдым сөйләшергә, элемтәдә гүзәл. Бүгенге Мин татарча сөйләшәм акциясында без үзебез өчен яңа форматларны да сынап карыйбыз һәм нәкъ менә шуңа күрә хәзер сезнең өчен татар җыры концертларында да, хәзер бүгеннән инде альтернатив музыка концертларында да көтелгән һәм йолдызлы кунак Лилия Хайруллина каршы алабыз. Исәнмесез дуслар, хөрмәтле телевизор, планшет, телефон караучылар дип әйтим өчен күңелдән бәйрәм белән барыгызны да бик зур бәйрәм. Һәм инде без бергәләп бүген сезнең өчен яраткан җырларыбызны башкарабыз. Минем шушы чарада катнашуым беренче тапкыр, бик шатман, күптән көтеп алган идем. Шушы мизгелне киттекме? Син үзгәрә аласың.
Өстің сен өзгере аласың, сыйыққа үйретмей өзің саларсың. Бізге қора өрнек olмай алғышқан аңларсың. Достың болса шақыруда барасың, ауыртулар озғансың, өпкенді бұзғансың. Түрлі есірткішлер білем оғны яратқансың. Әлісің түгел, туған араптырасың. Сен иқтияр күшлі, сен өзгере аласың. Бұл да жетті, сен қазір өзгере аласың. Әлі ясасаң бір қата, сен өзгере аласың. Бұл өмір юлында әлі нешлеп қарарсың. Соң болырға тиіс түгел, сен өзгере аласың. Болды шығыңыз баштан жіне, қоршалсын фәрештелер мені, дұрыс yo'lға бастырсынар мені, бұрыласы келмей артқа. Болды шығыңыз баштан жіне, қоршалсын фәрештелер мені, дұрыс yo'lға бастырсынар мені, бұрыласы келмей артқа. Ғасиз әтпейені оларны ола соқласын, балалары олардың бірі қойғыртмасын. Сен исан сол башын ішлемен сенің байлығын, ләкин башын кетмесін байлық деп сен өзгере аласың. Келешекке нүкта қоясың, ауыр халге қосаң, тезгере құтылмасын. Әгер сен аман шыға қалсаң, достым сенсің маған, сен өзгере аласың. Достым, сен қазір өзгере аласың. Әлі ясасаң бір қата, сен өзгере аласың. Өмір юлында әлі нешлеп қарасың. Соң болырға тиіс түгел, сен өзгере аласың. Кетіп қарарға еді шул бірер елға, кері қайтыр үшін өзгерген мекен дүния. Соңынан бірер ясарға нәтиже, кім болған біз, әйленген мекен кімге? Рахмет әнеге, тәрбие бергенге, құрмет достларға, бірге болғанға. Бұл үш күнлік дүнияда әлі кім болмасың, тұтып қалам, сен өзгере аласың. Сен өзгере аласың, әйе, сен өзгере аласың. Бұл үш күнлік дүнияда әлі кім болмасың, тұтып қалам, сен өзгере аласың. Бұл да жетті, сен қазір өзгере аласың. Әлі ясасаң бір қата, сен өзгере аласың. Бұл өмір юлында әлі нешлеп қарасың. Соң болырға тиіс түгел, сен өзгере аласың. Бұл да жетті, сен қазір өзгере аласың. Әлі ясасаң бір қата, сен өзгере аласың. Бұл өмір юлында әлі нешлеп қарарсың. Соң болырға тиіс түгел, сен өзгере аласың. Бекзір рахмет, Радиф, Ренат. Бекзір рахмет, біраз қоғышым дұрысын күн әйткенде. Міне әзірек мәзәқ есетемізін өзімні, біз бітінде көніккен концерт залларында шығыш ясарға, міне студияда нешектір башқаша атмосфера. Мұңа қорамастан, бик рәхәт, бик көңілі, әменде сізнің білән нешектір, сізні тұяң міне шушы экран аша. Шама көрі рәхмет біздің білән болғанығыз үшін достлар. Әменде тағын бір жырыны башқарасым келе, менің репертуардағы ең яратып жырлай тұрған жырларының бірсі «Сен менің отырау» деп атала. Кеттік. Тынышланырға көптен уақыт, тын алырға, тоқтарға, білемеймін себеплер табып, ақланырға, барысында қазір көрдім. Барда шүт, барда ялған, сен менің соңғы үмітім ялғанға. Сен менің отырау, сен мені күткен отырау. Сен менің отырау, сен мені
тормыш барысында хәзер күрдем. Барда чүп, барда ялган, син минем соңгы өмедем. Ялганга бергә син минем утрау, син мине көткән утрау. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Мин синең белән калам, тик синең белән. Мин синең белән калам, тик синең белән. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Hey! Син минем утрау, син мине көткән утрау. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Мин синең белән калам, тик синең белән. Мин синең белән калам, тик синең белән. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Бик зур рәхмәт, рәхмәт Радиф, рәхмәт Ринат. Безнең инде монда Әлмәт егетләре, Саба егетләрен тыңладык. Хәзер безгә Минзәләдән сәлам килеп иреште. Минзәлә йолдызын күрер вакыт килеп җитте. Ул егет безнең Мин татарча сөйләшәм музыкаль бәйгесендә 2 ел рәттән җиңгән егет, татар бой. Каршы алабыз. Татар бойны монда әле үзем уйлап утырам, ничектер Instagram мөгъҗизачысы дип тә язып куйган идем әле мин аны сценарийга. Чынлап та мөгъҗиза, чөнки 2 ел рәттән җиңәргә кирәк бит әле ул андый конкурста. Әле сезнең комментарийларны укып аласы килә минем, видео кушылып киткәнче. Менә монда бер кызыклы идея тәкъдим итәләр. Евровидениега татар төркеменә МТС дигәннәр. Бу мин татарча сөйләшәм дигән сүздәндер инде. BTS аналогиясы буенча. Монда BTS сүзе өстәлмәгән булса, яхшырак булган булыр иде. Ну ярар. Ярар. Щотка дигәннәр. Шәп. Тагын нинди вариантларыгыз бар, идеяларыгыз бар? Монда бер абый 20-гә якын вариант тәкъдим иткән иде инде. Барысын да күреп җитешмәдем. Әмма миңа ошый башлады инде. Тәбрис бераз сезне селкетеп, урышып алганнан соң, сезнең фантазиягыз ярлы дигәннән соң, сез селкенә башладыгыз ахрысы. Хәзер идеялар әйбәт. Димәк, хәзер татар бой. Сәлам, дуслар. Минем исемем Айдар. Күбегез мине ышанып калам инде. Беләсездер инде, мин татар бой. Бүген 26 апрель. Бүген татар теле бәйрәме. Бүген Тукай көне. Барыгызны да бу бәйрәм белән котлап китәсем килә. Мин инде 3 ел рәттән бу мәҗлестә катнашам. Рәхмәт бик зур сезгә мине сайлаган өчен. Һәм рәхмәт бик зур организаторларга, чөнки алар 15 ел рәттән шундый зур мероприятие оештыралар. Бу бик зур эш, чөнки татар телен алар саклыйлар һәм яшьләрдә татар модасын күтәрәләр. Рәхмәт бик зур. Хәзер инде мин сезгә 2 җыр җырлап китәм. Беренчесе күптән түгел генә чыкты. Аның исеме Яратам. Киттек, дуслар.
Yaratам, yaratam O'zimni qoratam Yaratam, yaratam Yurak bitsa yig'lag'an Yaratam, yaratam O'zimni qoratam Yaratam, yaratam Men seni yaratam Xallaringni shegayda aytib jibar Uyama qizim munda bitmas ekan Sehrlaring ko'payib men bit bilan Nikolay kulasing men durust aytam Ayt menim esimni tilim ayt berar Bir topqir yoratib bir topqir shitam Azirlanib tur bu bizning tempolar Men seni jibarmayim sen shunday matur Sen shunday shibar Barsa seni ko'zlar Barsa da tililar sen shunday matur Sen shunday shibar Ayt menim esimni Tilayman ayt berar Tungi yulduzlar Nuraqni yoqtirar Meni medinda Sen topa bora Qo'limni olam Shu so'zlarni aytam Sen tag'in kulasing Yaratam, yaratam O'zimni qoratam Yaratam, yaratam Yurak bitsa yig'lag'an Yaratam, yaratam O'zimni qoratam Yaratam, yaratam Men seni yaratam Рәхмәт, дуслар. Мин ышанып калам, яратам дигән җыры сезгә ошады дип. Һәм аны һәм яңа җырларны ишетәсегез килсә, минем Instagram аккаунтына язылыгыз, Tatarboy. Һәм дуслар, алдагы җырга килгәндә, минем уйлавымча, сез күбегез ул җыр белән таныш. Күбегез бәлки ишеткәнсездер дә инде, бәлки сүзләрен дә беләсез. Аның исеме Канатлар. Бу минем өчен бик нык якын җыр, мин аны йөрәктән яздым. Анда бик нык мәгънәле сүзләр. Һәм менә сез хәзерге вакытта экраннарыгыз кырында утырасыз. Ул җырны белсәгез, әйдәгез, минем белән бергә җырлыйк. Киттек, дуслар. Канатлар. Минем уйларымда кара төн, урап алган уйларымны кара төтен. Мен югалдым, гүнахларым азга тарта. Әйтче миңа дустым, кем чыгара ала Мине бу сазлыктан, бу зур алдашудан Миңа күп кылмаган, мин бит инде батам Кешеләр үзгәртә һәм мин усалынам Йөрәк җылы көтә, кача бу салкыннан Канатлар бирелмәгән, очарга өйрәнмәгән Очасыны килсә дә, гомер җиргә төшергән Канатлар бирелмәгән, очарга өйрәнмәгән Әйтче миңа син абзый Кемнәргә кирәк без бу дөньяда Кемнәр якын идер дөнья ташлаганда Кемнәр кулын сузар авыр булганда Йөрәк ярдәм көтә артка караганда Кемнәргә кирәк без бу дөньяда Кемнәр якын идер дөнья ташлаганда Кемнәр кулын сузар авыр булганда Йөрәк ярдәм көтә Гомер бит егар, сине кыйнап ташлый Синең кулларыңны бәйлий һәм йөрәкне катай Син ышанасың, барсы әйбәт булыр Юкса ташма, ул бит сине тагын егар Бәлки син тора алмасаң, бүдән тагын Һәм тагын аунап калырсың Җитмәс язым, язны әле һаман көтә Безнең җаннар, мин дә көтәм Кайда ул безне каршылар
Kimlerge kirek biz bu dünyada, kimler yakın idi dünya taşlaganda, kimler kulak soğusa avar bulganda, yürek yerden küter orta karaganda. Kimlerge kirek biz bu dünyada, kimler yakın idi dünya taşlaganda, kimler kulak soğusa avar bulganda, yürek yerden küter. Yerden küter orta karaganda, yürek yerden küter orta karaganda. Рәхмәт бик зур дуслар. Мин ышанып калам сезгә ике җирдә ошагандыр дип. Һәм алдагы очрашуларга кадәр. Татар теле үсеш кичерсен өчен ул телдә сөйләшүчеләр генә аз икәнен без барыбыз да беләбез. Әлеге тел үссен өчен анда фәнни язмалар һәм фәннең үсеше дә бик мөһим. Һәм мин инде иң башта әйтеп узган идем, берәр ай элек безнең Википедиягә татар телендә мәкаләләр язу бәйгесе уздырылган иде. Аларга акча бирәбез дип кызыктырган идем инде. Һәм хәзер шул турыда сөйләшер өчен без бирегә чакырдык Сәдәт клубы президенты һәм татар теле викимедияче Тимерхан Шайхуловны. Иң башта сәлам, сәлам. Сәлам. Татар теле викимедияче кем ул? Шул турыда сөйләде. Мин син шулай дип яздың да, мин әзрәк кенә уйга калдым. Кем була ул? Викимедияче ул гомумән менә теге матур итеп теге шундый пафослы сүзләр белән әйтсәк, Шулай итеп әйт. ул менә дөнья күләм ирекле мәгълүмат җыентыгына өлеш кертүче кеше. Менә шулай дип әйтсәк, әлбәттә инде татар теле викимедияче дисәк, димәк, татар теле ирекле мәгълүматны кертүче кеше, ягъни ул гомумән менә безгә билгеле ки бит инде Википедия, вики җыентык, кемдер беләдер инде, вики сүзлек, анда белем кайбер катнашучылар, укучылар бәлки куллана мәктәптә укыганда. Менә гомумән менә төрле проектлар, кайда менә вики сүзе бар, алар Викимедия проектлары дип атала. Һәм шуңа күрә инде менә бер проектта гына, мәсәлән, Википедиядә гына язучы кеше ул Википедияче дип атала. Википедист, ягъни русча берничә вики проектта катнашучы, үз өлешен кертүче ул Викимедияче. Менә мин дә инде үз вакытында Википедия белән башлаган идем. Аннары инде шулай ук төрле медиа файлларны йөкләп вики җыентыкта катнаша башладым, вики сүзлектә кайбер төзәтмәләр кертә башладым, вики китапка нидер әсәрләр инде өземтәлеп кертә башладым, вики үземтә, вики цитатник, ягъни менә шул төрле проектларда катнашып, үземә инде Викимедияче статусын алдым һәм гомумән без Татарстанда Викимедиячелар саны минем санауларым буенча кайдар 20-дан артык түгел. Чөнки нигә якынча дип әйтәм, чөнки беркайчан да кешенең Википедиядәге я Викимедия проектында хисап язмасы буенча белеп булмый аның географик урнашуын, ягъни ул Татарстанда да булырга мөмкин, Алманиядә һәм шулай ук синең белән татарча аралашырга. Һәм икенчедән, ничек шулай әйтәм, чөнки Викимедиячелар алар үзләреннән аларның шундый үзенчәлеге бар, аеруча теге җәмгыятьтә актив булмаска. Шуңа күрә менә бар, беләсездер инде, минем ул устазым Фәрхат абый Фаткуллин үз вакытында ел Викимедиячесе исеменә лаек булды. Менә мин инде 2016 елда ничектер актив була башладым һәм инде берничә Хабил Сахабиев Сәләт вики мәктәбе җитәкчесе һәм менә шулай инде үзебез менә шул теге үзебезгә Википедияның гомумән җәмгыятькә, Википедия турында җәмгыятькә күбрәк сөйләргә вазифасын алдык инде. Бу синең белән бу әңгәмәне караганнан, тыңлаганнан соң Википедия белән кызыксынып китүчеләр һәм татар телле Википедияга үз өлешен кертергә теләүчеләр артыр дигән өметтә калабыз. Менә син әйттең, төзәтмәләр керткәләдем бер ара дидеңме? Миңа бик кызык, менә Википедияда бит инде теләсә кем төзәтмәләр калдырып чыгып китә ала. Һәм бу әйтергә кирәк проблема дип әйтик инде. Бу мисал өчен
ярар анда мәсәлән орфографик хатаны төзәтсәләр, стилистик хатаны төзәтсәләр яки дөрес язмасалар, бу әле алай куркыныч түгел. Әмма фактик хаталар калдырып, шул рәвешле тарихи фактларга дезинформация барлыкка китерүчеләр бар. Менә синең андай бер белән очрашканың бармы һәм ничек көрәшергә аның белән? Һичшиксез бу сорау Википедия хакында иң еш бирелә торган сорау дип әйтәсем килә. Аның проблема дип әйтмәс идем бәлкем. Бу аның шундый төрле начар, шундый көчләр куллана торган ягы дип әйтик. Чөнки әгәр дә бит инде аны начар максаттан кулланмаса, ягъни әгәр дә без Википедияның теләсә кем төзәтә алу сыйфатын, шундый функциясын битерсәк, анда яхшы начар гына түгел, анда яхшы да төзәтмәләр кертә алмаслар бит, име? Монда безгә әлбәттә шундый начарлык ягы булгач, Викимедия командасы, гомумән бөтен дөнья күләм Викимедия җәмгыяте һәрбер вики проектта идарәчеләр, модераторлар һәм инде башка менә шундый төрле төзәтмәләрне контрольдә тотучы Википедияда институтын кертәләр дип әйтергә мөмкин. Ягъни менә шундый идарәчеләр институты дип әйтергә мөмкин. Һәм нәкъ менә шул кешеләр Торус Википедиясында тагын мәсәлән русча әйтмешле патрулирующие бар. Ягъни менә шул төрле төзәтмәләрне караучы һәм тикшерүче кешеләр. Ягъни керәбез икән без Википедияның соңгы үзгәртүләр битенә һәм без гомумән теләсә нинди кеше менә Википедияда менә хәзерге вакытта нинди үзгәртүләр кертелүен алар күзәтә алалар. Ул бөтен кешегә ачык. Бөтенсен генә бетми анда нинди, бөтенсен генә белеп бетми нинди анда тимәгә нинди сылтамага басырга кирәк. Һәм шул идарәчеләр әлеге процессны күзәтәләр, карыйлар нинди мәгълүмат кертелде, нинди мәкалә булдырылды, мәкалә әһәмиятлеме, юкмы, нинди төзәтмә кертелде, шул төзәтмә кертелсә аңа чыганак бармы? Һәм гомумән менә барыбер бер нинди мәгълүмат керткәндә ул дөресме, юкмы, ул минемчә барбы күбрәк субъектив мәсьәлә. Әгәр дә без ниндидер хата күрәбез икән, һәм без аны хаталы икәнен күрсәтергә телибез икән, без аңа каршы булган чыганакны китереп, әлеге менә хаталы фактны кире кагырга тиешбез. Шуңа күрә монда минемчә кешеләр менә күбрәк зарланганчы, Википедия ялгыш, анда күп ялгышлыклар, күп хаталар, нигә анда язабыз, анда укырга кирәкми, ул анда кешелеклелек гәүдәсендә шундый зур анда битчә, аны бетергә кирәк дип. Минемчә шул кешеләр күбрәк үзләре Википедияга төзәтмәләр кертсәләр иде, минемчә күбрәк файда булыр иде. Әгәр дә менә алар үзләренең менә шундый күп гыйлемнәре белән, кешеләр белән бүлешсәләр иде. Чөнки Википедия хәзер вакытта иң күп укыла торган мәгълүмат чыганагы дөнья күләмендә. Һәм менә әкрен генә без шул файда китерүчеләргә килеп җиттек. Әйдә сөйләшик менә шул Википедияга татар телле мәкаләләр язу конкурсы турында, бәйгесе турында. Ничек узды ул, кемнәр оештырды аны, нәрсәдән туды бу идея гомумән? Гомумән әлеге бәйгенең исеме Татар 4.0. 4.0 чөнки без хәзер 4нче сәнәгать инкыйлабы чорында, мәгълүмати чорда яшибез инде. Бик катлаулы, мин моны аңламас идем. Һәм әлеге бәйге инде икенче мәртәбә үткәрелә. Төп оештыручылар әлбәттә ул татар википедиячылар төркеме. Менә без 2 ел элек кенә дөнья күләмендә аерым бер төркем итеп аерымландык. Һәм икенче ул әлбәттә бөтен дөнья татар эшләре форумы һәм икенче мәртәбәдә инде шул конкурс, шул бәйге мин татарча сөйләшәм акциясе кысаларында уза. Былтыр исә без күбрәк мәктәп укучыларын, гомумән күп теләсә нинди кешеләрне чакыра идек дип әйтергә мөмкин име. Быел без күбрәк инде әлбәттә студентларга һәм инде чит төбәкләрдә, чит илләрдә яшәүче кешеләргә басым ясадык һәм шуны әйтәсе килә. Быел безнең сыйфат күрсәткече артты. Ягъни язылган мәкаләләр алар сыйфатлырак булды һәм инде әлбәттә сыйфатлырак булгач, димәк безгә дә әзрәк эш дигәндәй, безгә дә әзрәк аннары менә шул бозык мәкаләләрне әзрәк төзәтергә кирәк. Чөнки былтыр шуны әйтеп узасы кирәктер. Мәктәпләр язганда аеруча без былтыр беренче дөнья күләмендә менә шул масса күләм мәктәпләрне татар Википедиясында яздыра башладык.
Һичшиксез укытучылар язганда күп кенә хаталар киткәннәр иде. Күп кенә кеше Википедия форматын аңламый иде. Ничек мәкалә язырга, нәрсәндә булырга тиеш. Күп кенә менә шундый безгә дә Википедия идарәчеләре бик күп зарланган иде. Сез монда нинди бузык машинаны җибәреп куйдыгыз, теге татар Википедиясен бузып җибәреп утыра монда. Быел безнең әлбәттә берничә төбәктән катнашучы булды һәм быел без 3 номинация үткәрдек. 3 тематик номинация фән, тарих һәм мәдәният һәм һәр бер номинациядә 2 подноминация булды. Бу татар фәне, татар мәдәнияте дигән күз Әлбәттә, һәр бер номинация без биргән идек мәкаләләр исемлеге, ягъни нинди мәкаләләрне үзгәртергә мөмкин, я нинди исемле мәкаләләрне булдырырга мөмкин. Шуңа күрә безнең 2 подноминация булды. Иң шәп автор, ягъни яңа мәкалә язучы һәм иң шәп мөхәррир, ягъни булган мәкаләләргә инде төзәтмәләр кертүче кеше. Ягъни 6 кеше инде җиңүче булды. Хәзер аның без минемчә якын арада шул исемнәрне игълан итәчәкбез. Катнашучы барлык безнең 20дән артык мәкалә язылды. Мен игътибар итәсем килә сыйфатлы мәкалә. Һәм 20 хаталанмасам 200 меңнән артык байт мәгълүмат кертелде. Ягъни ул инде төзәтмәләргә килгәндә. Барлыгы безнең Рәсәй, Татарстаннан гына түгел, безнең Рәсәйнең чит төбәкләреннән, Башкортстаннан катнашучылар булды, чит илләрдән, Төркиядән безнең катнашучылар булды. Шуңа күрә теге чынлап бер дә каушамыйча бу чара, бу әлеге быелгы бәйгебез халыкара дәрәҗәдә узды дип әйтергә әйтә алабыз. Хәзер миңа калса безнең җиңүчеләрне атап үтүдә. Вакыт. Бөтенесе онлайн рәвештә, ягъни үзегез дә татар Википедиясы битенә керсәгез, гомумән Яндекска, я Гуглга проект татар 4.0 2020 кертсәгез, татар 4.0 2020. Татар 4. Татар 4.0 2020 кертсәгез, татар Википедиясы шундый бит сезгә ачылачак. Менә үзем менә әлеге икенче оештыручы белән хәзер генә теге бөтенесе өчен актуаль, ягъни сез иң беренче белүчеләрнең берсе булырсыз, ягъни сездән алданрак теге безнең жюри әгъзалары гына шуның турында белде. Димәк, беренче урын мәдәният номинациясендә иң шәп мөхәррир итеп безнең Фәрхәт исемле кулланучы билгеле булды. Ул Фәрхәт Бәхтияр Мәскәүдән, Казанда туган, Мәскәүдә яши. Һәм менә монда бер сорау, ничек ул кеше белән элемтәгә чыгасыз? Ул әллә үзе сезнең белән элемтәгә чыгарга тиешме? Бу кеше белән без әлбәттә, Википедия ул шундый теге бәйсез һәм демократик мәйданчык булгач, без шул кеше белән башта Википедия кысаларында элемтәгә чыгып, чөнки бездә аның электрон адресы да юк, телефон номеры да юк. Википедия социаль челтәр шикелле шунда аралашып аласың. Әлбәттә, Википедия кысаларында шулай рәхәтләнеп аралашырга мөмкин инде. Аны тик социаль челтәр итеп тә кулланырга мөмкин, турысын әйткәндә. Тик теләсә нинди язмалар гына да чыгарга мөмкин түгел. Һәм инде әлбәттә шул аның бәхәс, һәрбер кешенең бәхәс бите бар. Шундый теге типа ВКонтактедәге стена шикелле. Һәм шул бәхәс битендә без аңа хәбәр калдырабыз, ул безгә җавап бирә, һәм инде теге мәсәлән электрон адресын калдырабыз, һәм без аннан хәбәрләшеп инде аңа бүләкләрне тапшыру, акчалата премиясын күчерү буенча бүтән яңалыкларны һәм инде хәбәрләрне тапшырачакбыз. Димәк, иң шәп автор мәдәният номинациясендә безнең Илнур әфәнде, мен әйтәсем килә, ул безнең татар Википедиясында иң актив кулланучыларның берсе. Монда артык нидер турында мәгълүмат юк. Бернинди мәгълүмат. Илнур исеме генә. Икенчесе ул безнең хәзер монда кыска гына бер төзәтмә. Икенче номинация безнең фән, һәм монда җиңүче ZLGL исемле катнашучы. Аның нинди темага мәкалә язганын белеп буламы? Ул язды Казан Идел буе федераль университетына мәкаләләр, төзәтмәләр кертте, чөнки монда иң шәп мөхәррир Русия фәннәр академиясының Казан фән үзәгенә Рутини һәм Хөсәен Гыйзатуллин турындагы мәкаләләргә төзәтмәләр кертте. Һәм иң шәп автор подноминациясендә җиңүче Алсу Зарифова, ягъни ул 10 мәкалә язды. 155-нче гимназия Казан, Милли университет турында, Хәлбуки лекторий, гыйлем проекты, ягъни таныш исемнәр безгә. Татар теленең аңлатмалы сүзлеге, татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты һәм менә барлык 10 мәкалә. Котлыйбыз Алсу Зарифова, шәйх моның турында
Бұрынғы заманда Қазан авиация институтын бітірген деп біздің турында жазған. Меніңше ол Қазаннан, әмма соңырақ Алсуны құтлайбыз. Алсуны ғына түгел башқаларында. Һәм соңғы номинация ул тарих номинациясы, монда безнең катнашучы Әмир. Әмир ул шулай татар Википедиясына иң актив безнең кулланучыларның берсе, ул Чаллыдан, менә монда күренә. Һәм ул иң шәп мөхәррир, чөнки менә Ишбуби мәдрәсәсе мәкаләсенә иң күп төзәтмәләр керткән кеше булды ул. Һәм иң шәп автор под номинациясында безнең җиңүче соңгы безнең шундый бүлекләнә торган кеше ул Айсылу Шайдулина. Ул язды безнең Белджамен, Чимгитура, Золотаров археологик шәһәрчеге һәм Аргын исемле мәкаләләрне. Һәм Айсылу ул мин белгәнчә Татарстаннан, ул әле хат алмасам хәтта мәктәп укучысы. Шуңа күрә монда безнең төрле төбәкләр, төрле яшь категориялары. Шуңа күрә афәрин барлык җиңүчеләрне котлыйбыз. Сезне белән без якын арада һичшиксез хәбәргә чыгачакбыз. Әйе, безнең татар фәнен үстерүче кешеләргә әлбәттә зур рәхмәт. Һәм тагын соңгы сорау, аларга җиңүчеләргә нинди бүләк? Һәр бер җиңүчегә безнең бирелә 5000 сумлык акчалата премия. Һәм инде мин татарча сөйләшәм акциясе бренды белән булган әлбәттә матур бүләкләр. Шәп искиткеч. Яңадан тагы бер кат котлыйбыз һәм безнең Чаллыда 2нче татар гимназиясында оешкан төркем безнең өчен карантин вакытында карантин клипы төшерде һәм бу җырны сез аларның шәһәрдәшләре Саксык версиясында ишеткәнегездә булгансыздыр. Әлеге җырның исеме Таң алды. Карыйбыз.
Дуслар, искиткеч шатлыклы вакыйга, без Надир абыйның видеосын таптык. Менә без читтәге милләттәшләребез белән элемтәгә чыгып алган идек бит. Хәзер Калифорниядан Надир абыйның да сезгә әйтер сүзләре бар, безнең барыбызга әйтер сүзләре бар. Карыйбыз. Исәнмесез, бөек татарлар. Минем исемем Надир Бахауев. Мин хәзер Америка Кушма Штатларында яшим һәм мин конструктор, ракеталарны төзи торган конструктор. Минемчә, татар телен һәрберебез яхшы белергә тиеш. Күбрәк телләр белсәң, синең башың яхшырак эшли. Һәм әлбәттә, татар теленнән башка инженер булыгыз, фәнни кешеләр булыгыз, белемдә бик зур көч бар. Беркемне дә кыерсытмагыз, беркемгә дә үзегезне кыерсытырга иреклек бирмәгез. Начар кешеләргәме, дәүләткәме, теләк итсә кемгә. Ирекле булыгыз. Дуслар белән элемтәдә булыгыз, гаилә белән элемтәдә булыгыз. Яхшы һәм начар нәрсәләр белән бүлешегез. Бер-берегезнең проблемаларын һәм бәхетләрен белегез. Менә шулай. Минем әтием дә инженер. Ул мине балачактан ракеталарны төзәргә өйрәткән, кечкенә мондай. Һәм төрле конструктор кебек, юный химик кебек наборларны сатып алып, мине кызык нәрсәләргә өйрәткән. Шуңа күрә андый нәрсәләрне династияләр итеп татарларга ясарга кирәк дип уйлыйм. Инженер династияләре, фәнни династияләре, я бәлки музыкант, я композитор династияләре булдырырга. Минемчә хәзер татарлар Ренессанс вакыттагы итальяннар кебек. Шуңа күрә көчле гаиләләрне ясап, үсегез, бергәләп үсегез, бер-берегезгә булышыгыз. Һәм исән булыгыз. Бүгенге Мин татарча сөйләшәм акциясына без күпчелек яшь артистлар, яңа артистларны чакырырга булсак та, киләсе төркем сезгә яхшы таныш. Алар берничә тапкыр Мин татарча сөйләшәм музыкаль бәйгесендә җиңү яуладылар. Һәм гомумән, әгәр дә Мин татарча сөйләшәм акциясе булмаган булса, Әдилә Әхмәтова белән Миләүшә Хайруллина кайчан бергә иҗат иткән булырлар иде әле. Димәк, безгә рәхмәт, аларга сүз Абадели төркеме. Исеңдәме кышкы салкын көннәр, бик тә эссе иде исеңдә, каным кызу йөри башлый иде, яратам бит сине дисеңдә. Anam kızı yeri başlay ide, yaradan bir sine disende. Min yarataydım sine, şuna her berirdim ide kayaşta. Her bir kıza şeyle bulaydı, her bir kışa buladı yaslı.
Минем истәле шушы вакыт Оныткансыңдыр син аларны Мәхәббәтең көчле иде синең Эретерлек салкын бозларны Мәхәббәтең көчле иде синең Эретерлек салкын бозларны Мин ярата идем сине Шуңа һәрбер иртәм иде кояшлар Һәрбер көзем шейле була иде Һәрбер кышым булады язлы Мин ярата идем сине Шуңа һәрбер иртәм иде кояшлар Һәрбер көзем шейле була иде Һәрбер кышым буладыр язлы Һәрбер кышым буладыр язлы Һәрбер көзем булады язлы Һәрбер кышым булады язлы Исәнмесез, кадерле дуслар, без Абадели төркеме. Әлеге җыр «Мин ярата идем сине» дип атала. Милүша Хәйруллинекие, Алсу Саляхова сүзләре. Хәзер ярату җыры яңгырайчак. Баскысым әппә, син басмасаң мин басам. Баскысым әппә, син басмасаң мин басам. Синең басканы эзләреңә мин дә китереп басам. Синең басканы эзләреңә мин дә китереп басам. Ушыңа сыярлы безнең җир, ул шундый кечкенә әйләнә туктаусыз һәм кояш нур сибәстенә синдә бар. Бу җирдә миндә бар, һәм менә шушында җирдәге бар юллар бер матур тарихка кушыла. Тарихка кушыла. Мин сине сайлаган иртәләр, көннәрне яп-якты итәләр, һәм җилләр без йөргән тарафта карашлар җылысын тарата. Мин сине сайлаган иртәләр, көннәрне яп-якты итәләр, һәм җилләр без йөргән тарафта карашлар җылысын тарата. Дөньяга сыймаслык ярату, ул шундый күләмдә елмайта туктаусыз. Уяндыңмы, сәлам дигәндә синдә бер, бу җирдә миндә бер, һәм менә шушында җирдәге бар
кошлар. Мин сине сойлаған иртәләр, көннәрдә яп-як дөйдәләр. Һәм җилләр без йөргән тарафта, карашта җылысын тарата. Мин сине сойлаған иртәләр, көннәрдә яп-як дөйдәләр. Һәм җилләр без йөргән тарафта, карашта җылысын тарата. Мин сине сойлаған иртәләр, көннәрдә яп-як дөйдәләр. Һәм җилләр без йөргән тарафта, карашта җылысын тарата. Мин сине сойлаған иртәләр, көннәрдә яп-як дөйдәләр. Һәм җилләр без йөргән тарафта, карашта җылысын тарата. Рәхмәт бик зур. Бу җырларны сез бөтен музыкаль платформада тыңлай аласыз. Хәзер Казанга килде яз. Иртәнге туган шәһәремне тынгысыз якты төннәремне сиңа бүләк итәм. Зәңгәр күлләрнең югаларын, борынгы ак манараларын сакла йөрәгемдә. Бәлкем бу мәңгегә, бәлкем бу атнага татлы көннәр. Йөрәгемдә кошлар, күңелемне кочаклай. Фәрештәләр ашкыннамын алга, без чыктык урамга. Казанга килде яз, безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз. Язның һәрбер көнен багышлаймын сиңа. Тормыш гаҗәпләндерә, яндыра һәм әйләндерә бердә. Тынгы бирми күңелемдә дәртле музыка. Бу бәлкем булырдыр озакка, чөнки вакыт җитми. Бәлкем бу мәңгегә, бәлкем бу атнага татлы көннәр. Йөрәгемдә кошлар, күңелемне кочаклай. Фәрештәләр ашкыннамын алга, без чыктык урамга. Казанга килде яз, безне шаштырырга. Казанга килде
бик зур. Менә без барыбыз да татарча сөйләшәбез бит инде, әйме? Әмма дөрес сөйләшәбез микән без соң? Һәм дөрес сөйләшәбез микән соң без? Үзем дә хаталана башладым инде. Безгә бу сорауга җавап бирер өчен хәзер сүзне Ялкын журналына бирәбез. Алар безнең өчен бер видеоролик әзерләделәр. Карыйбыз. Сәлам дустым. Бүген татарча сөйләшүче яшьләрнең саны артканнан арта бара, һәм бу бик шәп күренеш. Ләкин никадәр генә пафослы яңгырамасын, беребез дә хатадан хали түгел. Шуңа күрә без сезгә бүген татар кешесенең сөйләмендә иң еш очрый торган 5 хата һәм аларның дөрес вариантларын тәкъдим итәргә булдык. Рәхим итеп карагыз. Топ 5 хата һәм аларның дөрес вариантлары. Сез әзерме? Киттек. Иманым Камил, хәзер тәкъдим ителәчәк хата синең сөйләмеңдә дә бар. Яле, я посмотрела интересный фильм җөмләсен татарчага ничек тәрҗемә итәрсең? Әгәр дә җавабың мин кызык фильм карадым булса, хаталы сөйләшәсең булып чыга. Чөнки интересный сүзе татарчага кызыклы дип тәрҗемә ителә, ә кызык сүзе ул смешно дигәнне аңлата. Кайда һәм кая сүзләренең кулланылышын мәктәп программасын узган һәркем белә. Ләкин ни кызганыч, без аларны сөйләмдә бутыйбыз. Әгәр дә дусларың арасында син кайда барасың дип сөйләшүче булса, оялмыйча төзәтә аласың. Кайда ул где, кая ул куда, син кая барасың һәм кайда яшисең дип сөйләшү дөрес булачак. Дуслар, 10 мең акча уйнатабыз. Бәхетеңне сынау өчен менә дигән мөмкинчелек. Берни дә колагыңны ярып кермәдеме? Мөмкинчелек. Татар эстрадасы йолдызлары, журналистлар, блогерлар, теле һәм радио алып баручылар, аларның сөйләмендәге иң еш очрый торган хата мөмкинчелек. Татар телендә мөмкинчелек дигән сүз юк. Мөмкинлек, искәрмәләр була алмый. Исеңдә калдыр. Дуслар, күз алдыгызга китерегез. Университет, 5-нче курс, Айгөл, ягъни мин коридордан барам. Профессорның Айгөл, дипломыгыз әзерме дигән сүзләрен ишеткәч, борылып, профессор, мин диплом өстендә эшлим диюдән артыгын әйтә алмадым. Ләкин профессорның җавап итеп әйткән сүзләре гомерлеккә йөрәгемә уелып язылды. Нәрсә, Айгөл, диплом өстенә утырып эшлисезме диде ул. Дуслар, исегездә калдырыгыз. Әгәр дә диплом я булмаса проектның өстенә утырып эшләмәсәгез, бу сүзләрне куллану урынлы булмас. Работаю над дипломом, работаю над проектом дигән сүзләр татарча алай яңгырамый. Дипломны әзерлим, язам, проектны әзерлим дип сөйләшү дөресрәк булыр. Ә хәзер бонус. Киләсе хатага мин моннан 1 ел элек игътибар иттем һәм Instagramга сторис итеп язып элдем. Моны күргән актерлар һәм режиссерлар сезон башланыр алдыннан әлеге язманың скриншотын үзләренә пост итеп урнаштыралар. Мин театр карадым. Дуслар, театр ул бина, ә спектакль ул тамаша. Шуңа күрә театрга бардым, спектакль карадым дип сөйләшү дөрес булачак. Кыскасы, әйдәгез татарча дөрес сөйләшик. Сез аны көттегез, сез аны сорадыгыз, инде комментарийларда ничә тапкыр язганнардыр. Хәзер Türk Vision'да сикерүче, үзгәреш җилендә аклы каралы костюмнар киюче, Калеп музыкаль лабораториясында хискә бирелүче артист беренче тапкыр Мин татарча сөйләшәм акциясында чыгыш ясарга әзерләнә. Каршы алыгыз, Айдар Сөләйманов. Oy eli bit yaraktaydık biz Jitme şakrım jilden kildik biz Akalı faknan tabılgan şağı Akal faknan tabılgan şağı Tuğanlardan sağınıgan şağı Akal faknan tabılgan şağı
70 şakrım yakın jir tügen bir güreşer eşin kildik biz Aqalfaqның табылған шағы Aqalfaqның табылған шағы Туғандардың сағынған шағы Алтын тәнге бик зур мал түгел Bir күрешер үшін келдік біз Aqalfaqның табылған шағы Aqalfaqның табылған шағы Туғандардың сағынған шағы Aqalfaqның табылған шағы Aqalfaqның табылған шағы Туғандардың сағынған шағы Aqalfaqның табылған шағы Туғандардың сағынған шағы Ой әлі бик ерақта едік біз 70 шақырым жерден келдік біз Xeyirli kеш, инста dünya, татарлар, татар яшьләре, милләттәшләр. Бүген мин татарча сөйләшәм. Татарча сөйләшегез, татарча уйлагыз, татарча җырлагыз. Татар халык җыры Илче бага. Әлбәттә, кем сүзләрен белсә, бергә җырлый. Атлары җиттең нишанасы, чыгып киттем шарасыз. Күрер күзгә зурда түгел, җибәрлеккә чамасыз. Alma bürlü, alma şeşe götürülü. Başkalarına düzde salgı, sine görgenden birli. Ay gililev, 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 ay gililev, gililev, lev. Ay gililev, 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 ay gililev, gililev, lev. Ay gililev, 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 ay gililev, gililev, lev. Alma bakşasında uzun, gül bakşasında kızım. Yazıp düğeli sileşip de beterle düğeli süzüm.
kililevlev. Oy kililev kililev kililev. Oy kililev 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 kililevlev. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде икенче җыр Луиза Янсуар сүзләренә язылган Миләүшә Хәйруллина көе «Югалма». Син юкта кояшка ышанам җилләргә, юлларга. Бар юллар офыкка тоташа, көтәрмен зарыгып югалма. Көтәрмен зарыгып югалма. Син юкта, син юкта, ышанам җилләргә, юлларга. Югалма, югалма, артыгын теләмим, син булсаң җиһанда, шул җитә кирәкми, янымда булуың кирәкми, кирәкми, бул бары каядыр, артыгын теләмим, бул бары каядыр бу җирдә, шул җитә. Йөрәгем җаныңа тоташа, ярама диңгез төс сипкәндә. Сизерсең, канатым кузгатып, мин кагам сакына җилкәңә. Мин кагам сакына җилкәңә. Сизерсең, сизерсең, мин кагам сакына җилкәңә. Югалма, югалма, артыгын теләмим, син булсаң җиһанда, шул җитә кирәкми, янымда булуың кирәкми, кирәкми, бул бары каядыр, артыгын теләмим, бул бары каядыр бу җирдә, шул җитә, шул җитә. Югалма, югалма, артыгын теләмим, син булсаң җиһанда, шул җитә. Янымда булуың кирәкми, кирәкми, бул бары каядыр, артыгын теләмим, бул бары каядыр бу җирдә, шул җитә. Син юкта кояшка ышанам җилләргә, юлларга. Бар юллар офыкка тоташа, көтәрмен зарыгып югалма. Көтәрмен зарыгып югалма. Син юкта, син юкта, ышанам җилләргә, юлларга. Югалма, югалма. Миләүшә Хәйруллина.
Луиза Янсы бар. Бик зур рәхмәт сезгә. Онлайн концерт уздыруның бик котлаулы булса да, аның бик уңай ягы да бар. Менә мисал өчен, чит төбәктә, чит илдәге берәр кешене чакырасы килә ди, җырчыны чакырасы килә ди. Шундый җайлы язасың аңа, хәбәргә чыгасың, һәм менә ул сиңа видео әзерләп җибәрә. Хәзер сезнең каршыгызда безнең дустыбыз Нугай җырчысы Ислам Сатыров видео яздырып җибәрде. Сезгә бүләк, карыйбыз. Тымалайды, тығырады қамбағым, тығырады елдің үрген яғына. Шөлдің қамбақ шақырусыз қонағым, ізлеп жүріп зарланама тағынан. Шөлдің қамбақ шақырусыз қонағым, ізлеп жүріп зарланама тағынан. Шөлдің үсті тепе-тегіс тақтадай, ал сияқта бір күнлер көкпен жер. Тығырады, тығырады тоқтамай, қамбағыма салар екен кім иер. Тығырады, тығырады тоқтамай, қамбағыма салар екен кім иер. Тығырады қамбақ бүгін қаңыма, шөлікте де ябысқандай бір зат жоқ. Күші енді юықлайды соңына. Тығырады, тығырады бір зат жоқ. Күші енді юықлайды соңына. Тығырады, тығырады бір зат жоқ. Кайчандыр мин татарча сөйләшәм сәхнәсен матурлап, ямьләп торган җырчылар үзләре продюсерга әйләнәләр. Һәм хәзер сезнең каршыгызда Гөлназ Батталова җитәкчелегендәге яңа төркем Юки каршы алыгыз. Юки төркеме. Кызлар, нишек? Кей-попны татарча җырлыйбызмы? Җиңел. Киттек. Синең ардан нигә йөрисең? Бәләм ятамый мәхәббәт сизән. Син миннән башка берни күрмисең. Юк, ашыкма.
бешінші тапқы қабытлы мені қалдыр шақтарыққа кіне білітіп телефоны қойды сен мені алысың ба не ендашмейсің юк сені ішімдеп депмей бұйрек ал қоларыңны тимен ғашық қарашыңны қашырып болмас мені күтен артымнан ерейсің ренжітіп жүрегімді күтен қарыма ей мені қарыма бұдан қарыма екен ялышасың менікі сенікі болмас махаббат отында ажарсың маған алданма махаббат отында ярабы ағай юғалма düşlerine керемді сенен бақытlı болар едім бәлки үйренерін сусынла яныма ләкин миңа бұдан қағылма Рахмет Бекзур. Біздің бүгін жырыбызның премьерасы. Мажор деп атала біздің жырыбыз. Қызлар, кеттік ме? Айтайбыз. Сен менің артан ерейсің бөлек етесің айфон мотор әкият сөйлейсің һәм жоғаласың потом шаптың мақсат мен мақсат шартпен менің бақсам зор махаббат деп мен ойладым ертеңдік зор өзіңнің әлі күні жасап шалтыратам сен аяңдайды Ялтырап тұрған Мерседесің сен бүгін қасыма отыртырсың ілерсің құлаққаның алқау күткенімі инстаграмға сен күлмәсің мені алтынарға бекеле шығасың күйеуге мажорым кім білгенсің мындай қатынарға бек ауыр боласың сүйерге мажорны бекеле шығасың күйеуге мажорым бек ауыр боласың сүйерге мажорны рестораннар айыртасың мен йылдыз болып оқим үйренерімнің өтпәсін мен бақытымнан шартлıyım ертең сынап һәм сайлап сен йылдызларшама һәм мен хаман сені ойладым сен атағым не керек тек ярылған жүрек шалтыратам сен қоятайдың ялтырап тұрған Мерседесің сен бүгін қасыма отыртырсың ілерсің құлаққаның алқау күткенімі инстаграмға сен күлмәсің мені алтынарға бекеле шығасың күйеуге мажорым кім білгенсің мындай қатынарға бек ауыр боласың мен артымнан сені ізлеріңе басам ең бақытлы болар едім сен ғашықсың хаман бақып тұрам сен янымда болсам қабатта бармын сені тағы не қылсам құтырта келешек бізде той болашақ бөлектер толы шешек мен сені бекітем сен әкім күлген бір кеші керек түгіл бұттен сен күлмәсің мені алтынарға бекеле шығасың күйеуге мажорым кім білгенсің мындай қатынарға бек ауыр боласың сүйерге мажорны бекеле шығасың күйеуге мажорым
Рәхмәт, Бикзур, рәхмәт. Рәхмәт. Миңа калса бу исем инде бер тапкыр булса да безнең эфирда яңгырарга тиеш иде. Нурбек Батулла сүзләренчә, кайда юнәлтәсең игътибарыңны, шунда юнәлә синең куәтең, яки игътибар ул энергия, энергия ул игътибар. Ниләр генә әйтмәде инде Нурбек, әмма безгә аның менә хәзерге мизгелдә шул сүзләре мөһим. Инде ничә сәгать буе экранга карап утырганнан соң, мин камерага барыбыз да ялыктык, арыдык һәм безгә бераз ял итеп алырга кирәк. Һәм хәзер Нурбек сезнең эчке энергиягызны зарядка куеп алачак. Һәм бөтен игътибар Нурбеккә, ни өчен? Чөнки Нурбек ул энергия. Карыйбыз. Мин татарча сөйләшәм акциясын караучыларны сәламлим. Мин татарча сөйләшәм акциясында катнашучыларны сәламлим. Барыгызга да сәлам. Һәм сезнең белән бер тын күнегү белән уртаклашмакчы булам. Тын ул борынгы төрки сүз, үз эченә ул сулыш мәгънәсен генә түгел, ниндидер бер рухи көч, энергия мәгънәсендә кертә. Мәсәлән, борынгы Һинд һәм бүгенге көнгә хәтле килгән Һинд мәдәниятендә прана дигән төшенчә бар. Ул сулыш күнегүләре аша үзеңнең энергияң белән идарә итүгә өйрәнү. Кытайда цигун бар. Тын сулыш аша үзеңнең энергияң белән идарә итәргә өйрәнү. Шулай ук тагы тын сүзенең борынгы төрки сүз икәненә бер исбат бар. Мәсәлән, менә безнең борынгы шаман бабаларыбыз тынны аерым бер субстанция итеп күз алдына китергәннәр. Булган жан, тән, рухлар, әрвахлар һәм тын. Бүгенге көндә дә кайвакыт ишеткәнегез бардыр, тыным бетте дип әйтәләр. Ул сулышым гына бетте дигән сүз түгел, көчем, энергиям бетте дигән сүзне аңлата. Һәм тагы әйтергә кирәк, керәшен татарлары ару тын диләр. Ару тын ул русча әйтсәк святой дух була. Ару святой, тын дух. Димәк, тын ул ниндидер рухи төшенчәдә. Шуңа күрә сезгә бер гади, ләкин бик эффектив күнегү күрсәтәм. Сулышыбыз артыннан күзәтергә кирәк. Һәм сулышыбызны санарга кирәк. Әйдәгез бергә эшләп карыйбыз. 4-кә хәтле санаганчы сулыш алам, 8-гә хәтле санаганчы сулышымны чыгарырга тырышам. Авыр булса, 6-га хәтле санагыз сулышыгызны чыгарганда. Димәк, башлыйбыз. Тын алам, 1, 2, 3, 4. Сулышымны чыгарам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сулыш алам, 1. Сулышымны чыгарам. Моны берничә тапкыр эшләргә була. Шуннан соң сез күзәтерсез, күңелегез тынычлана, эшегездә ниндидер энергия йөреше башлана. Тагы шулай ук бу күнегүгә өсти алабыз без кулларны һәм гәүдәне. Бу бик файдалы була. Әйдәгез эшләп карыйк. Шулай ук 4-кә хәтле саныйм, 8-гә хәтле санаганда сулышымны чыгарам. Димәк, сулыш алам. 1, 4. Сулышымны чыгарам һәм менә мондый хәрәкәт ясыйм. Бөкремне чыгарам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сулыш алам. 1, 2, 3, 4. Аркам турая. Сулышымны чыгарганда күкрәгемне чыгарам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сулыш алганда аркам турая. 1, 4. Сулышымны чыгарам. 1, 4, 5, 6, 7, 8. Сулыш алам. 1, 3, 4. Сулышымны чыгарам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Әйдәгез тагы бер кат бергә эшлибез. Сулыш алам. 1, 2, 3, 4. Сулышымны чыгарам. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sulaş alan 1, 2, 3, 4. Sulaşımını çıkaran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sulaş alan 1, 2, 3, 4. Hem şulay ettirip siz devam ete alasız. Şuшы күнігіні işlegəş, көңілігізде тынышлық, hem nindidir күш, энергия сезерсіз. Birinci günlük işlegəş sizmesəgiz, ikinci günlük işlegəş sizersiz. İkinci günlük işlegəş sizmesəgiz bir 10 gün işlegəndən son sizəşəksiz. Çünkü tın var, enerjiya var. Kimge bulay jengil tuyulsa, anı ağırrak, bu soğuşçı pozasında oturup işlerge bula. Lakin bunda soq buluruz, çünkü kayber kişiге bu poza bik ağır verilir. Şuna tizleringizni, but buğunlarınızı soqlap, әкіртінгіне отырыңыз. Hem şuшы pozada sulaşığızını sonağız. 4-ге xətli sulaş alam, 6-ға, яки 8-ге xətli sonağanşı sulaşımını шығарам. İxtibarınız üçün rəhmət. Bu günügünü işləsəgiz, mena şundan da zor bülək bula almay. Rəhmət. Min tatarşa сөйләшәм. Нурбекне корадык, энергия тупладык. Минем үзүмө рахат болуп кетти шундай. Хәзер ниһаят сиз инде бик тырыштыгыз, бик яздыгыз. Тәбриз сезне силкеткәләп алганнан соң ниһаят фантазиягызны эшкә җиктегез, ул ярлы түгел икән. Аны силкетеп кенә җибәргә кирәк икән. Хәзер без конкурска нәтиҗәләр ясыйбыз. Һәм безгә менә тупладылар иң кызыклы комментарийларны. Әйе. Нурбек Шпировскийдан сон кешкә үз аңыма килеп менә укыйм. Бар шундый исемнәр, әйдә гүзәл, мин сиңа шул исемнәрне укыйм. Ә син сайлыйсың. Мин ахыр сүз миннән булачак инде мондаймы? Әйе, татарлар алар прогрессив хатын кызда сүзне әйтә ала. Ташбаш, бу төркем исеме инде. Дизи әйткән. Шамил Бикташ, безнең дус бик күп итеп язган, һава, атом, көз, һәм башкалар бөтенесен укып китмим, алар менә дистәләгән. Йөрәк. Лейсән Абдрахманова, Җәүһәр исеме тәкъдим итә төркем өчен. Рәсим төркем исемнәре әлбәттә. Кадерле Мизгел Алама, Изия Назипова тәкъдим итә Бистә сүзен. Тимур Харасов Monkey. Һәм җәяшендә язган Monkey, маймыл. Monkey һәм маймыл. Тимур, син үз спортсына алачаксың инде моң сүзен керткән өчен һәм аны маймыл белән чагыштырган өчен. Лейсән Әхмәтгәрәй язган Шакмак, Ильяс Фархуллин без һәм Жан. Мидзуки Япониядән кайнар сәлам җибәрә. Казанны сагындым. Аны нигә керткәннәр микән? Төркем исеме язмаган. Казанны сагындым. Ига biz киләбез. Галимҗан Галимовтан. Ландыш Нуриева МТС синәне укып киттем инде. Ильяс Фархуллин ББ без булдырабыз. Һәм Мөгҗиза һәм Таткан. Таткан. Кайсысы сиңа күбрәк ошый? Әйдә, вакыт бик аз. Миңа нишләптер Шакмак бик ошый. Белмим, ушундый Яхшы. Шәп яңгырый. Аңладыгыз инде ничек нигезле итеп сайлана, бөтенесе анализлап. Һәр яктан, димәк, Лейсән Әхмәтгәрәй син җиңүче Толстовка синеке. Толстовканы кайдан алып була? Шуны әйтеп. Соңыннан әйтермен. Ярар. Ел сүзе. Рима Гомәрова үз изоляция. Ханбикә Матыйгулина үз изоляция. Сәйдәш Мифтахов Тож вирус. Надия Кадимова инде сүзе. Дизи күзләрен ача теге хатын. Таңсылу Халикова. Без бердән без бергә. Монсы бигрәк. Монда бик котлаулы изоляцияга, коронавируска бәйләнәсе килми. Әйдә инде сүзе булсын. Яхшы, Надия Кадимова, сез җиңәсез. Ничек җиңгән? Толстовка. Димәк, лайклар буенча безнең җиңүче, аны син сайлап тормыйсың анда. Лайклар саны буенча кызганыч. Таңсылу Халикова, Изия Назипова, Камиля Гаянова үз толстовкаларын сез форум татар дип җыегыз. Инстаграмда һәм директка языгыз исем фамилиягызны. Мин җиңүче һәм адресыгызны җибәрсәгез, сез почта аша
толстовка алачаксыз. Минеке кебек түгел, менә Гүзәлнеке кебек. Әйе. Хәзер сез инде күпме сорадыгыз, күпме көттегез. Ниһаят, ул сезнең каршыда. Каршы алыгыз, Ришат Тухватуллин. Selam dostlar. Bütün dünya Tatar milletdaşlarımızga qaynar salam yetkazimiz kelar. Eng yaxshi, eng izgi tilaklarimizni sizga tilaymiz. Yaratgan jorimiz sendan Jeyge kishda Beylendiler şeşler şeşke Tungi kökte yanıgan yıldızlarda Kirgen idi şahut iske nazlı jiller Sevip iste bexettiler Yüreklerine jilikenidir eydi Tikbiritiler parlı yürek İsimdeme isimlerini yazıp koyduk kıyafata Şef bulmaz gibi girisiler başka İsimdeme isimlerini yazıp koyduk kıyafata Şef bulmaz gibi girisiler başka Sinden başka İsimdeme sandaşlar Sayradılar bizni işim İzdiripler mımılanıdılar alar Sınlar işin sıyık işin İsimdeme isimlerini yazıp koyduk kıyafata Şef bulmaz gibi gidesinler başka İsimdeme isimlerini yazıp koyduk kıyafata Şef bulmaz gibi gidesinler başka Sinden başka İsimdeme isimlerini yazıp koyduk kıyafata Şef bulmaz gibi gidesinler başka Sinden başka Hürmetli milletdaşlarım, barımızga da mana shu izolyatsiya vaqtida endi o'zimizning eng yaratgan jirlarimizni birga aytarga tirishirmiz. Biz sizni bek aniq sog'indik. Endi biz degan ul artistlar, ham endi mana shu shunday mumkinchilik sizning bilan tag'inda bir kontaktga kiruv, ham endi dunyo ko'lamida Alloh bersa, mana shu pandemiya bitgach da Alloh bersa sizning bilan konsertlarimizda ko'rishirga oshqinib ko'rishirga nasib bo'lsa edi. Ham endi ko'p so'lab turmayman, sizga yaratgan jirlarimni bilib aytasim kela. Shulay uq anim ijod etgan jirlarim birsi Mahabbatim foydasing sen. Yaqtinimdasin, tatlı düşümdesin, Gıyalga uğrilgen süyügülümdesin, Yıldızdan közledim, jirden de izledim, Jil yongırlar yuvan, tabalmayım izlerin, Mahabbatim Qaydasın sen, qaydasın sen, Mahabbatim Mahabbatim qaydasın sen
Ana yüreğim sen benim tellegim Gözlerimde yumsam seni görem güzelim Taptım da yuvalttım Bakıttım aşkışım Sensiz men almam Ömürüm bastışım Mehabetim Koydasın sen Koydasın sen Mehabetim Mehabetim Koydasın sen Ha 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 Mehabetim Koydasın sen Koydasın sen Mehabetim Mehabetim Koydasın sen Ha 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 Rahmat dostlar, haminde iktibarınızga tağında ир яңа жырыбызны тәкъдим итәбез килә. Бу җырны әле бер җирдә дә җырлаган юк. Тизрәк инде зур сәхнәләрдә җырлап карыйсы килә. Һәм инде сезнең фикерне дә беләсез килә. Алла бирсә инде үзегезнең фикерләрегезне шушы онлайн концерт астында язып калдырсагыз, без аны инде кирип укырбыз. Безнең өчен бу бик мөһим. Шулай ук иҗатташ дустым Башкортстан егете Эдуард Хөснетдинов иҗат иткән җыр Фәнәвиз Дәүләтбаев сүзләренә Яратканым бер генә. Yaratkanım bir gene Gâşık sena gülüme Janık kayım ömürge Bulsak ide biz birge Nazlı hisler künülle Kavuşuruz kürmene Senin kibik maturunu Yaratmasın kim gene Yaratkanım bir gene Allah bulsa sen gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi Yaratkanım bir gene Allah bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi Sen kıyaşım günümde Tuğan ayım tünümde Gâşıksın gülüme Yaratkanım sen gene Karap gönül suyuna Sen ayırga gülüme Yemistizsin günüme Yaratkanım sen gene
Мин татарча сөйләшәм акциясенең тагын бер аерылгысыз өлеше ул Татар Дозор квесты. Ел сайын урамда уздыра торган булсак, ул безгә Казанны яхшырак аңларга, тоерга ярдәм итә торган, мәктәп укучыларын, студентларны берләштерә торган чара булып килде, квест булып килде. Әмма быел ул беренче тапкыр онлайн форматта Google Maps'та узды 19 апрель көнне һәм быелгы Татар Дозорның оештырылу үзенчәлекләрен, нәтиҗәләрен билгеләр өчен һәм җиңүчеләрне атап үтәр өчен сүзне Зөһрә Вилдановага бирәбез. 19 апрель көнне Татар Дозор квест уены беренче тапкыр онлайн форматта үткәрелде. Башка елларны балалар Казан урамнарында төрле биремнәр үтәгән булсалар, быел исә Google карта буенча 73 урын белән бәйле сорауларга җавап бирделәр. Әлбәттә, авырлыклар килеп чыкты, чөнки балалар әле Google карта белән эшләргә өйрәнмәгән, ләкин балаларга да, укытучыларга да бик ошады һәм алга таба бу күнекмәләр аларга бик кирәк булыр дип уйлыйм. Шулай ук аларга үзләренә яңа урыннар табу мөмкинлеге бирелде. Һәм иң кызыклы урыннарның берсе ул Клячкин хастаханәсе. Чөнки Габдулла Тукай бу хастаханәдә үзенең соңгы көннәрен үткәргән. Чыннан да яхшы, сыйфатлы һәм әйбәт башкарылган карталар күп. Шуңа күрә безгә беренче урыннарны да билгеләү җиңел булмады. Без бәя биргәндә күбрәк иҗадилыкка, оригиналлеккә, мөстәкыйль башкарылган эшләргә игътибар иттек. Без әлбәттә урыннарны билгеләдек һәм сезгә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Хәзер урыннарны әйтеп китәм. 3нче урын 103нче мәктәпкә бирелә. 2нче урын 4нче татар гимназиясе һәм 145нче лицей. 1нче урын, бабам, 1нче урын 15нче татар гимназиясе. Котлыйбыз барыгызны да һәм тагын бер номинация әле калган. Ул да булса 85нче мәктәп иң оператив команда номинациясе. Барлыгы 21 мәктәп катнашкан иде. Барыгызга да бик зур рәхмәт һәм алга таба да безнең белән бергә булырсыз дип уйлыйм. Безнең менә кояш баеды, ифтар ашыйлар хәзер, дин милләттәшләребез, дин кардәшләребез дип әйтик инде һәм уразаларыгыз кабул булсын. Әлеге матур бәйрәм белән тагы бер котлап китәм сезнең барыгызны да. Бу урында безнең яңадан үзебезнең партнерларыбызны искә төшереп үтик. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, ВКонтакте социаль челтәре, Team TV каналы, Ялкын журналы, Yummy Music лейблы, Үрдәк ТВ проекты, Криптон Медиа үзәге, Фотозум студиясы, Аудио Казан студиясына акцияның төп оештыручысы Бөтен дөнья татар яшьләре форумыннан зур рәхмәтебезне белдерәбез. Без инде барыбыз да беләбез, халык зур ул, шагыйрь ул, әдип ул. Һәм менә шул халыкның еллар буена халыкның теленнән төшми торган, сөйләмендә үтәли йөри торган шигырьләре була. Һәм миңа калса Мөдәррис Әгъләмнең Китә алмыйм шигыре нәкъ шундыйлардан. Yüzəbiz. Dünya ap kübük. Biz yüzəbiz менә шашкан кебек. Безгә тәкъдир язган бүтән ләззәт бергә килеп баштан ашкан кебек. Мин китәргә тиеш, таңлашакмы. Бу кичә кабатланачакмы? Кабатланачакмы бу кичә? Китә алмыйм шуны белмичә. Тирбәләбез, бу җир безгә бишек. Юк ул көймә, без барабыз ишек. Кеше кулы кырган матурлыклар безнең белән бара, тирбәлешеп. Бездән соң да шулай барачакмы? Бу диварлар мәңге калачакмы? Меңләп сорау, меңләп уй кичә, китә алмыйм шуны белмичә. Бездән соңгы буын кемшә сөйләр, яңгырармы анда безнең кил. Кабатланачакмы шушы кичтә без ант эчкән татлы бу тәкъбирләр? Безнең дәвам шулай яначакмы? Арып талып уйга калачакмы? Китә алмам, дөнья юк дисә. Китә алмыйм, шуны белмичә.
илләр бәхетенә җиткән хәтле саклармы җир затлы хакыйкатьне ялган матурлыкка төрмичә? Китә шуны белмичә. Меңләп сорау, меңләп уй кичә, киләчәккә бара алмый кеше. Бара алмый, шуны белмичә. Миңа калса, мин татарча сөйләшәм акциясе ул буыннар арасында бәйләп торучы чылбырда буларак кабул ителә. Һәм минемчә бүген без сабыйларны күрмәсәк, аларның сүзләрен ишетмәсәк, әлеге чара тулы булмас иде. Димәк, бар игътибар сабыйларыбызга. Кулларында төрле шарлар, майдан тулы балалар, шау-шау килеп, көле-көле бәйрәмгә куаналар. Зәңгәр күктә уйнап оча аклы күкле күгәрчен, кояшлы матур көннәргә куанадыр күрәсең. Кулларында төрле шарлар, майдан тулы балалар, шау-шау килеп, көле-көле бәйрәмгә куаналар. Зәңгәр күктә уйнап оча күгәрчен, кояшлы матур көннәргә куанадыр күрәсең. Дуслар, безнең инде күп сәгатьлек марафоныбыз, трансляциябыз ахырына якынлаша һәм азакта безнең матур неоклассик музыка. Каршы алыгыз, Азат Гыймадиев. Барыгызга да сәлам. Минем исемем Азат. Һәм монда миңа кадәр инде моны бик күп тапкыр әйтеп киттеләр, һәм мин дә инде кабатлап китим. Әйдәгез, барыбыз да гел чиста, матур, саф итеп татарча сөйләшик, һәм әлегә авыр вакытларда бердәм булыйк. Ә мин исә сезгә хәзер үзем язган җырларымны башкарам. Беренче җырның исеме «Бул янымда». Синең карашыңнан һәр чак килер туа, сине күргәч күңел хисләр белән тула. Елмаюың гына синең күрү бик зур бәхет. Барсы да булачак җаным, тик сине ышан һәм көт. Барсын да ташлап синең белән очар идем. Ерак-еракка күкнең тәмен тояр идем. Әйелеп эшләр көтсә дә барыбер миңа, иң мөһиме син генә һәр чак бул янымда. Arasından sine gene күрәм, синең тавышыңны ерактан ишетәм. Килеп танышырга иде беренче хыялым,
хәзер синнән бары очрашу көтәм җаным. Мәхәббәт була ул һәркемнең йөрәгендә. Күрмиләр генә аны ул күңел түрендә. Һәрберебезнең була тагын бер яртысы. Аны кирәк бары эзлисе һәм табасы. Барсын да ташлап синең белән очар идем. Ерак-еракка күкнең тәмен тояр идем. Әйелеп эшләр көтсә дә барыбер миңа. Иң мөһиме син генә. Һәр чак бул янымда. Икенче җырның исеме «Син генә». Ул минем өр-яңа җырым. Рәхим итеп тыңлагыз. Мин ышанам кешеләрнең бер-берсенә бәйле булганына. Галәмнәрнең җисемнәре мәхәббәтләр белән тулганына. Тоям сине йөрәгемдә, сизәм һәр көн күңелемдә. Синең белән булган чакта мин дөньяның иң соңгы күгендә. Синең өчен кояш балкый, синең өчен язын яфрак яра. Яхшы гамәл кабатлана, начарлыклар бара утта яна. Җәйге якты көннәребез, төшләремә минем керә. Синең кебекләр җирдә күп, ләкин миңа кирәк тик син генә. Син генә. Һәм дә инде бүгенгә соңгы җырым. Аның исеме «Җәйге болыннарны таң җылыткан чакта». Җәйге болыннарны таң җылыткан чакта. Бул
Алтын хәтерең тәме минем кышакта. Нурлар сипте якты көннәрнең кыяшы. Мине әсир итте ягымлы карашы. Син моң сөтенең карасында, шәфәк һәм таң арасында, айны ялгыш ташлап җиргә төшкән сабый сыман. Бел, бары синдә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк, һәр чак синең янәшәңдә булу минем теләк. Бергә булган чакта соңгы күктә күңел, янымда бул башка берни кирәк түгел. Әйтелмәгән мәхәббәттән йөрәк әрни, күңелемдә авыр тойгы һич җибәрми. Син моң сөтенең карасында, шәфәк һәм таң арасында, айны ялгыш ташлап җиргә төшкән сабый сыман. Бел, бары синдә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк, һәр чак синең янәшәңдә булу минем теләк. Син моң сөтенең карасында, шәфәк һәм таң арасында, айны ялгыш ташлап җиргә төшкән сабый сыман. Бел, бары синдә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк, һәр чак синең янәшәңдә булу минем теләк. Рәхмәт. Дуслар, шуның белән 2020 елгы Мин татарча сөйләшәм акциясы тәмам. Рәхмәт оештыручыларга, музыкантларга, бу чарага өлеш керткән һәрбер кешегә һәм әлбәттә инде иң зур, иң искиткеч зур рәхмәтләребез сезгә. Рәхмәт фикерләрегез өчен, җылы сүзләрегез өчен һәм бу вакыт аралыгында безнең белән булганыгыз өчен. Сез искиткеч һәм әйе, онытмыйбыз. Мин татарча сөйләшәм. Без татарча сөйләшәбез һәм без шуның белән матур.